Ояз Гыйләҗев. Урталыкта. Укый Алмаз Гәрәев. Режиссер Габдулла абый Юсуповның якты истәлегенә багышлыйм бу әсәремне. Автор. Миңа 40 яшь, начар чак бу. Бердән әле син яшь, дәртең, теләкләрең сүнмәгән, әмма аларның һәммәсен тормышка ашырырга син карт инде. Меша Селимович. Дәрвиш һәм үлем. Беренче бүлек. Дачамны мин такта токталардан кырмаштырып, 3-4 нәни бүлмәле итеп салсам да, горурланам. Урыны бик әйбәт. Идел ярында дип әйтерлек. Күршеләрем дә менә дигән, машинисткалар, хәреф җыючылар, корректорлар, гади халык. Борын шиеп, кырсак киереп йөрмиләр. Арада вак-төяк журналистлар да бар. Тоттык та җыйнаулашып без Каләм батырлары исемле тату гына, күркәм генә бакчачылар ширкәте төзеп җибәрдек. Казан халкы җир, бакчалар белән 60-нчы еллар башында мавыкты. Бүген редакциядә эшләмәсәм дә, җирне мин журналист чакта алган идем. Хәзер куанып бетә алмыйм. Күрше тирәмдә әрсез алабайлар юк. Бер кем миңа комачауламый. Үзем дә аларны борчымаска тырышам, тыныч кына, җай гына яшәп яткан көнебез. Рәхәт, шәп, җан ял итә. Тик менә соңгы көннәрдә минем борынга ниндидер ят ис керә. Күрше тирәдә берәр үзгәреш бармы, әллә үзгәрү үземдәме, аңлый алмыйм. Берәрсе белән туры килештек исә, элекке кебек баш кагып уза алмыйбыз. Ул туктала, мин тыйлам. Юк бар җирдән башлап китәбез дә, сүзне гел Баязит абый исеме белән ышлап куябыз. Ишеткәнсеңдер инде, син ишетми каласыңмы соң? Ни дип бит әле Сәгыйд? Картның эшләре мөшкел икән. Гарифуллин ширләгән бит, белештеңме? Август урталарында әйләнештән юл турылап, 2-3 чакрым җир үтеп, Гали Кадыров исемле бер кылганың туп-туры безгә таба килүен күрдем дә, шыпырт кына кашарга уйладым. Кычкыра явыз. Сәгыйд, кашма, кашма, барыбер күрдем. Өй ышыгына сызарга уйлаганны каян сизгән диген. Дигән булып мыгырдап, элегрәк күрмәгәнмен дигән булып, көтәргә туры килде үзен. Театр тәнкыйтьчесе дигән исем тагып йөрүче бу күсәкне җенем сөйми. Соңгы 3-4 елда сөйләшмибез генә түгел, сәлам алышканыбыз да юк. Очраганда ул бер якка караса, мин икенче якка күз төшерәм. Безнең дачага якын килү түгел, су кыйнырга да төрле ярга йөри. Балыкка да ул бара торган сулыкларга кирмәскә тырышам. Нәрсә кирәк икән бу киез күбәләккә? Нигә аның кара күләгәсен күрүгә җаным ишеп китте? Минем дәшми торуым бер хәл. Эзләп килмәгән, нигә ул дәшми? Сытык чыраемны тамаша итәргә килмәгәндер бит, никадәрле җир узып. Шәһәргә кайткан идем. Гарифуллин агайны кунакка чакырырга ният бар иде. Ширләгән, гидовка салганнар. Шул кадәр кызганыч, име? Ашудан ярыла яздым. Теленә тилшә чыккыры. Башкалар сөйләсеннәр дә инде. Кайсы белеберә, кайсы берни белмичә, әмма Галинең, Кадыровның Баязит абыйны кызганам диюенә кем ышанган? Уем йөгерек түгел. Ни әйтеп котылыйм икән бу кигәүеннән дип баш ватып торган арада, иң кирәкмәгән чагында сүзгә катышырга оста хатыным әллә каян гына килеп чыкмасынмы? Килеп тә чыкты, тутый кош кебек бер мәгънәсезгә тәтелдәргә дә тотынды. Шулаймыни? Салганнармыни? Үз аягы белән барып кер алдым икән. Гидовны бик куркыныч җир диләр бит. Анда илнең әллә кай почмакларыннан җыелган яшь врачлар яраларда туныйлар ди. Бәхеткәйләре юк икән Баязит абыйның. Сили, кылга кебек озын Гали Кадыровның каршысына чыгып сили бит, кәтүк. Аягында үкчәләре 2 якка шалшайган, яргаланган туфли, гөмбәш истартып куллары каралып, шатна биткән, бу сизрәп биткән ситсы күлмәген каян алып кигән диген тагын. Күз акайтып каравым булды, хатын шып туктады.
Менә бу сөрхәнтәйгә ничегрәк җавап бирергә? Тез буыннары шыртларлык, зиһене томаланырлык итеп берәгәйле әйтәсе иде дә. Юк бит, юк, кирәк чагында йодрык йомарланмый, акыллы сүзләр телгә килми. Соңыннан эш узып беткәч, юрган астында гына хикмәтле сүзләр искә төшә. Алай икән, алай, ширләгән икән, дип мыгырдаганда, туп-туры миңа текәлеп торган Кадыйровның ниләр уйлавын белү кыен түгел иде. Күземә хатыным кулындагы зур кәстрүл чалынды. Карлыган җыя имеш. Шубы шары белән тутырган, җитмәсә җимеш арасында кара төртке сыртлы сап сары йонлаш корт үрмәләп йөри. Фу, шиметеп алып җиргә салдым. Таптадым нәләт суккырына. Кадыйровның китү исәбендә дә юк. Суд тикшерүчесе сыман ғрур баскан да күзләрен кыскалый. Озын йомшак чәчләрен җил уйната, өс башы бер дә харап, дачага түгел, туйга җыенган диярсең. Озын сыйраклы ирләргә буй-буй шалбар килешә шул. Нишлисең? Бер дә 40 яшьтә димәссең бу җил куарны. Аягында ялтырап торган лаклы кара туфли, мондый нәзек җептән тукылган ашык сыргылт йон күлмәкне каян суккан диген. Югославиядән китерәләр ондыйларны. 2 ел сатып алырга хыялланып йөрим. Төшләремә кереп бетте. Ишратканым юк. Кадыйров тапкан менә. Ашамаса ашамый инде, ичмәсә ичми. Буларын күбрәк кеше өстендә үткәрә. Мәгәр киемгә жәлләми. Өе шып-шыр диләр аның. Утырырга урындыгы, ашыйм-ичим дисәң өстәле дә юк имеш. Бар акчасын киенергә тота. Хатын-кызның телен йылан угы белән бер диләр. Растыр бу сүз. Хәләлем тагын телен тыя алмады. Тагын тәтелдәргә тотынды шыпшык. Барып кайтырга кирәк, бик кирәк анысы. Бүгеннәрдә вакыты юк шул Сәгитнең. Юк кынамы сиңа? Табар хәл юк вакытны. Карлыган да бик кыйла. Әллә жәлләгән күк була, әллә инде соңгы көннәрдәге гадәте буенча мине тешләп карарга уйлый. Аңламассың бу хатын-кызны. Кадыйров һаман бер балык башын чәйнәп торды да китеп барды. Хәлләр шәптән түгел диләр картның. Уф, башы авырта башлаган иде. Хәзер арт чумышым сызлый, култык асларым тирләп чыкты. Ман-масу, чия куаклары арасындагы агач мишкәгә башымны тыктым. Мондагы суны да кайнатып салганнар ахыры. Җып-җылы. Уфылдап йөрдем дә, йорт күләгәсендәге тәбәнәк эскәмиягә барып чүмәләдем. Тиле кеше күк күтәреп йөрмәче шул кәстрүлеңне. Менә әйттем бит, тагын ярсыган. Кем сине чакырып чыгарды? Утыр идең шунда, куак арасында дөмегеп. Безнең сүзгә нигә катнашасың син? Нинди сезнең сүзгә? Сүз әйтерлек хәлең калмаган иде синең. Коткарыйм дигән идем. Минеме? Сине белмиләр мәллә, Сәгыйд? Баязид абый янына бармыйсың да бармыйсың анысы. Аның ширләп ятканын әллә бер бүген генә ишетәсеңме? Күптән беләбез, син дә, мин дә. Белүен беләсең, әбиеңнең киләсен. Фу, мондый кыздырган август айын хәтерләмим мин. Көйдерә, күләгәдә чыдар хәл юк. Күлмәгемне салып ыргыттым да, эскәмиямне агачлыкка, күләгәнең куйрак урынына сөйрәдем. Эш карлыганда түгел анысы. Хатыным нәрсә дип телгә китереп кыстыргандыр шул шупшарны. Дөресен әйткәндә, быел яздан ук табигатьнең һич рәте булмады. Ягел яңгыр, ягел суык җил дигәндәй, менә соңгы атналарда гына көннәр утырып китеп, зарыгып көтеп алынган җылы һава килде. Шимбә-якшәмбеләрдә дача сукмакларына шәһәрдән яу төште. Авызлары колакка җиткән, вокзалда ук брас төшереп алган ваемсыз, таза сәламәт, шау-шулы кунаклар йөри йөри башладылар. Безнең турны да ятим итмәделәр, безгә дә килделәр. Шушы елның иң кадерле, иң тантаналы минутларына дип Мәскәү кадәр Мәскәүнең үзеннән үк адарынып алып кайткан кыйбатлы коньякларым, көмеш башлы шампаннарым ниһаять уртак табынга чыкты. Иң тантаналы минутлар җәйнең иң шәп чагына туры килгән икән, моның ни гаебе бар? Кунакларым төрле заводлардан инженерлар, кода-кодача, чыбыгычы, талбашы, тегендә монда, юлда мазарда дуслашкан белеш егетләр, гадәттә мул ашарга, шәп кенә төшерергә яраткан агайны була минем. Рәт белгәннәре үзләре дә буш кул селкеп йөрмиләр. Алдан ук хәстәрен күреп куйганнар. Шулай җыйнаулашып мәш киләбез. Иртә таңнан ризык мазарын төйнәштереп кимәләргә төяләбез дә, Иделгә,
Казан диңгезен шуарлаган бәләкәй яшел утрауларга кирип китәбез. Көймә борынына утырып, Яхья гармун тарта башлый, Тальян моңына җыр тавышлары кушыла, менә көймәбез кылыч камышларны йырып, ярга барып төртелә. Шыбырдашып, шаулашып ярга кыйлабыз, тиз арада утрауның губернаторын сайлап куябыз. Хатын-кыз өч аяк бастырып таган аса, Ират утын җыя, алабуга, шыртлака кебек шырдый-бырдый балык тота. Өреле, хуш исле Идел ухасы өлгергәнче кымга ятып кырсак кыздырабыз. Кемдер карта суга башлый, транзисторлар Идел утрауына ерак илләр тавышын, негр блюзларын түкми-чәчми китереп җиткерә. Без чит ил шәрәпләрен авыз итә, Африка турында, Америка турында буш гәп сатабыз. Су җиленнән, ухадан, коенудан ялыксак, дачаларга ук авып торган күгелҗем нарат урманнарына юл тотабыз. Губернатор сайлаган аланда тукталып, җиргә чәчеләбез. Нарат инәләреннән тукылган хуш исле келәмгә ятып, тагын хыялларга биреләбез. Урманның үз сире, үз гадәтләре, көннең кыска төн кебек үтеп киткәнен сизми дә калабыз. Мондый мәҗлесләр, тамашалар хатын-кыз өчен аерата булгавыр, баш бутагыч була. Ни әйтсәң дә без ирләр, ашыйбыз да качабыз дигәндәй, таякның юан башы хатын-кыз җилкәсенә төшә. Әмма көннәрнең шулай тоташ шәпләнеп китүе, килгән кунакларның юмартлыгы, гадәттә тиешле-тиешсез йөргән кешене бик үгенә бетермәгән хатынымның күңелендә йомшартты. Барыбыз да дөньяның ялыктыргыч ыгы-зыгысыннан кытылып, радио, газет хәбәрләренә колак салмыйча, шәһәр газыннан, исеннән кысыннан арынган күкрәкләребезне тутырып сулый-сулый, рәхәтлектән күбрәк умырып калырга ясканып, яңадан-яңа мәзәкләр уйлап табып, кинәнеп, кымарланып яши идек. Татымаган ризык, сөйләнмәгән анекдот калмады, язгына алган туп күн чүпрәккә әйләнде, тәннәр карая барган саен күңелләр ачылды, дус-дошманны аермый башладык. Кыскасы, бирдек кирәген дөньяның. Типтек артына. Французлар бака буты кимерә диләр. Нигә татып карамаска? Валлаһи чын, аны да курып карадык. Француз гурманнарыннан без киммәллә. Кызыл аракыга карылган кырлыган, җиләк яфраклары тутырып, сарымсак турап ит кыздырдык. Кем әйтер начар дип. Арага кем кирсә, шул дус булды. Тик тормыш турында җитди сөйләшмәсен генә. Гомер уза дип адым сайын кабатламасын. Узган гомер кире кайтмый дип уфтанмасын. Безнең кебек җырласын, биесен, типтерсен әйдә. Шундый шәп гомер иткәндә, табигать байлыкларыннан өстәлләр сыгылып сынып торганда, кемнеңдер авырып, больница палатасында саргаеп ятуына әллә ни ис китмәде. Жан тарсынып сөйнеш эзләгәндә, чит кайгылар авыр тыелмый бит. Җитмәсә, мине төрле яктан дус ишләрем ураган чак, теләсә кемне түреңә чакырасың дип, хатын әрләсә дә, чакыра торам. Килсеннәр, күрсеннәр, без дә кешедән ким яшәмибез. Шушы ыгы-зыгыларны башлаучы мин, расходы да минем кесәдән күбрәк чыга. Сый-хөрмәткә ризык табуда минем бурыч, көймә дә минеке, бензины мазары дигәндәй, кыскасы, тын алырга да вакыт калмый. Егетләр шаяртып мине Идел хуҗасы дип атап йөртә башладылар. Хуҗа ук булмасак та, шуннан ким түгел. Күптәннән шул тиклем шат, ваемсыз була алганым юк иде. Хәсрәтле хәбәрләр бер колактан кирде дә, икенче колактан җиңел генә ошып чыга торды. 70 яшен тутырып килгән кешенең аз-маз сыкрап алуы да гаҗәп түгел. Баязит абыйны июнь урталарында, әллә иртәрәк тәйде микән, урамда очраклыгына күреп калдым. Быел сабан туенда йөгерешкә барып булмастай тыйла. Адым салмакланды. Радикулитым кузгалырга тора, дип ярым зарланып, ярым көлемсерәп сөйләгән иде. Димәк, куркынырлык әллә ни юктыр. Сыкрар да палатаның тынчу һавасыннан туйгач, ялт итеп килеп чыгар. Ә көннәр кәеф, билләһи кәеф. Акча биреп сатып ала алмассың мондый көннәрне. Кадерен белеп калырга кирәк. Сулар үргә акса да, гомер ике килми лабаса. Иртәнге ярауда, шәй янында изү шишеп изелеп утырганда, гөмбә дип, карлыган дип, кышта җитәр дип хатын да мырылдамаса, кыш җитәрен кисәтеп агу чәчә торган теле гөмбә карлыганнар турында сөйләми аның. Кышка кадәр бетерәсе эшләрем байтак. Нәшрият белән төзегән договорым да бар.
театрга дип башлаган эшемдә ярты юлда тукталган. Шуларны кыстыра эремтел. Хаганысы, пьесам тамамланмаган. Хикәя башлаган идем, бармый, тукталды. Авылга әнигә хат язарга тотындым, ул да оешмый. Планнар шәп, вәгъдәләр көчле, бурыч та байтак. Шуңамы план, вакыт, срок дигәннәрен ишеткәндә җенем кузгала. Әйтерсеңлә сроксыз берәү дә яши алмый, плансыз тын кысыла. Салкынча күләгәдә, тәбәнәк эскәмиядә лышайып утырам шулай. Җиләс җил исеп куя, җил алма, гөмбә, көзге туклык исен бөрки. Җил минем уйларымны ияртеп алып китә, кирфекләрем авырайып ябыла башлый, башым күкрәгемә салына. Кинәт үзем гырлаганны үзем ишетеп, сискәнеп башымны күтәрәм. Бит буйлап йөгерешкән кырмыскаларны алып ыргытам. Әйтер идем бер, тапкан ширләр вакытын, тапкан авыруын, радикулит табылдымы шир. Инде башка әмәле калмаса, килсен иде үзебезгә. 7 ят сыйганны аңар урын табылмас идеме? Без аны момент дәвалар идек. Теркелдәп шабып китүен сизми дә калыр иде. Җаны кыйнала картның. Пенсиягә теләр-теләмәсрәк чыгардылар аны. Шул кузгата аның шир сырхауларын. Кадыровны әйтсин, сукыр ширки күк безләп өскә үк килә бит. Гарифуллин ширләгән имеш. Башкалар сөйләнсен дә инде, ә ул аңа ни калган тагын? 2-3 көннән миңа да шәһәргә кайтырга туры килде. Әйбәтрәк, яңа суйган бәрән ите булмасмы диде хатын. Помидор тузларга тазарак имән кисмәк булмасмы дип өстәде. Былтыр юкә тәпәнгә тутырып куйган идек, октябрь бәйрәменә хәтле дә чыдамады. Буламыкка әйләнде. Быел бер тәпән помидорың булса, әллә эшне тишәр идеме? Базардан безнең төбәккә матбугат йортына бер дә ерак түгел. Базар ишегеннән чыктың исә, күренеп кенә тора. 30-нчы елларда индустриаль манер белән американнарча салган 5 катлы соры йорт. Берәрсен очратып, ялымның шәплеге, тормышымның җитешлеге, муллыгы белән мактанып аласым килде бугай. Башта тоттым да, туп-туры шунда киттем. Коридорда беренче очраткан кешем әлеге дә баягы Гали Кадыров булып чыкты. Җәһәннәм кисәве дип мыгырдап куйдым да, кырыеннан ялт кына узып китәргә уйладым. Китми, каршы төшкәндә тора, озын папиросының төтенен миңа өрә. Җир кыртына сәлам дигән була. Таушы ягымлы гына булай, ипле. Сәлам дигән булдым мин. Өстән очучы эт көянтәсенә. Бүген нык кына шактым ахры тегене. Кызарынды. Тормышыңның шәплеге чырайыңа чыккан, диде ул, каядыр өскә карап. Кешегә тимибез, үзебезнекен бирмибез. Күзенә туры карый алмыйм шул нәләтнең. Билләһи карый алмыйм. Әлегрәк аның масаулы, тәкәббер күз карашын сөймидем. Хәзер күзләремдәге кыюсызлыкны, икеләнүне күрмәвен телим. Кеше күңелендә ни барлыгын Гали үтә тиз сизеп ала. Бөркет томшыгы кебек аз гына бөкрерәк бурыны каян нинди җил искәнен һәр чак белеп тора. Яңалыклар аның килешле бөдеркәле колагына иңелек барып керә. Шуңа күрә безнең театр тәнкыйтьчебез ваемсыз һәм җиңел яши. Кеше белгәнне алдан элдереп алып, кеше фикерен үзенеке итеп раслап көн күрә. Заманында ул миңа, Баязит абыйга да байтак этлек эшләде. Шуңа күрәме мин аны сөймим, ни уйлавыны белмәвен телим. Баязит абыйның эшләре кәкәй бит, диде ул кинәт. Ята һаман. Телемнән ахмак сорау ышкынды. Кайда? Баязит абый белән безнең ара хәтсез вакытлар бик якын булганга, картның кайда һәм ничегрәк ширләп ятуын мин яхшырак белергә тиеш идем югыйсә. Кадыровның Баязит абый турында килеп әйтүе дә, хәзер сөйләнеп тору да гаҗәп иде. Өендә ята Баязит абый. Гөлсәйрә апа аны больницада озак яткырмады. Кирми калган көнем юк диярлек. Бик куерталар. Дөрес булса, теге яман шир ялмаган картны. Үпкәсендә дә бар икән. Имеш, умыртка баганасы тирәсенә дә җәелгән. Дөрескә чыкса, карт соңгы санаулы көннәрен яши. Көннәр барыбызга да санап бирелгән, дидем мин таркау гына. Шутсыз гомер берәүнең дә юк. Кешенекен санау ансатрак билгеле.
Нигәдер Гарифуллин турында салкын сөйләшәсең әле син. Әллә мин сезнең мөнәсәбәтләрне моңарчы дөрес аңламадыммы? Баязит абый сиңа олы юлга фатиха биргән зат түгелмени? Беләсең киләмени? Булай гына сорадым. Нигәдер картлаш синең хакта ләм-мим сүз кузгатмый. Нык үпкәләгән ахры. Шулай да син аның янына барып кайт, диде дә Гали сүзен төзәтеп куйды. Барып кал. Хурлыктан үләрсең. Сөрхәнтәй Кадыров киңәш биреп маташкан була. Өйрәтә, дуслар арасына керә. Күп яхшылык эшләде ул сиңа Сәгыйд. Синең беренче әсәреңне сәхнәгә менгерде. Сиңа гына түгел, барыбызга да ата иде ул. Сиңа дамы? Дип сорамый булдыра алмадым. Миңа да, диде Гали ышаныч белән. Юк әле, дидем мин, үҗәтләнеп. Гарифуллин алай тиз генә бирешмәс. Аның сынганын көтүчеләр, теләүчеләр дә бардыр. Әмма Баязит абый сына торганнардан түгел. Аннары дус түгел иде ул сиңа, Гали. Алдашма. Син ни беләсең соң? Бу сүзе белән Гали Кадыров мине җайсыз хәлгә куйды. Әйе, ни беләм дә, ни әйтә алам. Баязит абый янына көндә барып йөри. Тегесе аны куып чыгармый гына түгел, минем хакта бер сүз сорашмый, телгә алмый. Галигә ышанып бетмим бетүен. Күбрәк игътибар яулап алыр өчен ул тузга язмаганны да шын дип сөйләп куйгалый. Ләкин бу очракта минем дә ышанмаска хакым юк иде. Бик ышанмаска теләр идем. Булмый. Кинәт ул дусларча минем аркамны какты. Сынармы сынмасмы, ансы ләүхил мәхфүздә язылган. Ә син картны ташла бетермә, диде. Хатынымның кисәтүләре хәтеремдә тәкрарлап килгән базар йомышларым онытылды. Кадыровның Баязит абый хәленә кереп, борчылып киңәш бирүе, барыннан да бигрәк аның тиздән үләчәгенә ышанышы, барысы да көтелмәгәнчәрәк килеп чыкты. Хәлем китеп, икенче катта Тукай скульптурасы артына качып яшеренеп тордым. Әле ярый, мондый эссе көннәрдә язучы кардәшләр бу тирәгә сирәк килеп чыгалар. Урамда да таныш йөзләр күренмәде. Аңгы мингә килеп көч-хәл белән вокзалга килеп җиттем. Вагонның саргылт карындык төсле тонык тәрәзәсенә карап, әллә ниләр уйлап бетердем. Баязит абый үләргә ята дигән. Гарифуллин. Әйе. Моңарчы картның килде-китте ширләргә генә түгел, куркынычракларына да баш биргәне юк иде. Моннан 10 еллар элек аяктан егылуы хәтеремдә. Кайберәүләр инфаркт диделәр. Түгел дип раслаучы белгечләрдә табылды. Берәү булса, врачларның шулай икеләнүен, капма-каршы фикер әйтүен, Гиппократ оныкларының сер яшерүе дип аңлап, тәкатьсез калып, яшәүнең бар ямен җуеп, үлем көтеп саргаеп гомер кичерер иде. Баязит абый исә больницадан бераз хәлләнеп чыкты да, элеккедән дә хәрәкәтчән, тынгысыз тормышын куа бирде. Әй, гомерләр дигән. Мин ул чагында томшыгыннан сарысы китмәгән өтек кенә бер журналист кисәге идем. Театрда яңа сезон ачылу уңае белән мине интервью алырга җибәрделәр. Кем янына диегез сез? Баязит Гарифуллинның үзе белән сөйләшергә. Театрның баш режиссеры янына. Бер куанам, бер янам. Театрга барып җиткәнче, мин урагыш юллардан озак итеп кибет витриналарына бага-бага бардым. 1000 төрле сорау әзерләп бетердем. Тик шул 1000 арасында беренче соравым акыллысы гына юк иде. Курка-курка гына икенче катка менә башлаган идем, җыеп төреп куйган дәү келәмгә абынып егылдым. Әллә артык каушадым, әллә караңгыда күз ияләнә алмады, икенче кат баскычыннан дыңгыр-дыңгыр тәгәрим бер заман. Озак тәгәрәгәнмендер ахры. Хушыма килгәндә, тирә-ягымда мунчала чиләк тоткан җыештыручылар иң яхшы көлә белүче актерлардан да шәбрәк шаркылдыйлар иде. Шәп булгандыр минем кыяфәт. Нишлисең? Янбаш сызласа да, мин дә кушылып көләм. Кинәт бөтен театр тынып калды. Җыештыручылар иртәнге күләгәләр сыман тиз-тиз эреп югалдылар. Мин як-ягыма карандым. Театр ишегеннән җил-җил атлап, тәбәнәк кенә эшләпәсен кулына тоткан пляж якты башлы берәү кереп килә иде.
Ул шәнешкеле кара күзләрен кыса төшеп, миңа якынайды. Җиңемнән тотып яктыгарак чыгарды. Хәтта тузанымны какты. Һәм ягымлы гына «Имгәнмәдеңме?» дип сорады. Юк бугай. Ярый алайса. Син яшь. Яшь чагында каян сикерсәң дә файдага була. Минем янга килешеңдер мөгаен. Ул минем тагында ныграк каушавымны күреп, кулын сузды. Гарифуллин. Фамилиясының яшьләр арасында бәһәсен белгән кеше төсле кистереп, горурланып әйтте. Сезнең янга иде Баязит абый, дип мөгрәдем миндә. Без менә шулай таныштык. Театр минем өчен хыял иде. Сихрле төш, театр режиссерлары, актерлар гына түгел, кая ул? Әнә шул җыештыручы апаларда миңа илаһи затлар, бөек кешеләр, күңел серен тудыручылар булып тоела иде. Күңелемдә йөргән пьеса кәгазьгә күчмәсә дә, әзер иде ул, исеме дә бар, геройларның исеме дә телемдә йөри. Интервью басылып чыкты. Шуннан соң ул мине чит итмәде. Очраганда эш, тормыш, газетабыздагы хәбәрләр турында сөйләшә торган булып китте. Шуңадырмы, мин беренче пьесамны тәмамлагач, башкалар кебек әдәби бүлектәге апа янына кирип тормадым. Кул язмамны туп-туры аңа илттем. Кичтән кул язмамны тапшырган идем. Иртән иртүк редакциягә шалтыратып, ул мине үз янына чакырды. Ашык, диде. Ул әйтмәсә дә ашар идем мин. Ничек очмыйсың ди? Гарифуллин таңнан сине чакырсын әле? Хәзер барам да, ишек ачыла. Баязит абый мине кочагына кысып ала да: "Сәгыйд, безнең драматургиягә син җитми идең. Син чын талант", дип мактау сүзләрен яудыра. Кулга договор тоттыралар, бөтен театр гөр килә. Бер көн миннән шаркылдап килгән җыештыручылар зарый-зарый елыйлар. "Белмәдек бит, белмәдек. Бөек кешедән көлмәгән булыр идек", диләр. Шулай дияренә ышанып чабам. Чөнки мин үземне талантлы санап йөрим. Үз чордашларымнан гына түгел, өлкәннәрдән дә шәбрәк яза алам дип ышана идем. Җиңел генә, күңелнең бер күтәрелешендә туган беренче пьесага мин күп өметләр баглый идем. Үзем чабам, хыял болыты мине һаман да тыгызрак урый бара. Пьеса геройларын сәхнәдә күрәм, тамаша залында чебен очкан тавыш та юк. Һәммәсе минем геройларга карап ютылганнар. Менә бер заман йылкылдап пәрдә төшә. Кул чабулар, алкышлар залга сыймый, урамда милиционерлар борчыла. Нәрсәдер бара бүген театрда. Мондый шау-шуны күптән ишеткән юк иде. Куелган сорауга җавап бирергә ярсып торучы берәү һәр чак табыла бит. Ул шунда һичшиксез булай диячәк: "Ишетмәдегезме? Татар драматургиясенә яңа талант килде бит." Менә ул данга илтә торган баскыч араталары. Бер сикерәм, 2-3 сикерүдә өскә үк менеп җиттем. Арыслан башы итеп эшләнгән җиз тотканы тартам. Башка чакта селкенмәгәндә ишек бүген җырлап ачылып китте. Мин иң элек аның күзләрен күрдем. Шәнчеп, әмма җылы нур сибеп, үткен итеп карыйлар иде чак кына кысылган бу кара күзләр. Аннары ул минем кулымны кысты. Нәкъ мин көткәнчә, нык итеп, егетләрчә кысты. Мин һаман хыялым болыты эчендә идем. Үзем көткән кадерле мактау сүзләрен ишеткән күк булдым. Күкрәгем киерелде, башымны югары чиеп, кыю рәвештә Баязит Гарифуллинның күзләренә карадым. 5 минут уздым икән, әллә аннан да артыкмы, кинәт мин сагайдым. Баязит абыйның тавышы аерым-ачык ишетелә башлады. "Тукта әле. Тукмый түгелме соң ул мине? Изә түгелме? Таптый түгелме? Ничек алай? Образлар эшләнмәгән? Сүз күп, мәгънә аз? Театрны белмим? Драматургияны, теорияны аңламыйм?" Гәрчә кызыклы фикерләре булса да, авторның кайнар сулышы көйдереп алгаласа да, гомумиләштерү, фәлсәфә җитеп бетми. Моннан соң ул гадирәк, җылырак сүзләр тизде бугай. Өметләндерде. Үзем дә өметләнәм диде. Синнән рәт чыгарына ышанам диде. Тыңламый идем инде хәзер мин аны. Акыллы сүзләре ахмаклык булып, өметләндерү буш куык очырту булып тоела иде. Баязит Гарифуллин белән тамчы да килешмәдем. Килешмәвемне яшереп тә азапланмадым. Хәтере калыр картның дигән идем, юк калмады. Киресенчә,
шушы көннән башлап ул мине башка яшьләрдән аерып йөртә башлады. Спектакльләр кабул иткәндә, редактор мине теге интервьюдан соң еш кына театрга җибәрә торган булып китте. Күп очракта минем фикерне куәтләде. Сүзләремә, фикер агышыма озаклап анализ ясый торган булып китте. Үч алуымы бу аның, әллә тәрбияләвеме? Гарифуллин хәтле Гарифуллинның миңа булган мөнәсәбәтеннән башта һаваланыбрак йөргән идем. Соңрак, якыннанрак белешкәч, мин бер хакыйкатьне аңладым. Яшьләргә якын тору, аларны үз янына җыю, актерлар, рәссамнар, язучылар арасыннан талант чаткысы сизелгәннәрдә ут кабызу, аларга ярдәм итү Баязит абыйның тормышы икән. Аның гадәте, какшамас яшәү халәте шул иде. Беркем үтенмәсә дә, ул яшь талантны күзеннән ышкындырмый. Эш дигәндә үтә вәгъдәчел, тугры сүзле. Аның өчен тик йөрү, ялган, кода-кодагыйлык бөтенләй чит ят нәрсә иде. Әйе, театрда эшләгән җитәкченең төрле чаклары була. Баязит абый да җитди уңышсызлыклар кичерде. Корган планнары тар-мар килгәләде. Бер иш шәкертләре шыпан-шыпан гына андый вакытларда аның яныннан тайпылдылар. Спектакльләре барып чыкмаган чаклар булды. Газеталарда йогышсыз шау-шу күтәргәләделәр. Әмма ул үз холкын һаман үзгәртә алмады. Яшьләрдән читләшмәде. Яшьләр өчен тәнкыйть утына эләксә дә, һаман аларга тартылды. Тагын да гаҗәбрәк хәлләрдә дә Баязит абый булып кала белде. Аның ярдәме белән тернәкләнеп китеп, җылы урыннар, мактаулы исемнәр алган бер иш фикердәшләре, азау тешләре ныгыгач, Баязит абыйны нык кына тешләштергәләделәр. Аны Мәскәү, Ленинград режиссерлары Товстоноговлар белән, чит ил эшлекләре белән янәшә куеп карап, кем ул Гарифуллин? Тар карашлы, камерный бер режиссер, адымнар вак, шул Казан сәхнәсендә генә йөрерлек, Италиягә бармаган, Англияны күрмәгән, Мәскәүдә спектакльләр куймаган. Мондый тар карашлы кеше хәзерге заман алдынгы тамашачысының үсеп баручы таләпләренә җавап бирә алмый. Хәзер милли театрларда телевидение белән ярышырга тиеш. Телевидение белән бер югарылыкта торсаң, җиңдең, юк икән, җиңелдең, дип астыртын да, өстертен дә кимсетеп килделәр. Кайбер драматурглар аның театрын юри күрмәмешкә салыштылар. Башка режиссерлар аның таләпчәнлеген вакшыллык дип, намуслы, туры сүзле булуын ике йөзлелек дип атап, кутыртып, Баязит абыйның актерларын үз театрларына чакырдылар. Нишлисең? Дус дип ышанып йөргән талантлар да киткәләде. Баязит абый аларның хыянәтен авыр кичерде. Әмма бер чакта да бер кемгә дә күңел ярасын ачып күрсәтмәде. Һаман яшь талантлар эзләде. Театрда студия ачып җибәрде, яшьләрне укырга мәҗбүр итте, өйрәнергә, тыйнаклыкка өндәде. Ул тәрбияләгән кешеләр байтагысы башка юл сайласа да, ул үзенең җайсыз, әмма тугры принципларына хыянәт итмәде, үзгәрмәде. Ә мин ниләр кыйраттым соң? Турысын әйткәндә, минем хәлемдә хәл иде. Бер яктан, безнең мөнәсәбәтләр ап-ачык иде. Кешеләрнең күбесен яратса да, күңеле язгы ташудагы идел кебек киң булса да, безнең аның белән мөнәсәбәтләр тирәнрәк, якынрак иде. Без аның белән төрле фәнни семинарларда утырдаш булдык, фикердәш идек, бер-беребезгә кунакка йөрештек, ризык бүлештек. Һиндстанга сәяхәткә барган җиреннән ул миңа бүләккә ниндидер сәер кызыл сакаллы алла маска салып кайтты. Яшь аермабыз бик күп диярлек. Әмма без уртак тел таптык, дуслаштык һәм, минемчә, бер-беребезне тутырып яшәдек. Әмма икенче яктан караганда, күңелнең кайсыдыр почмагында нәни генә рәнҗү кыймылдап ята. Карт янында онытылып торган бу яра аның тарафыннан гына түгел, язмыш тарафыннан да, үз урыннарында утыртылган, ялкау, эшлексез булсалар да әдәбият, театр тирәсен таптаучы килмешәкләр арасына барып керүгә сыкрый башлый. Баязит абый исеме тирәсендә кайнар бәхәсләр кубып, аның адресына йомры-йомры сүзләр ышкындыручы буш бугазлар янында мин дә үз кеше булып китәм бит. Аны кычкырып хурламасам да, башкалар хурлаганда түзеп утырам. Серемне алырга теләп маташучыларга да
тиешле кискен жавапны бирмим. Йөрим шунда, тинтәк сарык төсле буталып. Көтелмәгән бер хәл тормышымны тамырдан үзгәртеп җибәрде. Ул мине үз бүлмәсенә чакыртып китерде дә, бөтенләй көтелмәгән яктан гәп башлап җибәрде. Һәммәсе бүгенгедәй хәтеремдә. Мондый минутларны онытырга ярыймы соң? Кабинетында чакта аның өстәл артында утырып торганын күргәнем булмады. Күп вакытта аяк өстендә була. Йөреп тора, туктаусыз тарта, адымы җиңел, хәрәкәтләре җитез иде аның. Менә нәрсә егетем, диде ул көнне Баязит абый. Синең беренче пьесаңа борылып кайтыр чак җитте дип беләм. Шуңа ышанам. Син анда уйлый ала идең. Беренче җиңелү куркытты да, җиңел юл сайладың син. Драматургиядә ике төр кешеләр җиңә. Талантлар һәм халтурышылар. Халтурышылар бездә җитәрлек, шөкер. Син талант. Акылга утырырга бик вакыт егетем. Сәнгатьтә җиңел юл һәлакәткә илтә. Уңыш арты уңыш яулап син бузыла барасың. Элеккеге Сәгыйть булып калырга кирәк. Җиңел әсәрләр язып син кулыңны шарладың, җитсен. Сәнгатьне кәсеп итүчеләр бездә күбәеп китте. Язганнарыңнан миңа иң ошаганы синең беренче пьесаң. Яшел идең, әмма таплы түгел идең син анда. Усал идең, әмма киң күңелле идең. Ул пьесаны башкаларга бирмәвеңдә ошап тора. Әйдә, безнең уртак эшебез булсын ул. Бөтен вакыт ягышыңны ташла да шуңа тотын. Баязит абый яныннан чыкканда фикерләрем таралган иде. Моны көтмәгән идем аңардан. Гомумән, бер нәрсә дә көтми идем. Әйе, хәзергәчә үзем юл сала килдем. Аның үзеп кенә минем әсәрләрне юкка чыгарганы булмады. Күктән йолдызлар чүпләмәсәм дә, кайбер эшләремнән мин канәгать идем. Үзәк матбугатта аларны мактап та чыктылар. Читтә яшәгән автор үзәк матбугатның кадерен белә. Анда телгә кергәнче, урыннарда сине чүпкә дә санамыйлар. Канатланмадым мин аның сүзләреннән соң. Киресенчә, юашланып, җебеп төштем. Кайтып керүемә стенада эленеп торган афишаны йолкып аттым. Соңгы премьерамның афишасы. Тормасын. Әле ул чакта мин үз-үземә гашыйк, талантымны шамасыз дип йөрим. Кайчан исә бер эзләп килерләр әле дип, эш бүлмәмнең киштәләрен архив тузанына күмгәнмен икән. Пьесаларның вариантларын саклаган булам. Хотларны, газета хәбәрләрен, афишаларны айрым-айрым папкаларга теркәп барам. Кыскасы, карый, эзли башлагач, байтак макулатура җыеп алдым. Бер кочак күтәрдем дә, ишек алдына чүплеккә чыгарып ыргыттым. Тотылган кагаз соранып бирүче күрше мәктәп пионерлары урра кычкырып җибәрделәр. Мин тирән көрсенеп алар артыннан карап калдым. Ниһаять, тирә-ягым бушлык. Өстәл лампам тынык кына яна. Менә ул минем беренче карлыгачым. Тиз дә үзгәрә кеше күңеле, билләһи. Кулъязмамны чит кеше күзе белән укыйм. Заманында нинди зур өметләр баглаган идем мин аңа. Драматургиядә революция ясарга ниятләгән идем. Бер катлы тинтәк. Укыган саен колагы очларым кызыша бара. Шул кадәрдә ахмак, ваемсыз булганмын икән. Бу Баязит абый әллә ваемсызлыгыннан үч алу әмәлен тапканмы? Шуңа укытамы моны? Үземнән үземне чабаклаттыра. Хәйләкәр тас. Көләм, хурланам, гәрләнәм, бармакларым туктаусыз шәшемне аралый, күзлегемне төзәтәм, маңгаемнан тир кипми. Бу шыксыз әкәмәтне ничек кеше арасына чыгармак кирәк? Начармы, яхшымы, бүгенге көндә әдәбиятта исемем бар. Мал табам, хәлем зарланырлык түгел. 2 бүлмәле булса да фатир бирделәр. Тулайым иҗат эшен җәйлдерергә дип редакциядән эштән киттем. Ирекле кышмын. Нигә бүген, хәзерге моментта бу чүпчарны гүрдән тартып чыгарырга? Картның максаты нәрсә? Укый торгач, тынычлана төштем. Юл арасында гына булса да фикер чаткылары җимелдәде. Жаны бар кешеләр төсмерләнде. Акрынлап сюжет кискенләште. Бүгенге Сәгыйть ул чактагы Сәгыйть булмаса да, үз әсәремне мин аңладым. Дөрес, фикердә, сюжетта, конфликтта яралгы хәлендә иде. Көчсез, зәгыйф иде.
әмма пьесаның бір уңай ягы бар иде. Ул шын иде. Ясалма, төші ялган түгел иде. Тормышны кәмит итеп, ансатлаштырып бузу да түгел иде. Анда шын йөрәкнең риясыз, әмма мәгънәле януы бар иде. Шул кичтә, бүгенгедә исемдә, суык, җилле, шыксыз көзге кич иде ул. Алдыма ак кәгазьләр өеп куеп, машинкамны тыкылдатып карадым. Эшли, күгәрмәгән, тутыкмаган. Утырсам да уйландым, йөргәндә дә уйландым. Уйларым шиксез, үткәннәргә дә, киләчәккә дә юнәлгән иде. Кинәт машинкам җай гына тыкылдарга тотынды. Тик ятып алҗыган хәрефләр куркынган тургайлар өйре кебек пырх-пырх өскә оча башладылар. Ак кәгазьгә кара, өметле буразналар булып, беренче юллар ятты. Кемдер фикерне читтә, миннән еракта әзерләп биреп торган кебек булды. Уйлар бер-берсен уятып үзләреннән үзләре агылалар. Заман рухы, илне, көнне борчыган мәсьәләләр мине генә түгел, пьеса геройларында ышындыралар иде. Шын иҗат хис дулкыннарында, күп чакта акылга буйсынмыйча туа, дип исәплидем мин. Шул кичтә бу хакыйкатьне тагын бер кат тойдым. Таң аттымы, көн тудымы, сәгать телләре йөреп арадымы, минем өчен хәзер барыбер иде. Җаным, тәнем, бөтен барлыгым эшкә җигелгән иде. Шулай тиз яза алуым иртән мине бераз шикләндерсә дә, Баязит абыйга шылтыратмый булдыра алмадым. Тагын юк-бар өстендә утырам микән инде, нигәдер бик шома бара. Ашуланмады карт, киресенчә, көч биреп хәл кертте. Үзеңә ышан, мин моның шулай булырын белә идем, диде. Нәрсә белә иде ул? Нәрсә көтә иде? Үземнән дә яхшырак беләм ул мине. Әгәр мин шулай читтән дә аңлашыла торган бер күзәнәкле икәнмен, нинди иҗат кешесе булам ди инде? Бер башлагыч туктала алмадым. Атна дигәндә, шундый ук бозлы яңгырлы көзге кичтә пьесаны яңадан язып чыктым. Бер көн түздем, 2 көн яңадан укып чыктым. Һәм пьесаны күтәреп тагын Баязит абый янына юнәлдем. Тиз арада худсовет утырышы булып, җыелганнар бер авыздан Баязит абыйның фикерен куәтләделәр. Пьеса әйбәт, куярга кирәк. Гали Кадыров белән беренче тапкыр шунда шәкәләштек. Ул аяк кулы белән уртак карарга каршы чыкты. Арадан 1-2 кеше аны куәтләде. Әмма күпчелек һәр чак җиңә. Аларның фикере шау-шу арасында күмелеп тә калды. Шау-шу минем файдага яңгыр иде. Бер катлы дивана булганмын әле мин ул көннәрдә. Баязит абый сүзләренә ничек ышанмыйсың ди инде. Ул Кадыров тарафдарларын нинди олы сүзләр белән тармар китерде бит. Сез Сәгыйтне кеше күңелендә казына дисез. Без кешенең эчке күлмәкләрендә казыну чорында яшәмибез дисез. Без гомум халыкның уртак шигары булган бердәм хәрәкәт, юктан бар итү, гомуми иҗат энтузиазмы, кешеләр һәм халыклар белән бергә кулга-кул тотынып, яңа дөнья төзү юнәлешендә яшибез дисез. Яхшы. Яңа дөньяны кешеләр нәкъ менә аяклы, куллы, җанлы кешеләр төзүен онытып җибәрмәгез. Язучылар кеше күңеленең яшерен серләрен өйрәнергә тиеш дип әйтеп калдырган Толстой бабай. Сәгыйть тормышның кискен, тиңдәшсез каршылыгына, кеше күңелендә бара торган көрәш кырына үтеп керергә тырыша. Яхшы белән яманны аера ала. Сезнең берегез дә күрмәгәнне күрә белә. Тактага приказ элделәр. Репетицияләрне башларга. Ах, ул көннәр, ул көннәр! Эй, ул еллар, ул еллар! Күңелемнең кунак бүлмәсендә Салават күпере төсле мәңге йылкылдап торыр ул еллар. Сиңа 35 тулмаган булсын, бөтен театрны кузгаткан эшне син башлап йөр. Син драматург, синең эшең белән Мәскәү кызыксынсын. Синең дусларың арасында Баязит Гарифуллин кебек сабыр, акыллы, мөхтәбәр кеше, карт большевик булсын. Кичә төшләреңә кирип иләткән театр бүген синең белән генә яши. Иштәсеңме? Шакы-шукы киләләр. Бу балта осталары синең өчен юнышалар. Машиналар килтер-килтер килә. Бу тегүчеләр синең өчен тырышалар. Оркестрның шыждамыш маташканын иштәсеңме? Синең спектакльгә дигән көйне өйрәнәләр.
Җыештыручылар, билетерчылар, пожарниклар, синең алда хөрмәт белән баш ияләр. Бөтен таныш белешләреңне бушлай театрга алып керәсең. Мыеклы, юантык администратор каш җыерса да, сүз әйтми. Син бу театрның драматургы, хуҗасы. Һәр барчасы синең тормыш белән кызыксына. Кул кысалар, буфетчицалар мәгънәлегенә күз сирпеп, премьера көне турында сорашалар. Бөтен театр дөньясында атаклы рәссамның эскизларын 2 тапкыр күрсәтеп синнән фикер сорадылар. Син кабарган күркә күк шәбәеп кенә утырган буласың. Пычакта аңламасаң да 1-2 сүз кыстырасың. Бөтен актерларга, актрисаларга син дип дәшәсең. Шибәррәк кызларга шәшәк бәйләмнәре, башкалар күрмәгәндә кәнфит тартмалары төртәсең. Халык артисткалары өчен әфлисунга чират торасың. Бөтен театр, бөтен шәһәр, бөтен республика синең уйларың, син кузгаткан фикерләр белән кабынып яши башлый кебек тоела. Спектакльне Баязит Гарифуллин куйганга шулай ул дип тә уйлыйсың. Көндәшләре ни генә сайрамасыннар, егылып төшкән чаклары булсын, ул бүгенге көндә иң абруйлы кеше. Ул юк эшкә тотынмас, бер хикмәтен чыгармый калмас. Без ул көннәрдә Гали Кадыров белән еш очраша башладык. Киләдә җилкәннәре төшерелгән мачта шикелле озын гәүдәсен туры тотып, ярым караңгы тамаша залы буйлап үтә. Буш креслолар арасыннан озаклап үзенә урын сайлый. Тегендә утырып карый, монда, шуннан соң гына чүмәшә. Ул кайсы пычмакка утырса да, мин бөтен күзәнәкләрем белән аның залда барлыгын сизеп чирканам. Иснәнә, дип куям. Йокым качты. Йокыга киттем исә, төшемә пожарлар, су басулар керә. Көннән-көн минем шигем арта. Эшебез барып чыкмас кебек тоела башлый. Баязит абиның мине тамаша залыннан өреп чыгарырга егетлеге җитте. Барча егеткәем, шикләнү безнең корал түгел. Башлаган эшнең олылыгына барыбыз да ышанырга тиеш. Барыбыз да. Шул чагында гына җиңү килүе ихтимал. Бар, килмә. Премьерага кадәр күземә күренмә. Спектакль шундый көтелмәгән уңыш казаныр дип берәү дә уйламагандыр. Юк, билет сатылып бетүне әйтмим мин. Андый гына уңышны элегрәк тә татыган бар иде. Киресенчә, премьера көннәрендә билетлар калды. Кольцодан ук сорап торучылар булмады. Бусы хак. Мәгәр минем эшемне моңарчы яратып, алардан хуплау көтеп йөргән берничә аксакал язучы мактады. Моңа кадәр аларның мине күрмичә йөрүләренә күңелем рәнҗиде. Ниһаять, боз кузгалды. Мин теләгән кешеләр хуплады эшемне. Мин хөрмәт иткән затлар. Шаугыр килеп премьера кичәләре уза торды. Күңел күктә, бер спектаклендә калдырмый караган Гали Кадыровның сүзсезлеге генә бераз шикләндерә. Буфет янына басып кәнфит суырып, байтак коньяк шимерсәк тә, Кадыров эш сирен ачмады. Кызганган кыяфәт белән миңа карап алды. Аның бызлы карашыннан кичерәеп, бәләкәйләнеп калдым. Сөенечем озын гомерле булмады минем. Ул көннәрдә газеталарның берсендә чираттагы бәхәс бара иде. Гадәти тәнкыйть мәкаләләре басыла. Берәүләр бу якта әйбәтләр, икенче берәүләр теге табарак басканнар, тормыштан читләшкәннәр, фәлән фәсхит, монда тузны салып җиткермәгәннәр, тегендә тузы мулрак киткән. Кыскасы, ни өчендер дискуссия дигән зур сүз белән атала торган көндәлек ыгы-зыгы бара иде. Булгалый, минем исемне дә телгә алалар. Я нык кына тибеп китәләр, я типкәннең җилегенә кагыла, кайчагында дөрес, төпле сүзләр әйткәлиләр. Гәрчә бер генә тәнкыйтьче дә мин язганнарны ныклап укып чыкмый ахрысы. Аларның ни әйтергә теләгәнен мин аңлыйм. Минем фикерләрнең төбенә алар бер чакта да төшеп җитә алмыйлар кебек тоела иде. Иртәнге почтаны алып менеп газетаны ачып җибәрсәм, үз күзләремә ышанмадым. Безнең спектакльнең йоннарын ышырып тар-мар китергәннәр иде. Миңа да кимен куймаганнар. Әмма иң ныгы, иң авыры Баязит абый җилкәсенә төшкән. Аның исемен усалланып, ярсып талкыганнар иде. Имеш, Баязит Гарифуллин яшьләр белән эшли белми. Имеш, бу спектакльдә яшь драматург Сәгыйд Якушевның хаталарын ул тирән әйткән, үз вакытында аңа ярдәм итә алмаган. Нәтиҗәдә шактый күңелсез һәм
ялыктыргыч спектакль туган. Мәкалә астында 3 имза тора. Гали Кадыровтан соң яшь аспирантка кул куйган. Өченчесен, пенсияга китәм дип тә 15 ел йөри торган карт театроведны мин бөтенләй белмим дә диярлек. Ничек табышканнардыр алар? Мәгәр кара буяуны жәлләмәгәннәр. Иң читене тагын шул булды. Алар минем илгәреге эшләремне, җиңел кулдан язылган пьесаларымны үтереп мактаганнар. Аңлаган кешегә аңларлык иде. Алар шул юл белән минем бөтен иҗатымны сызып ташлаганнар. 2 көннән мине театр директорын һәм Баязит абыйны шәһәр башкармасының культура бүлегенә дәшеп алдылар. Бу 2 көндә мин башкалар әйткәнне тыңлап яшәдем. Берәүләр көлде, берәүләр юатты, өченчеләр, «Әй, үтәр дә китәр әле» дип, барында уенга алырга тырыштылар. Культура бүлегенә дәшкәч, мин эшнең уеннан узганын шамалы идем. Баязит абый әңгәмәне тыныч кына куәтләп утырды да, сүз пьесага барып кагылгач, бер авыздан мине якларга тотынды. Үзен яклап ник бер сүз әйтсен менә? Гел мине коткарып калырга теләде. Барыннан да гаҗәбе шул булды бугай билләһи. Культура бүлегендә моны аңладылар, аны-моны әйтмәделәр, кул кысып безне озатып калдылар. Икенче мәртәбәсендә бүлеккә минем үземне генә чакырып алдылар. Озак сөйләштеләр анда. Гарифуллинның карт икәнлегендә, тиздән лаеклы ялга китәчәгендә телгә керттеләр. Син яшь, ордым-бәрдем яшәмәскә кирәк, киләчәгең алда, белгечләр киңәшеннән 100 шиерергә ярамас, пьесага кайбер үзгәрешләр кертергә туры килер диделәр. Худсовет та үз сүзен әйтергә тиеш булды. Җыелдык. Анда сөйләнгән сүзләрне онытырга иде дә. Онытылмыйлар. Монда инде мине эттән алып, эткә салдылар. Сүзнең кара канаты вакыт-вакыт Баязит абыйга да кагылып китте. Икенче көнне Баязит абый белән дә киңәшмичә, мин директор янына кердем һәм спектакльне репертуардан алып ташлауларын сорап гариза калдырдым. Директор шуны гына көткән сыман, шатланып кулымны кысты. Театрда мәхшәр. Актерлар үзара талашып беткәннәр. Минем белән сөйләшеп тә тормыйлар. Шул көнне үк приказлар тактасында яңа буйрык күренде. Гарифуллин мине үз янына чакырып алды. Үз фикереңнең дөрестлегенә ышанасыңмы? Диде ул. Һәм җавапта көтеп тормастан дәвам итте. Ышанасың, югыйсә син шундый пьеса яза алмас идең. Үз артыңнан ни хәтле кешене ияртә алмас идең. Әйе, яхшылыкның шиге юк. Бәлки чыннан да пьесаны тагын бер кат карарга кирәк булгандыр дисәм. Син кире чигенергә уйладыңмы? Моның әһәмияте бармы икән хәзер? Дидем мин, аңа туры карамаска тырышып. Бик бар, диде ул каты итеп. Ышанудан ни файда? Дидем мин үзгәләнеп. Приказ эленгән, труппа таралган. Ә син? Мин кем? Нишли алам? Ах, алаймы? Алайса син ир түгел, син куркак! Дип кычкырды ул. Ике араның мәңгегә өзелгән икәнен аңлатып. Бер агардым, бер күгәрдем, кешенең гомер юлы сикәлтәле соң дип уфтандым. Әле генә бөркет идем, хәзер күшеккән тавык булып җирдә ятам. Шунда да аңа карулашмадым. Булдыксызлыгым аркасында үзе дә күп сүз ишеткән өлкән иптәшемә кыек сүз әйтә алмадым. Юк, диде күңелем. Мин куркак түгел, тик яшисем бар бит әле. Алдагы көнем бар, бала чагам бар. Әгәр эш министрлыкка барып ирешсә, аннан ни мәгънә көтәргә була? Худсоветны ышандырырлык нинди дәлилләр табармын? Күңелем соң дәрәҗәдә гасабиланган, икеләнгән иде. Андый дәлилләр миндә юк иде. Арган идем мин. Театрда мине җилкуар дип йөртә башладылар. Анда кире кайту турында сүз дә булырга мөмкин түгел иде. Буларның барын да белеп торган Баязит абыйның миңа куркак дип кычкырырга хакы бар идеме? Юк иде дип фикер йөрттем мин ялгыз калган чакларда. Юк иде. Һәм безнең дуслык шерек җеп белән тегелгән күлмәк кебек шытырдап сүтелеп китте. Шул көннән аларның өендә изем суынды. Моннан соң 2 ел буе спектакль турында сүз кузгалып куйды. Күбрәк
Гали Кадыров телгә ала иде аны. Спектакльне яшь, җиңел акыллы драматург белән тәҗрибәле, мәгәр җавапсыз режиссерның уртак уңышсызлыгы дип атарга ярата иде ул. Моны ишеткәндә без залда булсак, Баязит абый белән без бер-беребезгә карашып алабыз. Мөнәсәбәтләр шуннан да артыкка китми. Шул арада мин җиңел кулдан бер-ике хикәя язып ташладым. Һәм Баязит абыйга карашым көнләп түгел, сәгатьләп үзгәрә торды. Мин дә аңарда дошманнары әллә кайчан тапкан тарлык, искелек, бәләкәйлек сыйфатлары күрә башладым. Җитәкчең Гарифуллин ише булганда нинди өмет көтәргә мөмкин, дип ышкындырган чакларым да булды. Фикеремнең ялгыш, алай гына түгел, кара гайбәт, ялган икәнен шул чакта да ачык белә идем. Нишлисең? Ничә вакытлар бергә янәшә барган кешеләр шулай бер көн ят булдык та калдык. Узакламый ул пенсияга китәргә мәҗбүр булды. Без тагы да ерагайдык. Заманында остазым, өйрәтүчем дип чын күңелемнән атап йөрткән кешемне хәзер айлар буе күрмим. Моны бер дә гадәтсезлеккә санамыйм. Ни булды безгә? Ни булды миңа? Ни үзгәрде? Баязит абый минем остазым иде ич. Ул шулай булып калды да. Остазсыз ярамый, өйрәтүчесез булмый. Тереме ул үлеме, сәнгатьтә син олылаган, син табынган, юлыңның дөрестлеген алар иҗаты белән дөресли торган якты шәхесләр булырга тиеш. Кем белән алыштырдым мин Баязит абыемны? Күңелемнең саф хисләрен кем каплап китте? Теге уңышсызлыгымның ачысына гаепле итеп, нигә мин аны гына саныйм? Бу бит чиктән тыш хаксызлык, кешелексезлек. Ул бит бары яхшылык кына теләде. Ул мине хак юлга төшерергә омтылды. Менә соңгы әсәрләремне ул укымаса да, күңелдән генә мин аларны аның үткер күзе белән карыйм. Минем алдагы һәр сулышымда аның рух көче сизеләчәк. Менә шул улпат ир авырып ята. Алай гына да түгел. Ул азамат ир терелеп тормаячак. 60 еллыгына без, яшь драматурглар, җыелып бүләк иткән сәгать аның соңгы минутларын җыя. 2-3 ел чынлап күрешмәячәгәннән соң, аның бер аягы белән кабер ягасында торганын белгән хәлдә, мин аның катына барырга тиеш. Тиеш кенәме сиңа? Бурычлы. Әгәр аз-маз гына намус, гаделлек, өлкәннәр алдындагы бурыч турында уйлансам, хәзер үк 1 минутта тормыйча аның янына йөгерергә тиеш. Вак-төяк үпкәләшүне онытырга да йөгерергә. Тизрәк, тизрәк. Тиешен тиеш тә. Нигә сөрлегеп калдым әле? Алдашуны, хыянәтне кичермәгән, астыртыннарны, ялагайларны сөймәгән сизгер жан катына хәзер ни йөзем белән барырга? Яшәешнең һәр төрле мизгелләрен, күтәрелешне, йыгылуны уртак кичереп уздырган, бергә чакта бер-беребезнең күз карашыннан, ярты сүзеннән, ымыннан тел төбен аңлашырга гадәтләнгән кешеләр бүген очрашсак, ни җаен табып, нинди сихри әмәлләр кулланып, чын уйларыбызны яшерербез. Ни рәвешле, нинди сүзләр табып юатырмын мин аны? Минем юатуыма тәгаен мөхтаҗмы ул, әллә аңа башка сүзләр кирәкме? Уйласам, башым чатный, акылым җитми. Бармау дуңгызлык, аннан да шәкрәк. Барсаң, нишләргә? Әллә соңгы очрашкандагы сыман гамьсез уйсыз булып кыланыргамы? Мөнәсәбәткә үзе шундый юнәлеш бирде бит. Сабан туенда йөгерешкә катнашып булмас кебек быел, диде. Ширли башлаган заманда әйтелгән сүз лабаса. Теле шулай диде. Ә күзләре? Карадыммы шул чак күзләренә? Хәтерләмим. Әллә гадәтемчә үзем турындагы уйларга өстенлек биреп, аның күзләренә карарга да вакыт калмадымы? Нигә соңгы вакытта кеше күзенә туры карарга базмыйм? Минем ни гаебем бар? Әйе, шулай итәргә кирәк. Тотарга да, барып керергә. Юк бар сүз сиптереп, дөньяның артына тибеп яшибез дигән кебегрәк чыгып китәргә кирәк булыр. Иң ансаты шул, мөгаен иң дөресе дә шулдыр. Анысы алай да, ул байтактан хәл эчендә ята. Ул мине көтеп 1000 тапкыр уйлангандыр. Кадыров
сине телгә алмый дип шакса да, ышанмыйм мин аңа. Бәлки Кадыйров күз алдында телгә алмагандыр. Булай оныта алмый ул мине. Синең аркада театрдан китте бит ул, диделәр миңа соңыннан. Бәлки шулай да түгелдер, бәлки шулайдыр да. Дөреслекне аның үзеннән башка кем белә? Бәс шулай булгач, ул минем беренче сүземә үк тәүге күз сирпелешемә диккать итәчәк. Кул хәрәкәтемнән ясалмалыкны, ирен кыймылдавыннан йыгышсыз хәйләмне, ясалма сүзләреннән аның язмышына салкынлыгымны, битарафлыгымны аңлап алачак. Ширле кешегә туп-туры берни әйтергә ярамый диләр. Кешенең актыккы якты минутларын каралтырга ярамый, диләр. Моны бит исәннәр, монда калучылар әйтә. Анда китүчеләр соңгы секундларында нинди теләкләр белән ашкынып ятуларын, нинди уйлар уйлап еракка ашуларын борылып кайтып сөйләмиләр. Без ялгышмыйбызмы? Үз хәтеребезне генә саклап алардан чынлыкны яшермибезме? Булай да тормыш куша, әхлак мораль нормалары шуны таләп итә дип, борынгылар шулай өйрәтә дип, атлаган саен бер-беребездән чынлыкны, чынны яшереп гадәтләнгән гынахлы җир уллары, инде иң ахыргы, иң соңгы форсат барында нигә чынны сөйләргә, хакыйкатьне аңлашып калырга талпынмыйбыз? Игътибар итегез. Күңелебезнең ничә процентын гына без башкаларга ачабыз? Адым сайын ялганлыйбыз лабаса. Бу очракта алдашу кем өчен кирәгрәк? Дөньялыкта әйтеп бетерә алмаган сүзләреннән мәйтнең гәүдәсе шул чаклы авыр була, дип юкка гына расламыйлардыр ич. Белмим. Ничә еллар бер теләктә, уртак уйда яшәдек. Ничә еллык гомеремнең күп серләренә ул гына шаһид. Минем фикерләремнең ачыкларының да, яшертеннәренең дә сакчысы ул. Әгәр терелмәсә, гомеремнең иң бай, иң кызыклы, иң әһәмиятле елларын ул үзе белән алып китәчәк. Яңадан андый кызыклы гомер әйләнеп кайтыр дип өметләнмим мин. Ул китсә, мин үз чиратымда аның гомеренең иң кайнаган елларын, төшүен дә, менүен дә үземдә саклап алып калам. Кем өчен? Кемнәр өчен? Икебезнең гомер уртасына басып уйлана торгач, сискәнеп киттем. Без бер-беребез хакында шамасыз күп, җаваплылыгыннан куркырлык дәрәҗәдә күп беләбез икән. Моннан берничә еллар элек без кулга кул тотынышып яшәгән чакта авырган булса. Тукта, тәүбәгә килергә ниятләп, көфер сөйләмимме мин? Бергә шаклар булса да, аның авыруын җиңләйтә алыр идемме мин? Нинди ысул белән, нинди тылсым белән? Җиңләйтә алмас идем мин аның хәлен. Әмма безнең мөнәсәбәтләр икебез өчен дә ап-ачык булыр иде. Гомумән, табигый сайланыш законнарын онытып бетермичә, эш мөнәсәбәтләре билгеләгәнчә, башкалар куйган чиннарга карап, шуңа табынып яшәү нинди ансат бит ул. Чиннар, дәрәҗәләр, законнар, погоннар, катыргылар, буранлы юлдагы маяклар кебек кешенең яшәеш хәрәкәтен җиңләйтәләр. Әгәр шулар билгеләнеп куелмаса, бик күп адәмнәр кемгә ничек карарга кирәклеген белә алмыйча, буталышып бик тиз һәлак булырлар иде. Булай яшәү ничек җиңел? Олыларга буйсынасың, баш иясең. Яратмасаң да, алар сине ярата дип уйлый, чөнки әхлак шулай куша. Үзеңнән түбәннәргә мөнәсәбәтне сайлап алганда ярый. Монда син үзең сырт өстендә тишекле сөяк. Сиңа хөрмәтне киметеп карасын берәрсе. Хәзер казасын күрәчәк. Кеше яши. Гомер иткән саен күңеле хуш күргән, йөрәге сайлаган дуслары азая бара кешенең. Әти-әнисе, туганнары, кан кардәшләре ерагаялар, җан дуслары читләшә. Аның янәшәсендә эш хезмәт дәрәҗәсе билгеләгән, казанган чины табып биргән, торак урыны уртак булган очраклы кешеләр урын ала бара. Мин дә шул ук тормыш баскычларын узып барам. Гәрчә Баязит абый эшкерсез киңәшчем, риясыз остазым булса да, мин аны да оныттым. Без аның белән мәңгелекнең бөек хөкеме алдында гына очрашабыз. Мәңгелек мәҗбүр итеп китермәсә, яңадан аның бусагасын атлап керер идем микән? Берен китеп, икенчен калганда,
ничек аңлашыргасың? Мәңгелек канун монысына җавап бирә алмый. Монысын һәркем үзенчә хәл итәргә тиеш. Хәзер безнең мөнәсәбәтләр кайсы яссылыкта тукталды? Теге чакта соңгы сүз итеп ул миңа куркак дип кычкырган иде. Соңгы сүздән соң беренче сүз ничек булырга мөмкин? Аның беренче сүзе ничек тә, минеке ничек? Элек барысы да көйле, җайлы булган икән. Ул яше белән дә шактый олы, тормыш тәҗрибәсе белән күп тапкырлар өстен, гражданнар сугышында актив катнашкан, сугышчан Кызыл Байрак ордены белән бүләкләнгән карт большевик, Ватан сугышының башыннан ахырына кадәр сугыш кырыннан чыкмаган артиллерист. Сул кул башында Дутов казагы кылычының изе, тәнендә фашист илбасар минасының яршык эзләре уелып калган. Казак кылычыннан яраланган кулбашы тартылып та ала икән. Тартылганын 2 тапкыр күрдем. Премьера көнендә һәм без соңгы кат очрашкан чакта. Усал телләр мине аннан талантлырак, фантазиягә байрак дип тә йөртсәләр дә, каһәр суккан теге пьеса гаепле. Бер кайчанда мин аннан өстенлек дәгъваламадым. Аның дүстәнә киңәшенә, акыллы ярдәменә, сабыр уйлануларына һәр чак мохтаҗ булып килдем. Без икебез дә ул шул ярдәмне бирә алуына, мин аның эшкерсез сузылган кулын файдага җигә белүемә куанып яшәдек. Яшермим. Баязит абый мин аны яратканга гына түгел, мине Сәгыйд Якушев булганым өчен, талантым һәм ныклыгым өчен ярата дип уйлый идем. Хәзер без кемнәр? Юк, очрашмый калырга ярамый. Тик ничек очрашырга? Сәбәбен ничек аңлатырга? Безнең уртак эшебезгә хыянат иткәнем өчен минем белән сөйләшеп торырмы ул? Бәхилләрме? Куркак дип тагын бер мәртәбә куып чыгарса? Нигә Гали Кадыровны китереп йөртә икән ул? Шул мөртәттән башланды бит безнең бәхетсезлекләр. Кич булды. Кайдадыр бала-чага чыршу килеп качышлы уйный. Кояш офык артына күмелүгә, ал офык өстендә адашкан юлчының өмете төсле зәгыйф, көчсез ай урагы калыкты. Яфракларына кара тут игрә башлаган куе куак арасыннан үзе белән куе, көчле карлыган исе ияртеп, хатыным килеп чыгып, уйларымны бүлде. Ни булды сиңа, Сәгыйд? Нәрсә бар? Авырыйсыңмы әллә? Әлегә юк сыман. Нидер булган? Поезддан төшкәннән бирле байгыш кебек утырасың да утырасың. Ит алып кайтмагансың. Кунак килгәч ит пешмәсә, бит пешәсен беләсең. Минем бит пешәчәк. Ярылма. Килми кунаклар. Бетте. Шабаш. Килеп карасыннар гына. Нишләрсең? Сибереп чыгарырмын. Хай, гайрләнәсең. Ит булмаса, мине ашыйсың. Кыяр тузларга крән кирәк, алмагансың. Кисмәк белешмәгәнсең. Шикәр аралаштырып тиеп куярга да уңайлы савыт юк. Ә монда карлыган шыбырдап куела. Шат витамин бит ул карлыган. Кышын бер стаканын әҗәл даруы күк эзли аны кеше. Татарстанның женшене диләр аны карлыганны. Ә син күпме вакыт йөреп, трай тибеп кайттың. Азына башлагансың син, Сәгыйд. Безне балаларыңны онытып, берәрсенең кочагында булгансыңдыр әле. Әйе, тормыш үзе бик гади нәрсә бит ул. Шулай икәнлеген хатыным исемә төшерде. Мин аңа ачылып китмәдем. Уйларымны аның да белүен теләмәдем. Нигә? Кирәкми, белмәсен. Бер карышусыз, зарсыз аның белән ризалаштым. Әйе, кисмәк кирәк. Әйе, тәпән табарга иде. Әйе, карлыган шат витамин ул. Тазалыкны саклау өчен үтә файдалы. Тазалыкны сакларга кирәк, сакларга. Хатынга ир кирәк булган өчен генә булса да сакларга. Карлыганны кыярга ярамый. Җыярга. Шиләк китер. Нәрсә? Тизрәк шиләк китер дим. Сыер саугандагы кебек шүгәләп, 2 куллап кап-кара карлыганнарны сыдырам. Яшелләре, сарылары, кортлылары да бергә төшә. Бәҗигәч кәкрәйгән яфракларны да айырып тормыйм.
Дәү шилеккә кап караңгы уйларым да берәм-берәм тула кебек. Киләчәк турында, иртәгәге көн турында, үзем турында ныклап, төпле итеп уйланырга куркам. Бер мизгелгә күңелне куркыныч уй били. Әгәр мин бу дөньяда башкарасы эшләремне тамамлаган булсам, бәлки эшемне үзгәнмендер мин. Алыш бирешем бөтенләй калмагандыр. Бала чагаларның күңелле тавышы яңгырап, мин дөньялыкка әйләнеп кайтам. Арада төпчек улымның яңгырауклы тавышы ишетелеп китә. Барыбер уйларым авыр. Микроскопик күзәнәкләрем үземә сизелеп кыймыл-кыймыл сүнәләр. Тик Баязит абыйның якты хатирәсен үзенә алган күзәнәкләр генә һаман тере, һаман сакта, һаман яшиләр. Караңгы төште. Теләсәң теләмәсәң дә, ул сине иртәгәге яктыга алып барачак. Аяз Гыйләҗев. Урталыкта. Икенче бүлек. Узган кыш урталарында почта миңа сәйер бер хат китерде. Кайчандыр мәктәптә укыган заманнарда азмы күпме дус булып йөргән бер егетне кулга алып, Пләтән төрмәсенә китереп япканнар икән. Үзе язганга ышансаң, бухгалтериядә эшләп йөргән чагында зур гына хаталыгы килеп чыккан да, тәҗрибәсезлек дип сыкрый егет. Моңа 12 елны чәпәгәннәр. Адресны каян алгандыр, гомергә күрешмәгән, йөрешмәгән адәм хәзер билгеле инде җылы сүзгә, киңәшкә мохтаҗ. Азмас передача илткәләсәң дә шиксез шатланачак. Башта мин егет турында берни уйламадым. Аның хаты яшьлек хатирәләрен кузгатты. Уку еллары тизелешеп исемә төште. Исәрләрне бер кошак әйбер күтәреп кайтканмын. Банка консерв дисеңме? Һәйбәт сигаретлар, печеньелар, тагын әллә ниләр. Тик дөнья мәшәкатеннән арынып буламы безнең заманда? Көн артыннан көн үткән. Бер вакытны ресторанда акча җитәр-җитмәс кебек күренеп, кесә төпләрен актара идем, теткәләнеп беткән хат килеп чыкты. Теге егетне искә төшердем. Хатны берәүгә дә күрсәтмәдем, йырттым да ташладым. Бер ара уңайсызланып йөрдем дә тынычландым. Күчергәннәрдер аны. Тоткындагы кешенең эзенә ничек төшәсең? Әйтәләрме ни аны? Барсам да очрата алмаган булыр идем дип уйладым. Барылмады шул. Ул көткәндер. Көтүгенәме сиңа? Әллә ниләр өметләнгәндер ул. Язучының сүзе үтә, дуслары арасында кемнәр юк дип уйлагандыр. Прокуратурага кереп, бер җиңеллек китермәсме дип фараз кылгандыр. Авыл кешесе шулай була бит ул. Яшьлек, балалык дуслыгын мәңгелек дип таный. Минем кем икәнлегемне, кемгә әйләнүемне белмәсә дә, һаман өметләнә. Яңадан язмады. Хатын кулына килеп эләгер дип куркып йөргән идем. Минем хатынның кирәккә кирәкмәскә борын тыгарга яратуын искә алсак, тотар иде дә үзе китәр иде теге егетне эзләп. Үзе дә инде рәтле чакта килеп кергән булса, түремдә утырыр иде теләсә. Әнә, Идел ярында дача, рәхәтләнеп яшә, кунак бул. Килгән кунакны сыйлый беләбез анысы. Сынатканы юк. Ни гаҗәп диген. Бүген иртән күзем ачылуга, исемә кылт итеп шул егет килеп төште. Каян шундый вак-төякләр хәтердә сакланып кала диген. Урын алып торалар ишаларында, мине шүплиләр. Булганда биткән бит инде югыйсә. Ул бөтенләй башка кеше, башка шартларга куелган, җәмгыять читләштергән элемент. Ул минем тормышны аңламый, мин аныкын. Чит кешеләр ичбез. Бөтенләй бер-беребезне белмибез. Кайчандыр уртак тормышыбыз булган икән, яшидек без ул чагында. Сайлау мөмкинлегебез юк иде. Шулай да, хәзер барысы өчен бергә үкенеп ятам. Барсам ни булыр иде? Яңа дөнья, яңа кешеләр күрер идем. Тавык тырманса җим таба, бәлки берәр темада килеп чыгар иде. Барылмаган шул. Авырып ятуын ишеткәч тә нигә шул сәгатьтә Баязит абый янына йөгермәдем икән? Ичмасам, Гали Кадыровны очратканчы күрешеп калган булсак, кешеләрчә гади итеп сөйләшә алган булыр идек.
аңа да, миңа да җиңелрәк булыр иде. Ә хәзер сәгате минуты белән эш авырлаша бара. Кичә Гали Төнтек тагын аларга барып кергәндер. Мине калада күргәнен бәйнә-бәйнә сөйләгәндер. Шул чак тәрәзә каршымда кемнәрдер күңелле шаулаша башлады. Шут-шут үбешүләр, кул кысышулар китте. Хатыным күгәрчен күк гөрелдәде, ят ир кеше калын тавыш белән аны мактады. Яшәргәнсең, шибәрләнгәнсең, диде. Ә мин ятам һаман, кузгаласым да, кымшанасым да килми. Миндәге үзгәреш кичәле бүгенле генә башланмады ич. Бер Баязит абыйга гына түгел, бар таныш белешләремә, якыннарыма, туганнарыма, үземә карашларым, мөнәсәбәтем бөтенләй башкага үзгәрмәдемени? Кем анда шулай ярла-ярла көлә? Байдан бирле колакны тырный. Ишек яктысында хатыным пәйда булды. Ни бар анда? Ни бүләсез? Сәгыйд, тор, кунаклар! Нинди кунаклар? Беркемне кертмә, йөрмәсеннәр. Миндә йогышлы шир, грип, бума, шума хастасы. Юк, ширле түгел. Хәзер үк Баязит абый янына чыгып китәм. Хатынымның коңгырт, түгәрәк күзләре миңа ышанмыйча карый. Шулай да ул җитдиләнә. Ярамас, Сәгыйд, ди. Нигә ярамасын? Торам да китәм. Кунакларны ку ярамас дим. Баязит абый янына бармыйсың ич син? Барам. Кунакларга ни дияргә? Тап бер әмәлен. Урманга керсеннәр. Кайынлыкта гөмбә күп диген. Я кимәне алсыннар. Алар янына чык, күрен. Ширле димиш, хаста. Төшкә кадәр бер кая чыкмадым. Берәүгә күренмәдем. Төш турында тимер юлчылар кибетенә ипигә барырга туры килде. Нишлисең? Корсак ашарга сорый. Кибет ирак түгел бездән. Шоссе буйлап барсаң 15 минутлык юл. Ипи салынган сумкаларны селки-селки күршем белән кибеттән кайтып киләбез. Шофер ул, әйбәт егет. Редакциядә эшли. Ял итә, бер яртында кыстырган. Сүзсез генә барса ярамаганмы? Сөйләшергә үк тотынды. Сәгыйд, син ишеттеңме? Ишеттем. Беләсеңдер инде? Беләм. Егет авызын ачып туктап ук калды. Барын ишеттем, бөтенесен беләм. Баязит абый ширләгән дип әйтергә җыендыңмы? Шул, каян белдең? Адымнарымны кызулап тизрәк аның яныннан сыздым. Тагын 2 көн үтте. Минут, секунд узган саен, очрашуның 2 як эчендә читенләшкәнен ачык тойган хәлдә, башымны юләргә салып, һаман нидер көттем, бер икеләндем, бер тәвәккәлләдем. Булай дип уйладым мин. Була, шундый хәлләрдә бик була. Сау чагында теге яки бу кеше белән әйбәт кенә исәнләшеп, хәл-әхвәл сорашып йөргән буласың. Ул кеше җир куенына мәңгелеккә иңгәч, әлбәттә, кызганыч авыр була, әмма күңел артык сызланмый. Жан тамырлары битараф кала. Мондый очракта акыл сатып, төшләнеп туру кирәкме икән? Һәр адәм баласы кызганыч. Әллә кайларда җир тетрәп, сулар ташып, меңнәрчә корбаннар ясый. Бик зур бәхетсезлек, корбаннарны һәм калганнарны кызганасың. Җир йөзендәге һәр җан иясе сиңа кардәш, әмма ни кылмак кирәк? Мәңгелекне хөкеме аяусыз, хәрәкәтнең асылы бетү, үсешнең нәтиҗәсе алмашу дип раслый диалектика. Барыбызның да аяусыз соңгы юлга чыгасы бар. Кеше гомере буе мәңге яшәүне хыял итеп яши. Мәңге яшәү өчен ул жан юаткыч чараларын да уйлап тапкан. Үзе үлсә дә, якты көндә аның теле, гореф-гадәтләре, нәселе, эш-хезмәт нәтиҗәләре кала. Шәһәрләр кала, уртак авыллар кала, уртак күк кала, уртак идел кала, Әпипә кала, Галиябану кала, Тукай, Сәйдәш, Җәлилләр кала. Шуны да ачыкладым. Баязит абый минем өчен сирәк дәрәҗәдә кадерле кеше. Изге зат икән. Безнең 10 еллык гомеребез уртак. Баязит абыйдан безнең 10 еллык уртак гомеребез кала. Әгәр минем аның үзен кадерләргә күңел җылылыгым җитмәсә, мин әнә шул үзебезнең кадерле уртак гомеребезне бәяләргә тиешмен.
10 ел. Күңелемнең юрга тайдай уйнап шапкан шаклары, өмет белән озатылган тынгысыз кичләр, сүнмәс дәрт белән каршы алынган нурлы иртәләр, дөньяның дүрт ягында иңләрдәй булып тирбәлгән якты хыялларым, яшибез дип Казан урамнарыннан, эшлибез дип театр баскычларыннан дөп-дөп басып, йөрәк кагып узган мизгелләрем. Бассам идән бөгелә, таянсам өстәлләр шыгырды иде. 3 көн рәттән йокламый идем, айдай балкып актерлар каршысына килеп баса идем. Менә сез сораган төзәтмәләр, карагыз мин нинди сүзләр таптым. Тыңлагызчы, нинди фикерләр кузгаттым. Ул өйрәтте бит мине буларның барысына да. Ул буш бугазлар кебек адым сайын эш, хезмәт димәде, эшләп күрсәтте, хезмәт итеп күрсәтте. Кара инде, аның студиясында укыган кызлар кем булды? Егетләре кая үрләде? Ул барыбызны да аңлады, белде, таныды, хуплады, ярсытты, көч бирде. Тугры өлкән дусның фатихасы кай чагында дөнья бәясе торырлык булмыймыни? Һәм шуларның барыннан да соң кискен хөкем. Куркак. Мин аңа хыянат иттемме? Үз-үземәме? Тагын бер төн үтте. Уянгач та беренче сүзем шул булды. Әгәр бүген дә бармасам, нәселем корысын, әткәм кушкан Сәгыйд исеме миңа харам булсын. Күрше, ничек каргана белә башлаганмын. Ул иртәдә омтылышым нык, теләгем туры булса да, уйларым тулысынча бер эзгә төшеп җитмәделәр. Сөйләшер сүзләр ачыкланмады, ә монда җил уңаена ышанып кына юлга чыгарга ярамый. Һәммәсенә әзер булырга кирәк. Мин исә башым авыртып, мием гүләп, аңгырайып тордым. Әйләнчек сарык сыман бер урында таптандым. Һәммә бүгеннән кичектерергә ярамый. Мөмкин дә түгел. Баязит абый тоткындагы мәхбүс түгел. Ул егет рәшәткә артында акыл җыеп утырыр да кайтыр. Яшәр. Инде бүген дә бармасам, бетте. Очрашу турында күңелдән кат-кат репетицияләр ясап азапланган кебек, ул да мине каршыларга күптән әзердер. Соңгы вакытларда ул сүз ямсыз кушамат кебек колагымны тырнаса да, мине Баязит абый шәкерте дип йөртәләр бит. Кадыров та шул сүз белән кадап китте түгелме? Барам. 7нче троллейбуста Баязит абыйлар тукталышын, Совет мәйданын узып та киткәнмен. Төшкәч борылып акрын гына җәяү килдем. Тукталышны узып баруымны сизгән идем. Аякларым ишеккә тартылмады. Ишемдәге исемсез көч очрашуны һаман кичектерергә тели. Ераккарак этәрергә тырыша иде. Нигә? Тугры каты хөкем ишетермен дип куркам ул. Бер кат ишеттем инде мин аны. Әллә хөкемнең хәзергесе элеккедән дә катырак булырмы? Хөкем үткәндә кылган эшләреңнең табигый дәвамы гына иш. Хәзер үкенүдән ни файда? Акрын гына атласам да ишеккә якынлашам. Әнә ул ишек. Ачык ишек. Кирдем, атлыйм. Шактый ишле аяк тавышлары ишетеп туктап калдым. Күтәрелеп карасам, ни күрим? Берничә кеше өске катка менеп баралар. Арада Гали Кадыров та бар. Нигә бик күп җыелганнар алар? Нигә шулай сүзсез кырыс тантана белән атлыйлар? Әллә мин соңга калдыммы? Үлеме, тереме? Мәгәр мин шаһитлар алдында очрашырга теләмәс идем. Борылдым да чыгып киттем. Бу йортта тагын танышларым бар минем. Шәһәр башкармасы әһелләре сәнгать кешеләренә эре панельле йорттан квартира бирергә яраталар. Театр эшлекләренә моннан 5-6 ел элек фатир иләшкәндә байтагысының бәхетләре шушында булды. Баязит абый белән бер үк подъездда 3нче катта халык артисты Камалов. Ә менә уңда соңгы подъездда 1нче катта Гайфи Бикмуллин яши. Талантлы кеше иде Гайфи. Минем теге яманаты чыккан пьесамда баш рольне башкарды. Хәзер ул да театрдан китте. Клубларның берсендә үзешчән сәнгатьне җитәкли дип сөйлиләр. Минем пьесаны уйнаганчы ук театрда аның хәле шәптән түгел иде. Телгә үткән, таланты чамасыз.
Талантлы кеше исә талантсызларның күзен кыздырып яши. Китте Гайфи театрдан. Телевидение, радио тирәсендә тамак хакына эшләп йөргәндә очраткалы идем. Хәзер күптәннән күрешкәнебез юк. Әлбәттә, кичә булса мин аларга аяк та басмас идем. Ишек катыннан салкын гына узып китә алган булыр идем. Бусагасыннан атлап кирип, Гайфигә кулымны бирмәс идем. Без аның белән начар аерылыштык. Ызгышмасак та, аннан ким булмады. Бүген менә нык-нык басарга тырышып, алар ишегенә таба барам. Минме бу? Кем янына кирип барам? Нигә? Хәер, минем максатым бик нәни. Гали Кадыровлар киткәнче, качып-пусып торыр урын кирәк хәзер. Кадыров белән очрашуга караганда, Гайфи белән күрешү хәерлерәк. Дөрес, Гайфинең өйдә булуы, гомумән, алар квартирасында жан иясе булуның ихтималы аз иде. Ярым караңгы баскычларда әдәм заты күренмәде. Борыннарны ярып тынчыган кәбестә исе генә килә иде. Звонок тимәсенә тиеп киткән булдым. Эштә шылт иткән тавыш ишетелмәде. Ишеккә кагылмадылар. Инде батырайып катырак итеп тагын шалтыраттым. Бу юлы кеше барлыгы сизелде. Сорамый нитми генә тишектәге ачкычны бордылар. Ишекнең теге ягында яшь кенә мөлаем кыз басып тора иде. Ул мине танып илмайды. Мин дә аны хәтерләргә тырышып, аксыл чәчләренә, яшькелт су төсле күзләренә карадым. Әйе, минем дә бу кызыкайны күргәнем бар. Һаман теге пьеса заманына әйләнеп кайтырга туры килә. Ниләр генә кыйланып бетермәдек бит аны әзерләгән көннәрдә. Көнне-төне театрда ятугына җитмәгән. Ял көннәрендә әле бездә, әле Гайфиләрдә җыйналабыз. Иртәдән кара төнгәчә һаман рольләрне кычкырып укыйбыз. Карлыкканчы бәхәсләшәбез. Шул чагында ишетелер-ишетелмәс адымнар белән почмактан почмакка шушы кыз йөрде түгелме соң? Гайфи абыең өйдәме? Дип сорадым кыюланып. Эштә, диде кыз, һәм мине ашыгып бүлмәгә чакырды. Кирегез кер, Сәгыйть абый. Урнаштым ул, дип сорадым керә-керә. Эшләп йөри, диде кыз шактый сөенеп. Кызның исемен онытканмын икән. Нәфисәме, Галияме, әллә Зәкияме? Түгел. Кем иде соң? Үзәк универмагта сатучы булып эшли дигән иде аны Гайфи. Бик дефицит чакта санаты транзисторын шушы сеңлекәше аркылы алдырдым дигән иде. Көнләштергән иде безне. Хәзер санатылар белән кибет тулган. Заманында артист халкы аның өчен үлә иде. Мин дә аларга ияреп кызыгып йөрдем. Исемен хәтерли алмадым. Булай сөйләшергә сүз юк. Эзләргә иренгеш иде. Гайфи турында салкын гына аны-моны сораштырып утыргач, кузгалып ишеккә борылдым. Кызганыч, тәрәзәләре ишек алды якка карамаган. Тегеләрнең китү-китмәүләрен күреп торыр идем. Кыз каушады, кыюсыз гына мине туктатты. Ике бите дә алланды. Чак кына утырсагызла, Сәгыйть абый. Аның бу самими үтенеч сүзләре күкрәк тирәнлегеннән калтыранып, үзәкне өзеп чыкты. Мин кызга гаҗәпсенеп, кызыксынып карадым. Кара-каршы утырдык. Мин диванда, ул журнал өстәле янында, урындыкта. Утырабыз. Ике арабызда илче булып әлеге таркау күз карашлары гына йөри. Арадагы 2 метр бушлыкны шулар гына тутырып тора. Нинди рәхәт шулай сүзсез, уйсыз, бер-берең алдында бурычсыз утыру. Без ят кешеләр. Бер-беребезне белмибез дә диярлек. Аның исемен онытуымда бәхет. Мине бу ишеккә нинди җилләр ташлавында, минем ми күзәнәкләрен нинди мәддәләр тетрәтүен дә белми ул. Без ят кешеләр. Нинди бәхет шундый минутта каршыңда ул сине, син аны белмәгән кеше утыру. Бу инде Баязит абыйның хәле ничек дип сорамаячак. Без поезд вагонындагы очраклы юлдашлар кебек җыен юк-барны олы итеп рәхәтләнеп сөйләшә алабыз. Без бер-беребезне үкенечсез генә алдый да алабыз. Без яңадан бер вакытта да очрашмабыз. Сүзнең теләсә нинди, иң пүчтәге дә безгә ярап тора. Теләсәк,
жыл якка китәргә әзерләнгән кошлар турында гәп куертабыз. Теләсәк, базар бәяләре, кинолар, модалар турында, шүпшар сүз сөйләп, оеп утырудан да зур бәхет бармы икән бу дөньяда? Сискәнеп киттем. Кызның куллары зур, көчле икән. Кемдер берәү бу нәфис гәүдә артына качкандыр да, кулларын аның кызыккыч тез йомырларына куйган төсле. Калкынып, үрелеп карадым. Аның яшькелт су төсле күзләре белән очрашкач, олы куллары онытылды. Тик кыз минем нидән сискәнгәнлегемне аңлаган сыман, кулларын өскә күтәрде. Сул ушын уң кул аркасына терәп, күпер ясады. Терсәкләрен тез өстенә куеп, ияген шул күпергә куйды. Ял итә. Тәне дә, жаны да ял итә. Бәхетле, вайымсыз, кабатланмас татлы яшьлек. Безнең арадагы нурлы бушлык кими бара төсле. Мин калкынып алам, ул иелеп куя, ләкин без аңа карап бер-беребезгә якынаймыйбыз. Ул бөтенләй башка нәрсәләр, күңелемдә күптән онытылган чит нәрсәләр турында уйлый булыр. Кыз кеше ни турында уйласын? Матур күлмәкләр, йылтыр кулак алкалары, танцлар, киноартистлар, чигешләр турында уйлый булыр. Һәм һичшиксез, әйбәт, җайлы кияү табу турындадыр уйлары. Мин аның яшькелт күзләреннән бөркелгән гаепсез гөнаһсыз җиңел, татлы уй дулкыннарында шайкалып ял итәм. Аның тыныч, тигез карашы шул кадәрле иркәли мине. Күзләрем йомылып, диван аркасына башымны салдым. Бер дә күренмисез, Сәгыйть абый. Тәрәзәләрегез ябулы бит. Өй җиһазларын кояш алмасын дип тәрәзә өлгеләренең күбесе саргайган газеталар белән томаланган иде. Кыз ияген күпердән алды. Куллары кая барырга белмичә, әле алсу яңак, әле аксыл чәч тирәсендә буталышып йөрделәр дә, тагын йомры тезләр тирәсендә ипләнделәр. Сүзсезлек артык озакка сузылды. Я чыгып китәргә, я нидер бытырдарга кирәк иде. Сизгер кыз сүзсезлекнең сәбәпләрен эзләнә башласа, нишләрсең? Кыз минем алар квартирасын тирән дот итеп сайлавымны, дошманнарымнан кашып ятуымны белмиш. Иренеп кенә, «Һаман эчәме?» дип сорадым. Юк дисәм дә була, әйтмәгәнем булсын. Аш казаны белән бик интекте, больницада ятып чыкты. Райля апаң киләме? Нишләп ирсен ди? Бер аерылгач. Шулай да байтак гомерләре уртак иде. Уллары бар, Тәлгать ни хәлдә? Мин Гайфинең карлыгач кебек сылу, нәзакәтле һәм үтә сизгер хисле кара хатынын, сөрмәле зәңгәр күзле бердән-бер уллары Тәлгатьне хәтерләдем. Райля ханым врач булу өстенә халык театрында күренекле генә актриса иде. Тәлгать әнисендә, әни янында ничек булсын? Яхшы. Быел менә укырга керә. Гайфи абый аларга барып йөри бугай. Анысын анык белмим. Икебез ике бүлмәдә яшәсәк тә, без бит аз сөйләшәбез. Барып йөриме? Әйттем бит, уртак гомер тиз генә аермый ул кешеләрне. Уртак гомердән тиз генә баш тарту авыр. Туктале, ни сөйлим мин? Сәгыйть абый. Әу балам. Хәтерегездәме? Баязит абый бик күптәннән көндәлек дәфтәрләр алып бара иде. Бер чакны шул, аларның барысында сезгә васыят итәм дигән иде. Сез дәфтәрләрне барлап, карап чыгарга тиеш идегез. Мөмкин булса, шуларны дөньяга чыгарырга вәгъдә иттегез. Хәтерегездәме? Мин кырт чаккан төсле сикереп тордым. Ни белергә телисең син? Былай гына сорадым. Әллә Гайфи алдында мактанып ташлаганмын инде? Әллә башка берәүдән ишеткән? Каян белгән бу кыз ике арадагы серне? Әйе шул Баязит абый, язмаларымны барлап, карап чыгарга вакытым җитми. Хәлдән килгәнен тәмамлармын. Синең өлешкә дә зур эш кала, Сәгыйть, дигән иде. Мин онытып бетергән нәрсәләрне каян хәтерли бу кыз? Күрер күзгә чеби генә булса да, сорауның берәгәйлесен бирде. Сүзне тиз үк башкага бордым. Нигә сөйләшмисең Гайфи абыең белән? Сез дә сөйләшмисез ич. Килмисез дә. Турайып утырдым, кызга карадым. Без бөтенләй башка мәсьәлә. Хәзер безнең рольләр алышынды. Ул текәлеп миңа карый, ул миннән җавап көтә. Аңлатып бирүне сорый. Ике арадагы рәхәт бушлык кинәт дулкынланды.
арага Баязит абыйның көндәлекләре, гайфи язмышы килеп буталды. Урынымнан торып, стенада эленеп торган гитара янына килдем. Ширткәләгән булдым. Шунда универмагта эшлисеңме һаман? Дидем мин кинәт. Юк. Әлегә балалар дөньясында. Элек ул кибет универмагның филиалы иде. Хәзер 2 хуҗалык итеп айырдылар. Мин бүленеп калдым. Ошатмыйсың сыман. Аның ошату-ошатмавы миңа ни пычагыма, ни лыгырдыйм мин, тозсыз. Универмагка элекке эшемә кайтырга йөрим. Кыз сорауларымны көтеп торган кебек, күтәренке тавыш белән җавабын бирә барды. Сөенде. Радио товарлардамы әле син? Икебез дә шкаф өстендәге санатыга карап алдык. Түгел, мин пластинкалар бүлегендә идем. Ә хәзер? Ул ушына яшереп кенә көлеп алды. Малайларга, кызларга баш киеме сатам. Баш буенча квалификацияле белгеч инде син алайса. Ул кычкырып ук көлеп җибәрде. Аның көлүе үтә яңгыравыклы, үтә кызык, куанычлы, дәртле икән. Кинәт көлеп җибәрде дә, көлүен тотып калырга теләгәндәй, бөтен гәүдәсе белән алга талпынды. Эх, Сәгыйть абыем, сез безгә килеп йөргәндә күңелле иде ичмасам. Өй гөрләп тора иде. Кеше килгәнне бик яратам мин. Ә хәзер телемә тилшә чыккыры. Бер дә юктан хәзер, элек дип сөйләшәм. Хәзер өебез буш, тып-тын. Гайфи абыйга ияреп кайткалыйлар. Танылмый калган генийлар, кыяфәтләрен югалткан суалчаннар мүкәләп йөриләр. Килеп булмый шул. Элек безне эш берләштерә иде. Сезне эш кенә берләштерә идеме? Кызның битләре тагын алланды. Мин башкачарак уйлый идем. Дуслыгыгыз гомерлек дип белә идем. Безнең арадагы бушлык тагын хәвефле дулкынланып, шайпалып алды. Бу кызы яктыгы минем кая һәм нинди уйда баруымны сизенәм әллә? Үзен кызык иттем. Сорауын җавапсыз калдырдым. Бераз арабыз суынганны көттем дә, синдә ни хәлләр? Дип сорадым. Безнең нәрсә булсын? Диде ул тагын да яктырып. Менә сезнең тормыш кызыклы ичмасам. Кемгә ничектер, диде мин беренче тапкыр чын күңелемнән. Күрше тавыгы күршегә каз булып күренмиме икән? Мин бит сезне беләм. Рәхмәт. 40-ка җиткән кешенең хәлен белү өчен үзең дә шул яшькә җитү кирәк. 40-ка аяк баскан язучының хәлен белү авыр. 40 яшьлегең тарихның кайсы елларына туры килүе мөһим. Минем тормышта ис китәрлек берни юк. Гап-гади көнлекчемен. Ул миңа ышанмыйча, әмма тирән кызыксыну белән карады. Мактатасыгыз киләме, Сәгыйть абый? Киләдер дә, синең кулда мактарлык дәлил юк. Дәлилнең мин ышана торган булуы да шарт бит. Ул улыларча хәйләкәр генә елмайды, балаларча күзен кысып куйды. Мине надан бер кибетче дип уйлыйсыз инде. Дөнья хәлләреннән хәбәре юк дип беләсез. Куркытма мине, зинһар. Баязит абый кебек акыллы һәм таләпчән кеше үзенең йөрәк каны тамган көндәлекләрен гади көнлекчегә ышанып тапшырыр идеме? Гомердә ышанасым юк. Бу юлы мин кызарындым бугай. Барын да хәтерлим. Бүгенгедә исемдә. Спектакль беткәч, премьерада сез сәхнәгә чыктыгыз да, нигәдер күзлегегезне салдыгыз. Мин артистлар төсле кыланып, кулларымны кушырып кызга башымны идем. Әмма елмаюм айрата ясалма чыкты. Ул сүзен ярты юлда бүлде. Күктә Салават күпере ашагына йөргән чакларым. Менә бүген исемсез кыз да шул спектакль өчен мине мактарга тели. Ә минем аңа тамчы да исем китми. Киресенчә, ярсып хурланам, үлеп гәрләнәм. Әйтерсеңлә мин гомеремдә шул пьесаны гына язган. Аның даны миңа 1000 бәлә булды инде. Ни генә язсам да хәзер бер иш иптәшләрем шул пьеса белән чагыштырып карыйлар, шуның нәтиҗәсе белән үлчиләр. Әйе, бу әсәрдән начар түгел Сәгыйтьнең, әмма тегесеннән кайтышырак. Теге әсәр бит ул, теге иштәсем килми. Теге пижоннар Баязит абый яныннан ычкындылармы икән? Югыйсә бу кызы янында шыдар әмәл калмады. Әгәр китмәгәннәр икән,
Керергә ярамый, кирәкми. Ата казларны тавышландырып йөрүдән ни файда? Кинәт мин Гали Кадыйров турында уйладым. Шактый күрешми торганнан соң аның беренче сүзе ни булды икән? Нинди чырай белән килеп керде икән Баязит абый катына? Үзеңне үзең гади һөнәрче кәсепченең дә иң вагы көнлекче дип атау нинди кыен. Эш тормышыңны тамак хакына хезмәт итүгә тигезләү иҗат кешесе өчен үлемгә тиң. Хурлыклы яман сүз, дигет белән буялган исем. Күңелемнән генә, юк, мин андый түгел, мин алай яшәмим, мин көрәшергә телим, бирешмәскә телим, дөньяны яктыртасым, яхшыртасым килә, дип кычкырсам да, соңгы вакытларда әрнүемне сиздермичә генә мин үземне көнлекче язучы дип таныштырам. Дөньяның кайсы почмагында күңел өчен ышык урын барсың? Юк ул ышык урын, юк, беткән. Тизрәк моннан да чыгарга кирәк. Сүз тәки әллә кайларга юл ярып кирип китәр, чыга алмассың. Сау бул, сеңлем. Кызый бу юлы мине туктатырга кыймады. Маңгаен җыерып сәбәп эзләгән иде, тапмады. Ярым караңгы коридорга күз текәп, ишек яңагына сөялеп узатып калды. Аның яшькелт күзләрендә сагыш иде. Аяз Гыйләҗев. Урталыкта. 3-нче бүлек. Звонокның кара йылтыр төймәсенә сак кына кагылдым. Үземнең төпчек улымның борынына пип-пип итеп басып уйнаган төслегенә. Иштәгеләр мине көтеп шамалап торганнар диярсең. Ишек шунда ук ачылып китте. Ярым караңгылыкта Баязит абыйның хатыны Гөлсәйрә апаның агарынган, талчыккан йөзе күренде. Аның яңак сөякләре калкып чыккан, күзләре суырылып эчкә баткан, булай да очлырак борыны без кебек үткенләнгән иде. Ул мине күреп сүрән генә елмайды. Ут кабызды. Чуар кагаз ябыштырылган стенага сөялеп, ботинкалар салганымны түзем генә көтеп торды. Зал ишеге ябылган иде. Гөлсәйрә апа артыннан кухняга уздым. Кухня өстәлендә шешәләр, дарулы вак-вак банкалар, берничә учма, мин исемнәрен белмәгән кыр үләннәре таратылып ташланган иде. Күренмисең бердә, диде Гөлсәйрә апа, каушаган чырайыма туры карап. О, бусы әле әрләү түгел. Бу йомшак җилнең сыйпап китүе генә. Шулай да мин мөмкин хәтле кызганычрак тавыш чыгарырга тырышып, шулайрак булды инде, дидем. Бушаган да юк диярлек. Язучы халкын беләсез. Җәен кайсы кая таралалар да, Союз тирәсендә өйлеп эш кала. Безне җигәләр инде. Мәскәүдән кеше килсә дә без, чит илдән кунак каршыласак та без чабабыз. Сез ни хәлләрдә монда? Кем турында соравым мәгълүм булса да, Гөлсәйрә апа сабыр гына үзе турында. Тагын еш-еш кузгалып интектерә башлаган баш иянәге турында зарланып алды. Тышта майдай җып-җылы көн булса да, аларның ялтыр лаклы яшел идәннәре шыклы болын төсле сап-салкын иде. Әле бер аягымны күтәреп, әле икенчесен ата каздай тыпырдап басып тордым. Ниһаять, Гөлсәйрә апа минем сорауга туры җавап бирде. Бер көйгә кыштырдыйбыз инде, Сәгыйд. Ишеткәнсеңдер. Безнең хәлләр шул. Баязит абыйны күрәсе иде. Аның да сине күрәсе килә, диде Гөлсәйрә апа, мине тагын да каушатып. Сораштырып та куйгалый. Тик бүген түгел инде, яме? Элек тәмле пәрәмәч, төшек коймак исе килеп торган чиста кухнядан борынга ят дару исләре килә. Нәрсә каралар элеккечә үз урыннарында түгел, теләсә ничек тарау яталар. Гөлсәйрә апа тәрәзә янындагы урындыкка килеп утырды. Нигәдер миңа бөтенләй карамый. Күзе тышта, ишек алдында иде. Бүген ярамыймы? Дидем мин төшенке генә. Бүген кеше бик күп килде. Сәгыйд, абзаң бик арыды. Аннары йокысы да бердә юк,
дару биреп, укол мазар белән генә азрак йоклатабыз. Хәзер менә шул чагы. Йокыда абзаң. Гөлсәйрә апа. Гали килеп киткәннән соң кәефе кырылып кала. Килмә дип әйтер идең, уңайсыз. Үзе генә килми, гел кеше ияртеп йөри. Уңайсыз дип тормам мин аңа. Үзем әйтермен, дидем мин, тешемне шыгырдатып. Син күренеп чыккач аның кәефе ничек булыр? Анысын да кем белгән? Шуңа бүгенгә түзеп тор, ярыймы? Гөлсәйрә апа, дип кабатладым мин аның исемен. Ни сораганыңны беләм, Сәгыйд, сизенәм. Үзеп кенә бер җавап та әйтә алмыйм. Бик кызганыч мәгәр. Дөнья бәясе торган кеше ауды да китте. Мин ышанмыйм, һаман терелер сыман. Үзе дә ышанмый, икәүләшеп өметләнәбез. Килгәләп йөр, Сәгыйд, яме? Ни сорарга теләгәнемне белмәде Гөлсәйрә апа. Минем хакта сүз кузгатамы, сөйләсә ни сөйли дип сорамакчы идем мин. Улларыңны алып кил, Баязит абыең ярата иде аларны. Күңел тулып ташып китте. Телем мондый очракта әйтелә торган юату сүзләрен мыгырдады. Гөлсәйрә апа мине беренче катка хәтле зата төште. Күңелем бераз җылына төште. Әгәр Баязит абый мине гел каһәрләп кенә ятса, Гөлсәйрә апа озата төшәр идеме икән? Сау булыгыз, Гөлсәйрә апа. Хатыныңа Хәдичәгә сәлам әйт. Сез минем килүне Баязит абыйга әйтерсезме? Карармын инде, Сәгыйд. Халык гөжләп торган мәйданны кыйыклап кисеп, трамвай тукталышына чыга башладым. Көн гаҗәп җылы, кояшлы, яфрак очлары тутлана башлаган. Сузан яшь каеннар астында күбәләкләр оша. Янәшәмдә генә үкчәләрен нык ук шыкылдатып кемдер барса да, күтәрелеп карыйсым килми, атлый бирәм. Гөлсәйрә апа мине Баязит абый янына кертмәде. Юкка гына түгел бу. Гали иптәшләрен җыеп шома гына кирип киткән бит әнә. Ә мине ишек төбеннән кире бордылар. Ярамый. Нигә алайса Баязит абыең көтә, дип минем йөрәкне җирсетергә. Тукта әле. Нигә мин гел кирегә сукалыйм? Гел киресен уйлыйм. Авыру кешенең кәефсез чаклары, капризлары аз буламыни? Бүген керә алмаганмын икән, иртәгә күрешербез. Хәзер керү җиңелрәк булачак. Килгән идем мин Баязит абый синең янга, дип киләсең дә керәсең. Янәшәмдә баручы кыз тыелып кына көлеп куйды. Уйлар тезгендә тотса да, кызлар көлгәнен ишетмәслек түгел әле минем хәл. Күтәрелеп карадым. Теге кыз иш бу. Ә син кая барасың? Барыймчы әле, Сәгыйд абый. Гаризамны карамадылар микән? Мәктәпкә дә кагылып чыгасы бар. Мәктәпкә? Кичке мәктәптә укып азапланган булам. Соңгы елым. Шулай икән. Кыз минем янәшәмдә сүзсез генә бара. Мине гаҗәпләндереп, аның яшькелт күзләре туктаусыз елмаялар. Нидер көткән сыман әле тирәнәяләр, әле зураялар. Гайфи абыйсы турында берәр нәрсә сораштырасы киләме әллә? Миннән бер ярдәм, киңәш көтәме? Аның юлдан тайпылып барган абыйсын хак эзгә төшерерлек көч-кодрәт миндә бар дип өметләнәме? Кем дип беләсең син кызый Сәгыйд абыеңны? Теге чакларның нуры сукрайткан синең күзеңне. Уян, кара. Түгел, эшлекле, төпле кеше түгел Сәгыйд Якушев. Гайфине үзгәртерлек кодрәт аңарда юк. Аның үзенә таянырга көчле кеше кирәк, бик кирәк. Ялгыз ярулла сыман яшәп ята бит ул. Өметләнмә, кызый. Менә син, Баязит абый аңа үзенең киләчәген ышанып тапшырырга тели дисең. Бик үк теләми шул әнә, ишек катыннан барып җибәрә. Заманында атаклы әсәр иҗат иткән дисеңме? Итсәсең. Ул әсәр ялгышып кына Сәгыйд күңеленә килеп кергәндер. Тупас, аңгыра бер капитан көне сәгате җиткән мизгелдә Марсельезаны иҗат иткән. Кемдер башка берәү Галия Бану көен җырлап җибәргән. Икенчесе бүрәнә өстенә утырып ак бүре әкиятен сөйләгән. Аңа карап алар атаклы кеше булып китмәгәннәр. Исемнәре эссез югалган. Фәндә, сәнгатьтә гомерләрендә ни барысы бер тапкыр сокланырлык әсәр иҗат иткән кешеләр азмыни? Шуларның берсе мөгаен синең яныңнан барадыр. Нигә бер генә әсәр ул дип сорыйсыңмы? Анысын аңларга синең баш җитәрлек түгел. Кирәкми, төпшенмә. Төпшенмә, яшькелт күзле сылу. Юк, җибәрем. Синең абыеңның тынгысыз йөрәгенә ярарлык ачкыч миндә юк. Синең янәшәңдә күңеле мүкләнә башлаган гап-гади көнлекче бара. Ышамыймы бу сүз сиңа?
Дөрес, миңа да шамый. Тик нишлисең? Хакыйкать һәр вакыт кырыс ул. Трамвай тукталышына җиткәндә генә кемдер арттан кычкырды. Эшкә барасыңмы, Розалия? Розалия бит әле аның исеме, Розалия. Ишеткәнем бар икән, сөйләшеп торганым бар. Тик кайчан иде соң әле бу? Тавышка икебез дә борылдык. Әйе, апа, шунда таба барыш. Апа дигәне аңа карамый да. Муен җыерчыкларын каплар өчен 40 инҗи мәрҗән таккан бу апаны аяклы кибет дип атарга мөмкин. Кыска итләш бармаклары йөзек балдаклар арасыннан күренми дә диярлек. Авызы да кибет витринасы кебек. Зур да, ялтыравыклы да. Ул йотардай булып миңа ябырылды. Тукталдык. Тик апасы яңадан берни сорашмады. Хәтеренә сеңдерергә җыенган шымчы сыман утлы күзләре белән баш аягымны тикшереп чыкты. Кеше эшенә тыкшынырга яратучы симез кабартма иякле гайбәтче бистә исеме искәрмәстән мәгълүм булган Розалия тукталыштагы этеш-төртеш, саксыз яңгыраган тәмсез сүзләр мине акрын гына дөньяга, көндәлек халәтемә кайтардылар. Исемсез чакта кыз серлерәк иде. Хатын-кыз хакында никадәрле аз белсәң, ул шул тиклем кызыктыргыч була. Ярым караңгы бүлмәдә кара-каршы утырганда, буш әңгәмә сугып вакыт кыскартсак та, бу кызый әкияттәге Болгар кызы Туйбикә булып тоелган иде. Хәзер без икебез дә бердәйләр, гади кешеләр, исемле, гади язмышлы Хода бәндәләре. Бер-беребезне беләбез икән. Кеше үзенең чын йөзен кайсы очракларда күрсәтә. Менә Гөлсәйр апа янында мин бер кеше идем. Хәзер Розалия янында бөтенләй башка кеше. Асылы үзгәрәме кешенең? Тойгылары гынамы? Розалияга нәрсә? Бүрәнә ярыгыннан да көлә торган чагы. Йылмая, көн яктысында ул тагын да күркәмрәк, чибәррәк. Беләм, кызлар яктылыкны яратмыйлар. Алар ярым караңгыда, кичке шәфәк нуры уйнаганда матуррак булалар. Бу кыз, киресенчә, гадилеге матурманың, сабырлыгымы? Белмим. Хәер, матур дип тәгаен үзеп әйтергә дә куркам. 40-ны узып барган күзләргә бик күп кызлар матур күренә. Яшьлекләре, сафлыклары белән күзне кыздыралар. Һәр яз сайын, апрель айында, шагыйрь әйтмешли, хатын кызга аяклар үсеп чыкканда, мин бер тетрәнү кичерәм. Ел сайын матур кызлар арта бара кебек. Моның сыры да бик гади. Миннән яшьрәкләр ел сайын күбәяләр. Яшьлек һәр вакыт матур. Ничә яшь сиңа, Розалия? Күп инде, Сәгыйть абый. Шулай ук мени? 19 тула. Ул үзенең 19 яшеннән читенсенгән төсле авырсынып, уялып әйтте бу санны. 19 яшьлек чагы. Шулай да мин аны аз гына олырактыр дип уйлаган идем. Гәрчә 19 яшьлек кыз 19 яшьлек егет түгел. Егет 19да шарт иле. Кыз исә олы кеше була. 19да мин җитлekмәгән бузау булганмын. Анысын хәзер генә аңлыйм. 19. Әллә мин аның аз гына олырак булуын теләгән идемме? Сез үзгәргәнсез дип әйтимме, Сәгыйть абый? Сизеләме? Дидем мин, чигә көмешләремне капшап. Кистереп әйтүе кыен. Трамвайлар килә тора, кеше төяп китә тора. Без калабыз. Розалияның күршесе юантык хатында кала бирә. Сәгыйть абый, диде ул кинәт. Әйдә берәр тукталыш арасы җәяү барабыз. Көн дә матур, сезнең вакыт булса, минеке иркен. Кызның миндә йомышы бар, җитди сорауы. Шулай булмаса, теге агулы карашлы гайбәт капчыгы карап калганда, чит ир белән көлешә-көлешә китеп барыр идем ул. Нигә турыдан-туры шул сорауын бирми ул? Нәрсә көтә? Укыйм дидеңме әле? Үз вакытында укымагач, азапланам хәзер. Үз вакытында нишләп укымадың? Ятимлек читен нәрсә икән, Сәгыйть абый? Мин 13 яшемнән үз икмәгемне ашыйм. Бүтәннәргә ярдәм иткән чакларда була. Мөгаен, Гайфи турында әйтүе булды бусы. Ул тагын шәп кенә көлеп җибәрде. Заманында сыйык чыбык белән чыбыклаучы да булмаган инде. Хәзер андый кеше табылдымы? Табылды кебек, диде ул тагын кызарынып. Ярый, дип суздым мин эшлеклегенә. Сәгыйть абый, әйтеп кара, Розалия. Сез бая уйнап кына әйттегезме? Кайчан? Көнлекче дидегез. Тагын әллә нинди ямсыз сүзләр,
Ошамадымы? Ошау кая? Сез Баязит абый янына килдегез, беләм. Юл уңайында юнсез бер иптәшкә кагылып чыгарга булдыгыз. Көнлекчә алай йөрми, Сәгыйть абый. Вак була ул, күңеле тары була аның. Сезнең чордашлар хәзер дөньяны кулларында тота. Сөйлә, Розалия, сөйлә. Кызыгам мин сезгә карап. Аңлыйм, мине җүләргә санап сөйләдегез ул сүзләрне. Кара син бу кызыкайны. Яшьтәшләрем исеменнән аларның вәкиле булып сөйләмәдем мин, Розалия. Үз хәлемне сөйләдем. Язучының үз чордашларының вәкиле булмавына ышанмыйм мин. Үз буыныгызның бер кисәге ишсез. Шыр сезне юкка гына язучы итеп алга этәргәнме? Ярар, булды, дип мин аның юлына аркылы төштем. Ни пычагыма кирәк булар сиңа, билләһи. Вакыты җитәр. Дөресрәге, син үз чордашларың белән шул вакытка барып ирешерсең һәм барын да аңларсың. Аңламасаң да мең хәер. Тынычрак яшәрсең. Минем хәзер аңлыйсым килә шул. Нигә? Сезнең буын кешеләре арасыннан миңа якын, кадерле кеше юк дип уйлыйсызмы? Кадерле, якын дигән уй күңелемә яктылык сызып үткән кебек булды. Берәр олы кешене сөйгән мәллә бу кыз? Үз яшьтәшләреннән шуңа акыллырак күренәме? Кабаланма, бәхетле яшә. Артыгын белергә теләгән кешеләр бәхетле булмыйлар. Иркен, ваемсыз яшә. Ничек яшәсәң дә, ахыры бер төрле булачак бит, дидем тагын Баязит абый турында уйлап. Ахыры, дип кабатлады ул миңа карамыйча гына. Сез Баязит абый янына кирдегезме? Сихерче мәллә бу кызый, минем уйларымны сизенеп бара. Кирсәм ни булган, дидем мин аның төпченүен яратмыйча. Тиз борылып чыктыгыз. Хәле ничек? Йокыга киткән иде. Гайфи абый да сирәк-мирәк кенә кергәли аларга. Исерек хәлдә мин кертмим. Аяк чагы сирәк була. Бу көннәрдә ару әле. Тагын тукталышка барып җиттек. Трамвайда килеп туктады. Сез ашыгасызмы? Дип сорады ул, талпынуымны абайлап. Әйе, дип ялганладым мин. Вагонга кирдек. Алдарак буш урын бар иде. Кызны шунда утырттым да, үзем арткарак күчтем. Ул бурла-бурла бераз барды да, турып минем яныма килде. Бер башыма күңелсез анда, Сәгыйть абый. Сиңа күңелсез еш буламы? Булгалый, төрлесен күрәбез. Буыннар бәйләнеше турында сөйләгәне исемә төшеп, мин җайсыз гына сорап куйдым. Синең берәр кешене сөйгәнең бармы соң? Ул тагын июнь шәфәгы төсле кабынды. Шулай сорыйлармы инде, Сәгыйть абый? Сөйгән эшең, яраткан кешең булса, нигә күңелсезләнергә? Сөйгән эшеңнең файдалы булуы да кирәк шул әле. Дөрес анысы. Я, ничек? Дип кабатладым мин. Үзем дә белмим, нигәдер ачыктан-ачык кызыксынып. Сөйгәнемме? Бар дип тә раслый алмыйм, юк дисәм дә ялган була. Бар да, юк та. Кызык. Син шибәр. Сине егетләр яраталардыр. Гайфи абый мине ямсыз дип сүгә. Күзең ак ди. Ашуланышасызмы? Ничек кенә әле? Лепелдәгән тавык төсле юаш кына яши белмим мин. Авылда чакта мине Шәтертән Розалия дип йөртәләр иде. Дөрес, әти-әнине күмгәч, бераз басынкыландым. Шулай да Гайфи абыйга худ биргәне юк. Шәтертәп ябышам мин аңа. Усаллыктан бәйләнә дип уйлый ул. Ялгыша. Дөрес яшәми ул. Төзәлергә исәбе дә юк. Шуңа җене кытыра. Баш урырга алласы юк. Элегрәк Баязит абый театрда чакта алай ук ышкынып китмейде. Я инде шундый талант иясе буш курай булып сызгырып гомерен уздыра. Кем кичерсен аны моның өчен? Сез дә мине усалга чыгарасызмы, Сәгыйть абый? Мин сине белмим ич, Розалия. Бу сүз аны рәнҗетте шикелле. Ирене бүлтәеп алга чыкты. Юк, Сәгыйть абый. Мин күптәннән балачага түгел инде. Үз икмәгемне үзем эшләп ашый башлаган көннән бирле. Аннары табына торган илаһи затымда бар минем. Мин аңа карыйм, ул миңа, карашы җитди аның. Бер тамчы кыланчыклык, мутлык сизелми. Мин боз кебек салкын, тәкәббер, ә ул һаман елмаюын жәлләми. Еш уйлыйм мин сезнең хакта. Еш? Эшегезнең зурлыгы, мактаулы булуы уйлата. Сезнең өчен горурланам. Көнләшәм дә. Сез халыкка хезмәт итәсез бит. Халык өчен яшисез. Тормышыгыз тулы.
Сез безгә килеп йөргәндә, шул бай тормыш бер канаты белән миңа да кагылып китә иде. Олы кеше кызыга, көнләшә, йылмая, үзе түгел, балалыгы йылмая. Барында беләм, барында аңлыйм, дип куана. Бишара яшьлек, тиле яшьлек. Бишектәге бала 5-кә төрләнә ди. 20-гә җиткәндә, 40-ка җиткәндә кеше ничәгә төрләнә? Балакаем, кыенлыкларның синең бәгыреңдә пыяла өстеннән узган каты алмас кебек юылмас эзләр калдырачагын әлегә син белмисең. Барысы ансат, барысы җиңел сиңа. Ата-анаңны да җиңел генә җирләгәнсең. Яшең шундый. Дөнья синнән әлегә корбаннарның бик бәләкәен сорый. Тормышның бар ләззәте, бар рәхәте алда дип саныйсың әле син. Шуңа ышанасың. Рәхәте, ләззәте үтеп киткән булса? Тәҗрибәмнән чыгып, яшьтәшләремнең тормыш юлларын белгәнгә күрә әйтәм. Шикләнергә хакымда бар минем. Әйе, безнең дә давыллы, тиле чаклар бар иде. Без киләчәкне чакырып ашкына идек. Дөнья агышына без бер буын булып килеп кердек. Яшьтәш кызлар, яшьтәш малайлар. 1928 елда туганнар. Борынгыча әйтсәк, балык елында туганбыз без. Онытма, туфракның бер катламы, агач кәүсәләрендәге бер сыр безнеке булды. Дөнья тарихының бер елын без туган елыбыз иттек. Күр, үстек, аякка бастык, тернәкләндек. Кешеләрнең язмышы бер-берсенекенә охшамаган кебек, буыннарны да үзләренә генә хас, үзгә язмыш көтә. Бел, безнең юлга гөл сибеп куймаганнар иде. Әтиләр, абыйлар мылтык тотып, кылыч тагып, ватан сугышына чыгып киткәндә, без бәхетле мәктәп балалары идек. Безнең бәхет бер көндә Гитлер тупларының тавышы астында җимерелде. Җирдә сугышлар күп булган, әмма кайсы буын шундый дәһшәтле, миллионлаган корбаннар алган сугышны кичергән. Без ятим, тол әниләрнең сыңар канатына сыенып үскән малай кызлар. Сугышның утлы сулышы нәкъ безнең елгыларга килеп җитеп тукталды. 27-дә туганнарны 44-нең декабрь айында без сугышка озаттык. Ә безгә 3-4 ел буе никрут булып йөрергә язган иде. Берничә ел армиягә призыв булмады. Без, малайлар, кызлар, сөйкемле яшьтәшләрем минем, безнең гомер сукмакларын онытмадыгызмы? Дөрес, біз ипине 30 яшькә җиткәч кенә туя ашадык. Шоколадны беренче тапкыр 25-тә татып карадым мин. Мороженыйны иртәрәк, 20-дә, шампан шәрәбен 30-ны узгач кына. Дөнья бирде кирәкне дип, шагыйрь безнең турыда язды. Бусы әле бераз соңрак, еллар узгач. Әлегә уртак язмыш, җиләкләрдә йөргән авыр капчыклар, саллы чибүрәнәләр, күмер тутырылган вагоннар, ул без. Үзебез сабанга җигелеп сөрелгән әремле кырлар, ул без. Станокларга буебыз җитмәгәч, бүкәнгә басып көне-төне тимер кырган, ул без. Ши утын ягып, пыш-пыш килеп көне буе барган, инә буе җир киткән пароходлар, ул без. Ягылмаган класслар, дәфтәр урынына саргайган газета битләре, ул без. Кичәгенә безнең белән парта арасында утырып, бүген укытучы урынын алган үсмерләр, ул без. Әниләрнең ябык куллары, яшькә манчылган зур күзләре, ул без. Нужа кешенең башын эшләтә. Без бик иртә ир булдык. Ир булгач инде илашмадык, бирешмәдек, сатылмадык, зур җиңүне яулаштык. Без аз сүзле идек, кырыс идек, нык идек. Без бик зур вакыйгаларга шаһид. Без яулаган җиңүне тарих мәңге онытмас. Ашы төшене дә мул татыдык, әмма барында бүлештек. Хаксызга рәнҗетсәләр дә үпкәли белмәдек. Без тормышны олы кешеләрсез төзи башладык. Олылар анда, еракта, утлы окопларда иде. Алар безнең төшкә генә керәләр иде. Мөгаен без дә аларның йокыларын аз бүлмәгәнбездер. Тик төштә генә күрешүләр, иң аяныч күрешүләр алар. Без абына сөртенә алга бардык. Тормыш кануннарын үзебезчә ачтык. Тәҗрибәбез булмаса да, без туры юлдан тайпылмадык. Сугыштан соңгы авыр елларда бер тапкырда димәдек. Безнең күзләр күпне күрде.
Авторитетлар, ярым аллалар, біз табынған затлар пьедесталлардан біздің алда шәшіреп түсті. Туғырлықның, хақлықның бәйесі бірме-бір көтерілді. Бұларның барысында бір көңілге сыйдырып бітіру, аңлау, аңлату шитін болса да, біз бирешмәскә тырыштық. Тормыш дулқыннары безне білекләрін нығып келген егет қызларны, күнегілген ауыл негізінен құптарып, зор қалаларға алып келді. Исімі тілге кірмәсә дә, фән-техника революциясы башланған чақ иде. Кәжә бәрәннәре, сарық бәтиләре, ақ муенлы күшікләр белән аунап үскән ананаслар, әфлисуннар түгел, кәжә сақалы, балтырганнар, көпшәләр ашап кинәнгән малайлар, бір көнне қала абзиларына әйләндек. Авылда барысы да бик гади кебек иде. Үткәннәр, әнә алар, аппак ташлар булып, зират өстендә тезелешеп утыралар. Ташлары да Каф тау артыннан килмәгән, әнә шундагы тәбәнәк тауларның бәгыреннән алынган. Туган ил, туган җир төшенчәсе аерым ачык иде. Менә синең туган илең. Тыкрыкларга сыймый каңгылдашып кайткан ак казлар, көзге урман юлларында тәгәрмәч эзләреннән йөгерешкән сары өрәңге яфраклары, кышкы озын кичләрдә, җылы мунчаларда йөзек салыш, сабан туенда җир гүелдәтеп чабышкан атлар, мәктәп музеенда 30-нчы елларда межада канга буялган кызыл әләм, бабайлар, әтиләр шулай яшәгәннәр. Авыл белән шәһәр ул чагында бер-берсеннән бик ерак торалар иде. Тормышларында аерма бик зур иде. Без, шабаталы авыл малайлары, бер мәлгә аптырашта калдык. Берәүләр сыгылдылар, берәүләр йыгылдылар, берәүләр яраштылар, берәүләр югалдылар ук. Без таралыштык, һәм яңадан бер-беребезне җыеп ала алмадык. Бәлки, бу кичерешләр минем баштан гына узганнардыр. Розалия уйлаганча, бүтін бір буын исеменнән сөйләргә мине беркем дә вәкил итмәде. Әмма узганнар эссез югалырга тиешмени? Ул узганнар безне бүгенге көн кешеләр итеп ясадылар. Шиксез, Розалияләрнең тормышы башкача булыр. Мин алар буынын аңлап бетермим, алар безне аңлап бетермиләр булыр. Минем әсәрләрне булай яратып кына укыган бер шагыйрь дустым булай ди. Сез кешеләрне кечерәйтәсез. Сезнең буын вәкилләрендә эгоизм көчле. Шул сәбәпле гел авырлыклар турында, авырлыкка күнегү турында сөйлисез. Ягъни, менә без кемнәр? Менә без авырлыкны күпме кичердек, дип бездән нидер таләп итәсез. Сез авыр яшәгән дип, biz үзебезгә мөмкин булган рәхәтлекләрдән баш тартыйкмыни инде? Бу шагыйрь белән дә без ике кытып кешеләрдер мөгаен. Ә бер тәнкыйтьче ярсып гел миңа ташлана. Үзе күргәннәрдән ары китә алмый Сәгыйть Якушев. Һаман шул авылда авыл дип битәрли. Һәр язучының үзе белгән, үзе яраткан, үзе җаваплы дип санаган темасы була. Лев Толстой йөзәрләгән томнар язса да, аның төп бер темасы бар. Беренче ватан сугышындагы җиңүдән соң ул рус кешесенең җанын ашарга тырышкан. Авыл да авыл. Туйлар, җиназалар, су ташуында калтырап утырган тал күләгәләре, өлгереп килгән арыш кырының хуш исе, сөялле куллар, гади саф йөрәкләр. Кем язарсың аларның тиңдәшсез язмышын? 50-гә җиткәндә бөтен буыннары шишеп, кузгала алмас хәлгә җиткән, үз гомерендә бер генә көндә ял итмәгән, 6 бала үстергән, ел сайын иң алдынгы булып бүләкләнеп килгән Наҗия апам, үткән көннәремне уйлап карыйм да, әйе, вакыт икән ширләргә, вакыт дип куя. Еллар буе бер мәртәбәдә ял итмәгән колхозчы хатынның фидакарлыгын, тиңдәшсез батырлыгын иртәнге гимнастика вакытында 5 мәртәбә бил бөккәч тә, уф дип камыш көрсигә барып утыра торган салам сыйраклар язармы? Юк, Розалиялар тормышы, алар буынының язмышы башкача булсын өчен дә тырыштык без. Сәгыйть абый дим, килеп җиттек. Бу кольцо. Казанның казаны шушы инде, гомергә кайный. Бауман урамдагы халык ташкынын аралап барабыз. Менә безнең төп йорт. Мин кулымны сузып матбугат йортын күрсәттем. Беләм ич мин аны. Елмайырга кирәк иде. Коры гына эндәштем. Сау бул. Кыз хушлашырга ашыкмады. Аның сүзсезлегенә күнегеп килә идем. Сабыр гына көтеп тордым. Тагын ни кирәк сиңа, кызый?
Алыш биришебез тамам. Күрмисең мәллә? Кирәк чагында мин сиңа сыйынып кала алдым. Рәхмәт. Без ят кешеләр синең белән хәзер. Безнең күләгәләр асфальт өстендә ялгыш кына янәшә яталар. Үз юлың. Пластинкалар бүлегенә күчүеңне белешергә киләсең. Мәктәпкә дә кагыласың бар. Мин Баязит абый яныннан кайтып киләм. Синең юлың алда, минеке артта калган. Я, соңгы җылы сүзеңне әйт тә, хушлашыйк. Хәер, яманны әйтсәң дә үпкәләр җаем юк. Баштарак абайламаганмын икән. Матбугат йортының ишегалды ягында аулакта бер исерек ауный. 2-3 малай борыннарын казый-казый аны тамаша итәләр. Мин кайтып барам, Рузалия мәктәбенә ашыга, исерек аунап ята. Бер нәрсәдә гаме юк. Дөньяны туфан бассын, ай кояшның чите кителсен. Аңа бер ни түгел, кап-каты җирдә изрәп йоклый. Торып аягына баскач та, ул мәңге ойнымас. Дөньяның 4 ягына шөбһәле күз белән карамас. Кеше гомеренең башы азагы турында уйланып газапланмас. Йолдызлы сихри күкләргә карап, яшәүнең мәңгелек кануннары турында уйланмас. Йокла, кеше. Әгәр сиңа кеше исеме хәрам булмаса, йоклый бир. Синең ми тартмаңа катлаулы истәлекләр түгел, 3 тәңкәлек сасы аракы сөреме генә тутырылган. Торма, кеше. Ят, ят. Синең замандашларың да, узганың да, киләчәгең дә юк. Син шырдашларың өчен түгел, үз исемеңнән дә җавап бирә ала торган зат түгел. Син бер үзең. Син замандашларың юлыннан тайпылгансың. Синең Баязит абыең да, Гали Кадыровың да, Гайфиң дә юк. Рузалияң да юк синең. Бөтен урамнарга, миллион кешелек Казанга бу минутта син бер үзең. Гаме юк, үткәне юк, яшьтәшләре юк, исеме дә юк. Сәгыйт абый. Гафу ит, Рузалия. Әллә ничегрәк әле бүген. Онытылам да китәм. Сәгыйт абый, сез берни дә күрмәдегезме? Нигә алай куркынып эндәшәсең миңа, балакай? Нигә исерекне тар җилкәң белән миннән капларга тырышасың? Син нәфис, сылу, ә ул шундый ямьсез, озын. Хушыгыз, Сәгыйт абый, сау булыгыз. Бу юлы минем Рузалиядан аерыласым килми. Күңелем нечкәрде, күз кабагым кышыта. Әллә елыйсы инде? Иларга ярамый. Шушы нәфис кызның зур кулларын кысып тотып чыгып китәсе иде бер яры. Универмагка күчсәң, синең янга кагылмый калмам. Күчәм, Сәгыйт абый. Сөйләшергә әйбәт тема таптым. Әйбәт пластинкалар булса, мине онытмассың. Онытмыйм, Сәгыйт абый, онытмыйм. Кыз ашыкса да, кузгалырга яхшысынмады. Сезгә ниндиләр кирәк булыр икән? Скрипка концертлары, Рузалия. Миңа тагын ни кирәк булсын? Дидем мин, җиңеләеп, шатланып. Ялгыз башың кичләрен өстәл янына утырасың да, әйеме? Паганининың Кампанелласы, Яша Хейфиц башкаруында Сенсанс туры килмәсме? Сарасет очрамасмы? Яша Хейфицны беләсеңдер инде син? Беләм. Килештекме? Сез өйгә дә килегез, Сәгыйт абый. Кибеткә генә түгел. Сизәм, кашларым җыерылды. Өйгә? Гайфи абыең яратмыйш мине. Өйдә бер Гайфи абый гына түгел, миндә бар. Бүген кергәнегез өчен шамасыз зур рәхмәт. Кирдем шул. Абый сезгә кирәк булмаса да, сез аңа кирәк. Сез миңа да бик кирәк. Шуны да онытмагыз. Күземне ныклабрак ачып караганда, янымда Рузалия юк иде инде. Әнә аның билен сыгылмалы итеп күрсәтеп торган кыска зәңгәр күлмәге тегендә, халык арасында чагылып китте. Арырак такси тукталышы. Кулын күтәреп такси туктатырга азаплана кебек күренде дә Рузалия бөтенләй югалды. Матбугат йортына кирип тормадым. Күз киеге булып нигә күренеп йөрергә? Бер кемне дә күрәсем килми. Берәүсенең мине күрәсе килеп торам әллә. Ресторанда халык бик аз иде. Өстәлләр буш. Коньяклары җылы, шулпалары суынган булып чыкты. Йөз шытып кына эчтем. Яратмыйча гына ашадым. Вокзалга үтеп барганда борылып карадым. Теге исерек юк иде инде.
Тукта. Нигә Розалия тик томалдан кабалана башлады бая? Такси алып кая барырга җыенды? Гайфи булмады микән анда? Ишек алдында. Булуы җиткән икән бичараның. Розалияның әйтәсе килмәгәндер, сиздерәсе килмәгәндер. Исерек турындагы баягы тилемсә уйларымнан оялып киттем. Бар икән, исерекнең дә Баязит абыйсы, Гали Кадырова, Розалиясе бар икән. Сәгыйть Якушевы да бар икән. Аяз Гыйләҗев. Урталыкта. 4-нче бүлек. Пластинкаларның исемнәрен бераз мактаныр өчен генә тездем бугай Розалиягә. Ялгыз калып тын кичләрдә, ярым караңгыда шәм яктысында Яша Хейфицның әле шашкын, әле сихрле моңнарын тыңлыйсы иде дә. Бу дөньяда ялгыз калып буламыни? Поездда дачага кайтучы танышлар, поезддан төшкәч тә алардан котылмак юк. Каршыма хатын килә, бурш чиләкләре көянтәдә тирбәләләр, суга бара. Сәгыйть, кунаклар килеп төште бит. Кемнәр ул? Синең танышларың диләр. Бер кемне дә чакырганым юк. Белеп килгәннәрдер инде. Хәзер үк табаннарын ялтыратсыннар. Хатыным мине бераз кәккән дип уйлап, иснәнә якынрак килде. 1 минут тормыйм, ышкынсыннар моннан. Алай ярам инде, Сәгыйть. Синең кәефне кырсалар да, алар кунакка дип килгән. Хатыннарын, балаларын иярткәннәр. Алайса мин моннан таям. Кунакка дип килсәләр, вакытын белеп йөрсеннәр. Өйгә дә кирип тормадым, туп-туры шәһәргә кайтып киттем. Төнне бер ялгызым үткәрдем. Иртәнге 10-нарда телефон шалтырады. Аларгамы, юкмы? Тагын кунакка килүчеләр түгелме? Шикләнеп кенә алган идем, шәһәр башкармасының культура бүлегеннән мөдир үзе Гайша Халиловны шалтырата икән. Үз янына чакыра. Бүлеккә каушап барып кирдем. Елга якын инде Гайша Халиловна белән сөйләшкән юк иде. Секретарь кыздан нигә икән белмисезме дип сорадым. Секретарь кыз елмаеп башын чайкады. Безнең Гайша Халиловна хакында ул йога системасы белән дәвалана икән дип сөйлиләр. Белмим, ул кадәресенә керә алмыйм, әмма 50-нең теге ягында булса да, шим кара сумала шәчле, көчле, бетмәс төкәнмәс хыялларга бай хатын ул. Кыш көне иратлар белән бәке чабып кыйнырга йөргәнен беләм. Морж дип йөртәләр хәзер аларны. Сәнгать дөньясында бик күпләр аны яраталар, бик күпләр яратмыйлар. Яратмаганнар аннан куркалар, бусы табигый. Театрларны ярата ул, сәнгатьне аңлый. Бер премьераны да калдырганы юк. Администраторларга син дип кенә дәшә. Һәр ялын диярлек чит илләрдә сәяхәттә уздыра. Нумизматика, филателия белән кызыксына. Булгар акчаларына хирислыгы чамасыз. Кинофото белән мауга. Япониядән алып Испанияга кадәр ул булмаган ил юк. Һиндстанда 2 мәртәбә булды. Сандал агачыннан ясалган филен үземнең дә иснәп караганым бар. Инде соң гына 45 яшьләрдә үзе бик яхшы белгән инглиз теле өстенә испан, немец телләрен өйрәнде. Гайша ханым үз вакытында Баязит абыйны байтак җилдавыллардан аралап алып калды. Алар бер-берсен якын күрәләр иде. Заманында безнең дә сер сыя иде. Бер-беребезне бер дә шит итмидек. Мин йомыш юкшакларда да аның кабинетына килеп кергәлим. Караңгы чырай күргәнем юк. Сөйләшер вакыт табылса, дөнья хәлләре турында фикер алышып, гәпләшеп утыра торган идек. Ул җәмәгать эшләренә күбрәк катнашканга күрә, Казанга чит илдән Мазардан делегация килсә, аны шундук каршыларга җибәрәләр. Вакытлы матбугатны, журналларны күзәтеп барырга вакыт җитми дип зарлана. Мин исә театр сәнгатенә караган журналларны су кебек ичеп бара идем. Шул җирлектә якынайдык та бугайбыз. Якынайдык та, башка бик күпләр белән булган кебек үк ерагайдык та. Ничек килеп чыккандыр, менә 1 елга якын күзмә-күз сөйләшкән юк диярлек. Күзенә шалынасым да килми бугай. Язганнарым алай дөнья кубарлык булмагач, йөрим шунда башны тилегә салып. Ни дисәң дә бүлек җитәкчесе. Ә мин кешерәеп калдым. Күрми торуы әйбәтрәктер бәлки. Тик нигә чакырды икән бүген? Өйдә кунмаган булсам ичмасам, беренче иртәдә үк килеп каптым. Саумы, Сәгыйть, дип каршылады ул мине.
Ял килешкән, тазаргансың, шибәрләнгәнсең. Уф, яман хәбәр булса болай сүз башламас иде. Шәт хәерлегәдер. Әллә ни майтарган булмасак та, ял итәргә өйрәнеп киләбез, Гайша ханым. Рәхмәт. Сәламәтлек, ял турында үзара хәл-әхвәл алышканнан соң, мин сүз арасында гына, менә картның гына кәеф шәптән түгел. Баязит абыйны әйтәм, егылган, дип кыстырып куйдым. Яңа хәбәрне аңардан элек үзем әйтеп калырга ашыктым. Бу турыда сүз булмый калмас, әйдә, үзем башлап җибәрим. Сүземнең тәэсире көче ничек булды икән дип күтәрелеп карадым. Гайша Хәлиловна мин көткәнчә күтәрелеп бәрелмәде. Шәшендә юлыкмады. Сабыр гына, әдәп белән генә авыруның хәлен сорашты. Үзе дә шушы араларда гына Баязит янында булган икән. Белгәне минекеннән күбрәк булып чыкты. Хәтта больницада аерым палата алуга кадәр ирешкән. Ләкин Гөлсәйрә ханым яңадан больницага салырга ризалык бирмәгән. Баязит абый сиңа бер нәрсә дә әйтмәдеме? Дип сорады Гайша ханым. Юк сыман, дидем мин кызарынып. Үземне ишек катыннан бурып кайтаруларын танырга көчем җитмәде. Нәрсә әйтергә тиеш иде соң ул миңа? Әллә теге көндәлекләр турындагы сүз аның колагына да килеп кердеме? Дип баш ватып, Гайша ханымга карап утырам. Ул минем соравыма ашыгып җавап бирмәде. Өстәлдә яткан кәгазьләр арасыннан берсен сайлап алып, миңа сынап карады. Менә нәрсә, Сәгыйд туган. Гайфи Бикмуллиннан гариза керде. Нәрсә язган, дидем мин буталып. Кичә Розалия ипләп кенә алып кайта алды микән аны? Театрга кайтырга теләге бар. Гаризаны үзе китердеме? Моның әһәмияте бармы? Кәгазь инде ул, Гайша Хәлиловна. Гаризаны сылу гына бер кызыкай китерде. Бикмуллинның туганы булса кирәк. Кыю гына бала. Бикмуллинны эшкә алуларын ул да бик үтенде. Алмасагыз, абыем һәлак була ди. Ишек алдында аунап яткан кеше турында сүз бара бит. Гайша Хәлиловнага нәрсә әйтергә? Мин нәрсә әйтә алыйм соң, Гайша ханым? Нигә әйтә алмыйсың? Диде ул каты гына. Мин бит сүз эзләп тотлыгып куйдым. Кечкенә кеше, Гайша Хәлиловна. Гайфи санламас мине. Кайчаннан бирле һәм ни сәбәпле кечкенәгә әйләндең әле син? Бикмуллин белән бергә эшләдең, аны беләсең. Башка берәүгә караганда ул синең сүзгә колак салачак. Уйларга вакыт, исәпләргә форсат биргән кебек, ул ниндидер кәгазьгә йотылды. Телефон шалтыратып, кемнедер үз янына чакырды. Мин китәргә дә, китмәскә дә белмичә аптырап тик утырдым. Бары тик шул Гайфи өчен генә чакырган мәллә ул мине. Исерек башларны сөймәгәнен беләм. Нигә аның белән булашуны кирәк тапкан ул? Аунап ятканын әйтергәме, юкмы? Әйтмим. Чыгып китәргә уйлап калкынган идем, ул кузгалмаска кушып кул изәде. Галим дә, инженер да, язучы да, игенче дә үз кояшы чыкканны көтеп, гомере буе шуңа әзерләнеп яши. Бусы синең өчен яңалык түгел, Сәгыйд туган. Синең өчен шундый минут килеп җитте дип саныйм. Азмас сине белгәнгә фикерем дөрестер, ялгышмыйм дип өметләнәм. Баязит абый шәкерте исемен юкка гына йөртмәвеңне син расларга тиеш. Иҗат шырың җимешле һәм нәтиҗәле булыр дип уйлыйм. Трай тибеп йөрүне туктат син. Тыңла мине. Без синең белән бүгеннән договор төзибез. Син Шаллыдагы автогигант турында пьеса язасың. Ул пьесаны Гайфи Бикмуллин куячак. Мин? Пьеса? Әйе, син. Һәм аны Бикмуллин куяр дип өметләник. Мөдир белән күз карашларыбызны кисештереп алабыз. Ул бүленде, йомыш белән секретарь кыз керде. Ул иелеп нидер сөйли, ал иреннәренең кыймылдаганын күрәм, сүзләрен аңламыйм. Гайша Хәлиловна телефоннан сөйләшә, ишетмим, колагыма сүз керми, телефонның ешрак шылтыравын, секретарьның узаграк юануын телим. Бу тәкъдим үтә җитди дә, мактаулы да иде. Тик шул эшкә нигә тагын Гайфине китереп кыстыралар? Тагын шәнчелеп төшәргәме? Юк, юк. Мин әүвәл үзем турында уйларга бурычлы. Булдырып булырмы? Барып чыгармы? Тотыныргамы? Бәлки чыннан да кеше гомерендә бер генә килә торган изге мизгел хәзер килеп җиткәндер. Күк капусы хәзер ачыладыр. Шул капкадан безгә Гайфи белән бергә керергә язгандыр бәлки. Безнең барыбыз өчен дә синең шул эшкә тотынуың кирәк. Баязит абый да бу фикерне бик хуплый. Автогигант ил күләмендә генә түгел,
дөнья күләм әһәмияткә ия булган төзелеш. Министрлар советы председателе белән Америка президентының әңгәмәсеннән пьесаны башлап җибәрсәң шәп булыр иде бер. Кадыровның күзе шакмак булыр иде, билләһи. Без авыр санлы шул. Мәскәү, Ленинград язучылары күптән төзелешкә килеп тулгандыр. Алар төшемле урыннарны 1000 чакрымнан сизеп алалар. Әмма ул безнең барыбызга да дип абашык әйтте. Ничек барыбызга да? Барыбыз дияр алдыннан ни өчен иң элек Гайфинең исеме калкып чыкты? Барыннан да бигрәк мине шул сискәндерде. Дөм урынып, кагайып утырып булмас. Гайшә ханым миннән сүз көтә. Акылым барында исәпләп бетермәде. Телем, рәхмәт ышанычыгызга, Гайшә Хәлиловна, әмма ул эшкә тотына алмыйм диде. Уем йөгерек түгел шул, уем. Ул миннән шундый җавап аласын көтеп торган икән, йөзе бер тамчы да үзгәрмәде. Булдыра алмыйм, дип кабатладым мин кызганыч тавыш белән. Каян килде миңа мондый әшәке кирелек? Нигә ныкышып маташам? Ни өчен алына алмавымны туп-тура әйтеп салырга, акланырга кирәк лабаса миңа? Ә мин канатым суну турында мыгырдандым. Кайчандыр очып йөргән Сәгыйд түгел инде мин, дидем. Тагын нидер өстәдем бугай, ләкин булар барысы да ир-егет сүзе түгел иде. Гайшә Хәлиловна соң дәрәҗәдә җитди, ул уртага салган мәсьәлә шактый олы, мин исә таркау һәм таралган идем. Ул ачуымны кабартып, мине мактарга тотынды. Драматургларыбыз арасында син иң талантлысы, өметлесе диде. Башкалар да шулай уйлый, бөтен кеше шул фикердә. Синнән бер хикмәт чыгуын көтәләр. Ышаналар, диде. Син чын талант, Сәгыйд, диде ул. Гаҗәп, үзем турында моннан берничә ел элек ничек уйласам, Гайшә Хәлиловна мине нәкъ шул сүзләр белән мактады. Ләкин мин аларга бүген ышанмадым. Ышанмадым гына түгел, ул сүзләр мыскыллау, кимсетү, хурлау булып яңгырадылар. Эш пошканда әйтелгән җайсыз сүзләрдән дә авыры юк. Башым һаман аска иелә барды. Борын белән идән арасы якынайды. Уңыш килгәндә борының күтәрелмәсен. Хәсрәт очратканда борының төшмәсен, диде көлемсерәп Гайшә Хәлиловна. Борынның һәр вакыт үз урынында торганы яхшы. Ичмасам, нигә бу сүзләрнең ширеген генә моннан 2-3 ел элек мин аларга үтә мохтаҗ чакта әйтмәдегез соң сез, дип кыйналды җаным. Гали Кадыйров мине таптап изгәндә нигә ярдәм кулы сузмадыгыз? Пьесам шәнчелеп барып төшкән ел булса да, мин аларга ышанган булыр идем, ихтимал. Бүген исә күңелемдә нидер üzелгәнен, кайсы буынымныңдыр шартлап сынганын белеп, туктаусыз сызланып утырганда, теге чактагы яраларымнан һаман кан саркыганда, нигә бу шалтырауык мактау сүзләре? Артта калган атны кызганалар, әмма мактамыйлар ич. Өметсезгә дәртләндерүләр нигә? Арбага 5-нче тәгәрмәч кую, самолетка 3-нче канат тагып утыру гына иш булар. Булмаганга шабата кайтару. Соңга калдыгыз, соңга. Юк, кадерле Гайшә ханым. Көчем барына ышанмыйм. Ул эшкә тотына алмыйм. Җигәрем юк. Юаш мин хәзер. Пьесада сугыштырырга, көрәштерергә кирәк. Беләм, сез чакырган мәйдан киң. Анда кылычка кылыч килергә була. Ләкин ул дәшми генә тыңлап утырды. Моңайдымы, сагышландымы, күз төбендәге кара кушкылрак күләгәләр күбәйде, елмаеп та куйгалады. Ул сүзсез генә минем белән бәхәсләшә иде ахрысы. Дәшми калырга ярамый иде. Бер башлагач барында әйтергә тиеш. Минем иманымны беләсез, Гайшә Хәлиловна. Тукай сүзләрен кабатлыйм. Кузгатмакчы булсаң халык күңелләрен, тибрәтмәкче булсаң иң нечкә кылларын, көйләү тиеш әлбәт ачы хәсрәт көен. Кирәк түгел, мәгънәсе юк көлке уен. Шулай бит ул, Гайшә Хәлиловна. Театрны кәмитчеләр, ялган патриотлар камап алганда, халыкның җитди өлешен ул изге сукмактан куып таратып, тамаша залларына ачык авызлы ахмакларны гына җыеп күнеккәндә, көрәшкә ташланырга кирәк. Тик ничек, кем белән, Гайфи беләнме? Безнең гомер уен түгел, бәйрәм түгел. Һич кайгысыз адәм булса,
Әдәм түгел, дип дәвам итә Тукай. Беләсез? Без авыр хушлаштык. Кайчандыр сөешеп кавышып, 2-3 ел бергә ятак уртаклашып яшәп тә, аерылып киткән ярлар кебек авыр аерылыштык. Озаккамы? Белмим. Гайшә ханым ашыкмаска, сабыр гына уйланырга, иң кызыгы әзерләнергә кушты. Әзерләнергә. Кайгым юк ич минем бүгенгә, кадерле Гайшә Хәлиловна. Бер нәрсәгә дә артык борчылмыйм шикелле мин бүгенгә. Өйгә озак кына кайттым. Көн җилле булса да, тәрәзәләрне шар ачып ташладым. Җил кирип өстәлдә яткан китап битләрен, газеталарны кузгата, пәрдәләрне җилфердәтә. Бүлмә кинәт җанланып, терелеп китте. Урындыкка утырдым. Ул да җайсыз. Аяклары какшый башлаган. Аркасы җилкәмне авырттырды. Мин һаман Гайшә Хәлиловна белән бәхәсләшәм. Һәм һәр вакыттагы кебек үк иң акыллы фикерләр соңарып, ялгыз калгач кына башыма килде. Юк, иҗат эше кузна уены түгел. Ул белем һәм тәҗрибәдән тыш илһам да таләп итә. Илһамны чакырып та, кыстап китереп тә булмый. Бөек табигать бүләге, күңелең бәрәкәтле булса, үзе иңә. Иҗат эшенең 80% кеше ихтыярыннан тыш туа торган илһамга бәйләнгән. Кабатлап әйтәм, Галиябану көен, Ак бүре әкиятен иҗат иткән кешеләр, бәлки, артык талантлы да булмаганнардыр. Әмма күңелләренең илаһи бер таңнарында аларның тар офыкларын илһамның шифалы җиле кайрып ачып ташлаган. Җирдә торсалар да, аларның иңе күккә терәлгән. Күкрәкләрендә тиңсез көч-куәт уянган. Илһам ул күңелдә бара торган көрәшнең дәвамы. Илһам ул үз янәшәңдә халкыңны тою. Илһам ул син хезмәт итә торган халыкның җылы кулы, назы. Халык сине сөйсә, сиңа мәхәббәтен жәлләмәсә, син дә халкың алдындагы изге бурычның олылыгын ныграк тоясың. Бурыч белән илһам бер-берсен көчәйтеп, байытып яшиләр. Әнә шул илһам дигәннәре соңгы вакытта минем күңелемдә сирәк уяна. Бик сирәк. Шагыйрьләр теле белән әйтсәк, бәхет кошым башка куак сайлады. Элек мин эшләмичә, уйламыйча 1 секунд, 1 минут тора алмыйдым. Уйлау, яну, эш минем табигый халәтем иде. Өстәл янына килүгә, миемә корт күче булып фикерләр, яңа уйлар сарыла иде. Мин аларны ваклап-ваклап, бүлгәләп, бик күп вак, исемнәре берәүнең дә хәтерендә сакланмаган әсәрләргә сала барганмын икән. Шәшәк, тоташ килешкенә шәшәк дип уйладым мин. Аның сабагын яргалап, яфракларын берәм-берәм йолыккалап, шәшкәсен тажын, күзәнәген тамырын айрым-айрым тезеп салганда, аның хуш исе дә, яме дә калмый. Аның нинди шәшәк икәнлеген бутарлаган кеше генә белә. Башкаларга аның матурлыгын төшендереп кара инде. Исен мактап кара. Үзе генә белә. Мин беләм дә, әнә, Баязит абый белә. 10 ел. 30 белән 40 арасы. Бу 10 сират кичү. Бу күктән йолдыз шүпләп төшү. Бу иң тирән, серле шоңгылга, моңарчы берәүнең дә шумарга йөрәге җитмәгән тирәнлеккә 10 тапкыр шуму. 30 белән 40 арасы тәвәккәллек чоры, беләкнең ныгыган чагы, ат казанган көннәрең. Яшың җитсә 40-ка, эшең китәр шырыкка диләр безнең халыкта. 40-тан 50-гә зур бер адым гына кала. Аягың талмаса, нык ук атларга була әле. Аннары эшләр хәтерләнә. Эшләр мыш-мышка китә. 60, мыш-мыш. 70, мыш-мыш. Мышкылдарга, мешкелдәргә генә кала. Мышлап сират кичә алмыйсың инде. Күктән йолдыз шүпләүдә кулдан килми, шумарга да йөрәк җитми. 30 белән 40 арасын аупән-тәупән уздым. Башкаларга ярып бардым. Еллар минем ихтыярга буйсынмыйча уза тордылар. Нәтиҗәдә сиратлар кичелмәде. Йолдызлар читтә калды, диңгезгә төшелмәде. Берәү дә шулай соңга калып, яр читләренә генә түгел, яңак чигәләргә шилтәр көмешләр йөгергәндә, ширкәнчек алмый.
Ширкәнчек алуны салкын көзгә калдырган кешеләр гомумән кыйынып тормыйлар. Кичкәнем инеш булды. Шүпләгәнем вак-төяк, шумганым аулак идел тугае. Хәзер менә буыннар йомшаганда, эшсезлектән күңел күгәрә башлаганда, шакырып алалар да, әйдә, үрел күккә диләр. Янәсе соң булса да, йолдыз шүпли алмассыңмы? Бер шумып, төптән инҗе урнына шакматаш кына табып менгән кешегә тагын тәвәккәллә диләр. Язып кара, син көчле, син талант диләр. Иң куркынычлысы талантның ялгыз калуы. Талантның ике канаты була. Берсе халык, икенчесе хезмәт. 30 белән 40 арасында канатың кайрылса, хәсрәт. 30 белән 40 арасында жан җылыңны хезмәткә кушып, халкың белән ике арага сукмак сала алмасаң, нигә язып йөрисең син, язучы? Алга бар диләр, шумарга өндиләр, җиңәргә. Беләм, кирәк. Юкса нигә яшим мин? Тормышыңда йолдыз кабызмагач, инҗе белән бизәмәгәч, нигә кеше исемен күтәреп йөрергә? Күңел җирси, күңел карыша, күңел икеләнә. Икеләнү ир-егет юлдашы түгел, беләм. Каян килде ул миңа? Бер миңа гынамы? Әллә без күбәүләрме? Йыгылдык та тере көмеш тамчылары төсле шәшелдек. Гайфи бер якта, таралдык та хәзер җыела алмыйбыз. Йолдызга үрелгән идем, йыгылдым. Инҗезләп шумган идем. Тыным кысылды. Сез янәшә идегез бит, кешеләр. Гайшә Халиловны күрдеңиш, нигә кул сузмадыгыз? Яр башына төшкән балык кебек тырпылдаганда, нигә коткармадыгыз мине? Нигә син хәзер Гайфигә кул сузарга куркасың дисезме? Нишлисең? Дөрес сүзгә җавап юк. Тормыш түгәрәгендә бер-беребезгә кул бирешсәк кенә йыгылмабыз без. Җир әйләнә бит ул, әйләнә. Йыгылып китмәс өчен, шәшелеп калмас өчен тарту көче, дуслык кирәк. Әллә мин соңгы вакытларда дача, кадаклар, көймәләр, төнге учаклар, шуар кагазлы шишәләр белән җинләнеп, гап-гади идел мишанына әйләндемме? Бу иң ансат һәм җиңел аңлату. Минем хакта бу гайбәтне Гали Кадыров таратып йөри. Мүкләнде Сәгыйд ди. Йөрәген май басты, күңелен корт ашады. Беләк мускуллары кисәлгә әйләнде. Авыр хөкем. Әгәр Гали генә алай уйласа, истә китмәс иде. Беләм, Гайшә Халиловна да шул фикердә. Баязит абый мөгаен генә шулай уйлап ятадыр. Тик нишлисең, дөнья һаман хәрәкәттә. Гайшә Халиловна йога системасының зирәклеккә дә тәэсире бардыр ахры. Сәламәттән дә сәламәт акыл. Тәмам кул селкемәгән икән әле. Мине тагын бер сынап карарга нияте бар. Дөрес, дача алып, аның тирәсендә кайнашулар байтак пижоннарның битлеген салдырды. Алыйк микән, алмыйк микән дип ялындырып кына йөргән кайбер шомалар соңга таба борыннарына үз милкең исе кергәч, бер атлам җир, бер төшкән яфрак өчен күршеләре, элеккеге дуслары белән дошманлашып беттеләр. Һәр яхшылыкның яманлыгы үз янәшәсендә. Һәр таякның ике башы. Җир тудыра, җир сыный, җир үзенә ала. Юк, мин мишан түгел, дип бәхәсләшәм мин күңелемнән Гали Кадыров белән. Мишан уйламый, аның уйлау сәләте булмый. Бәлки мин ялгыш фикер йөртәмдер. Бәлки ул хаклыдыр. Аяз Гыйләҗев. Урталыкта. 5нче бүлек. Мин шул көннән дачага бармадым. 2 көннән хатын да бала чагаларны яртып, төянеп, өйгә кайтып керде. Былтыр сентябрьдә дә мин дачада яшәп калган идем. Быел барырга да теләмәүнең сәбәбен хатыным һич аңлый алмый йөдәде. Газетага да язганнар. Ни язганнар? Сентябрьдә һавалар әйбәт булыр дигәннәр. Рәхәтләнеп торырсың. Аннары тагын ни бар? Яшьләр елдан ел азына бара. Законнар йомшыймы шунда, белмим.
Алмагачларның үсеп кенә җиткән чагы, сындырып бутап бетермәсеннәр дим. Син анда торсаң, жан тыныч булыр иде. Кем жаны, Хәдичә? Синең жаныңмы? Ә минеке? Газеталар минем хакта ни язалар? Ниндирәк прогнозлар бар? Мин сентябрьдә бакча каравылчысына әйләнәмме? Октябрьдә кем булырымны язмаганнармы? Аннан алдагы айларда мин кызып китсәм дә Хәдичәм сабырланды. Нигә ярсуымны сорап тормады? Әйбәт итте. Барыбер берни дә сөйләмәгән булыр идем. Гаиләм дачадан кайткан көнне чакырмаса ни булыр иде бу Гайшә Хәлиловнага? Юк шул. Чакырды. Бүген минем каршымда бөтенләй башка кеше утыра. Чәчләрен дә күпертмәгән, чырае да кырыс, иреннәре дә кысылган. Утыр, Сәгыйд. Нишлисең, утырдым? Баязит абый янына кайчан барырга ниятлисең? Бүген төштән соң бармакчы идем. Төшне көтмә, хәзер үк кит. Сорау белән аңа карадым. Кичә мин аларга кирип чыктым. Баязит абыйның сине күрәсе килә. Иртәнге эшеңне бүлдерсәм кичер, әмма бармый калырга ярамый. Бер яктан үзем барырга торганда, бу эшне йомыш итеп икләүләре читен тыелса да, теге эш турында сүз кузгатмау өчен мин Гайшә ханымга эштән генә рәхмәт укыдым. Димәк, сүз тамам. Тик нигә чакырды соң ул бүген? Барып кайт дип, телефоннан гына да әйтә ала иде ич. Теләсәң машина ал, хәзер шалтыратам. Зарар итмәс. Ишек тоткасына ябышкач борылып карыйсы иттем. Кырыслыгы кимегән Гайшә ханым елмаеп диярлек миңа карап тора. Сәгыйд, теге сөйләшүне Баязит абыйга җиткерерсеңме? Кирәкмидер. Яхшы алайса. Машина тиз генә базарга барып килергә дә җай бирә иде. Шунда юнәлдек. Ташкент үзбәгеннән Кыз бармак исемле затлы виноград үлчәтеп алдым. Иң зур тәлгәшкә акча кызганмадым. Алма грушаларның иң асылларын өстәдем. Шуларга кан кебек кызыл эчле Азербайҗан гранаты куштым. Нәрсә караларны артка урнаштырдым. Бик тиз барып җиттек. Шофер белән без байтактан таныш. Бергәләп районнарга чыкканда бар. Яңа квартирага күчкән көнне нык кына сыйлаганым да бар. Көтеп торырмын, диде ул сүз башлап. Ашыгам димәсәң, авыру кеше янында реч сөйләргә җыенмыйсыңдырла. Гөлсәйрә апаның ал япкычына шәшрәп күбек тигән. Ни хәлләрдәсез? Үзгәрешләр юкмы? Дип, кыю гына килеп кирдем мин. Кулымдагы күчтәнәчләрен тантана беләнрәк кухня өстәленә таратып ташладым. Гөлсәйрә апа башта хәле булай ару гына дип торды да тизеп китте. Үзгәрде, бик үзгәрде. Менә бүген беренче ясаган шәйемне күл суы кебек тонык диде. Икенчесен салкын дип борды. Өченчесенә шикәрне аз салгансың диде. Дүртенче тапкырында рәңге суы сыман иренгә ябыша диде. Бишенче стаканымны гына ашатты. Шәй тирәсенә шундый мәшәкать ясагач, башкасын әйткән дә юк инде. Димәк, кәефсез көненә туры килдем. Бүген миңа да кирергә чират тиядер шәт. Юк шул, Сәгыйд, диде үзелеп Гөлсәйрә апа. Бүген Баязит абыйны юындырабыз. Урын җирләрен алыштырабыз, өс башын. Туганым апа белән күрше хатын маташалар анда. Юындыргач, йоклап китмәсме дим. Ул йокламагач мин дә иза чигәм. Үткәнендә син килеп китте дигәч, бик кыбырсыган иде. Бүген дә җайсыз чакка туры килдең. Башка вакытта инде, Сәгыйд, яме? Күчтәнәчләрең өчен бик рәхмәт. Алай ярты базарны кубарып йөрмә. Үзеңнең дә балачаган күп. Без яшибез инде. Әле кичә пенсиясын китерделәр. Гөлсәйрә апа сөйләнә мине затып та җибәрде. Үпкәләмә инде. Килүеңә бик рәхмәт. Нинди үпкәләү? Абзаң тирелеп китмәсме диюм. Бүген тамагына да ашап алды, дәртләнеп китте. Гидовта чакта рентгенга төшергәннәр иде. Шул рәсемне эзләтеп алдырды. Алдагы дүшәмбедә атаклы профессор килеп карамакчы. Ялгыш диагноз куймаганнармы? Шофер Миша тәмәке тартып ширемдә утыра иде. Ничек дигән сораулы караш белән күтәрелеп карады. Тамагына ашый башлаган, дидем мин. Күреп булмады. Шәп-шәп ителәр, мунча керә. Алайса кортка күп калмаган инде, диде Миша, күн курткасының төймәләрен каптырып. Нигә алай? Әҗәл килеп җитәрәк, кеше организмы бер тартышып ала, диде ул белгеч кыяфәте белән. Фронтта чакта байтак күрелде андый хәлләр. Юлга чыккан Газраиле килеп җитә торгандыр. Сапер идем бит мин. Саперлар пуля тиеп үлми,
Күбрәк йыртык, тирән яралар алып китә аларны. Акырын үләләр. Мәгәр үләр алдыннан бер җилкенеп куялар. Машина ишегенә тотынуыма артымнан «Сәгыйть абый!» дигән тавыш ишетелде. Кулына бәрәңге, кыяр, суган тутырылган җәтмә күтәреп сөйкемле Рузалия базар ягыннан кайтып килә иде. «Әллә күрешми дә китәсез инде? Ай-һай!» «Бу синмени?» дидем ишекне шартлатып ябып. «Саумы?» «Кайтып җитмәсәм китеп барасы икәнсез?» «Кайта тор», дидем мин Мишага. «Рәхмәт». Ишек катында икәүдән-икәү текәлешеп торабыз. Бер көнгә бистәбикәсе тәрәзә ачып, «Эй, Рузалия, базарга барасыңны нигә әйтмәдең? Торма кирәк иде», дип кычкырды. Күзе һаман миндә. «Өйдә юк идегез, апа», диде Рузалия. Аннары тәрәзәгә арты белән борылып миңа эндәште. «Сәгыйть абый, сез кичә килмәгән идегезме?» «Нигә?» «Шулай тыелган иде». «Әллә көткәнгәме?» «Ялгышуың хәерлегә булсын, Рузалия. Кызыкай миннән нидер көтә. Кулындагы җәтмәне кулдан кулга күчерә, кул беләзеге бау эзеннән сырланып, кызарып беткән. Абыеңа миннән сәлам тапшыргансыңдыр. Кушмадыгыз ич?» «Хей, бусы аңлашыла ич. Эзләп кергәнмен икән, сәлам да әйтергә иде. Кирүегезне әйттем», диде кыз сүрәнләнеп. «Нәрсә диде?» «Әй аны. Димәк, Гайфи дус минем файдага сөйләмәгән. Беренчедән, ул сезнең дустыгыз түгел. Икенчедән, нишләп сезнең файдага сөйләсен икән? Сезне яратмый ул, астыртын яшәп ятучы карьерист ди, вак кеше ди. Иштәсегез килсә, мәгез, рәхим итегез». Мин көлеп җибәрдем. «Нык тартышкансыз алайса». «Тартыштык, тик монысы өчен түгел». «Тагын ни булды?» «Анысы сер. Кызыкаем җиң сызганып көрәшкә чыкканга охшый. Гайфине җиңәргә уйлыймы? Мине үзенә союзник, ярдәмче итмәкчеме? Тәмләй берләр алып кайткач, өеңә чакырмыйсың инде бүген», дидем мин, аның кулыннан җәтмәне алып. «Ого, шактый икән лә?» «Юк, Сәгыйть абый, чакырмыйм», диде ул ялт кына өскә борылып карап. Тәрәзәдән һаман 2 елтыр күз безне сагалый иде. «Рөхсәт итсәгез, бераз узата барыр идем». «Рөхсәтен рөхсәт. Әйберләреңне кертеп куйыйм башта». «Юк, үзем». Рузалияны күреп сөйләшү кайбер нәрсәләрне ачыклар бәлки. Чыннан да, ул китергәнме аның гаризасын? Яздыручысы да ул түгел микән? Нәрсәгә өметләнә ул кызый? Нигә таяна? Турыдан туры сорарга кыймадым. Сизгер күңелле кыз әллә ни уйлап бетермәсен. Сүзне уратып, ерактан башладым. Үткән очрашуда тыйнак кына күренгән кыз бүген ни әйтсәм дә гел киресен сукалый башлады. Ни сөйләшсәк тә капма каршы фикергә килеп йомгакладык. Кыз соңгы вакытта үзе караган кайбер картиналарны мактады. Миңа ошаган картиналарны котышкыч диде. Бергманның җир җиләге аланын яртысыннан ташлап чыктым. Аны карагач яшисе килми башлады диде. Көл һәм алмазга бармаска иптәш кызларын өндәп йөргән. Анда шундый үтерешләр, ә мин кояшны, чәчәкләрне яратам. Кызык, Анджей Вайда кояш яратмыймы? Заманыбыз куркыныч, хәүфле, син шуны юри күрмәмешкә салынасыңмы, дидем мин. Аның яшькелт күзләрендә алтын сары ут кабынды. Хәүфле дип, җылап, кул баглап утырыйкмы инде? Бергманнар төсле төшенкелеккә бирелсәң, кешелекнең киләчәге бар тик һәлакәт дип кенә йөрсәк, дөньяны хәүфтән кем коткарыр? Дип куйды. Син коткарырга җыенмыйсың ла, дигәнемне ишеткәч, бик җитди җавап бирде. Нигә коткармаска? Сез үз буыныгыз исеменнән сөйләдегез бит. Минем дә шырдашларым бар. Еш сөйләшәбез бу хакта. Төшенкелеккә бирелгән дигәндә, син Сәгыйть Якушевны да санадыңмы? Дип сорамый булдыра алмадым. Ул, юк, сез башка кеше, дип кул селкеде. Күктән җиргә иңәргә вакыт иде. Эш ягыңны кайгырттыңмы? Дип сорадым. Һаман күчермиләр, Сәгыйть абый, тинтерәтеп йөртәләр. Алайса нигә бүген өйдә? Укучы буларак буш көнем. Шәкертләрне иркәлиләр диген. Баязит абый ни хәлдә? Диде ул кинәт. Ята. Кичә мин дә аның янына кирип чыктым. Сез якын танышлармы ни? Таныш. Сәгыйть абый ипләп машина килә. Безнең яннан дөбердәп иләмсез дәү үз бушаткыч узып китте. Трамвайлар йөри, автобуслар шаба, машиналар елга булып ага. Ничек яшиләр икән бу урамда кешеләр? Рузалия, миңа олы яңа эш тәкъдим итәләр әле.
Сезнең эш ифрат кызыктыр, ә? Иҗат эше. Гайфи абыемны шуңа аңламыйм да мин. Иҗат эшен аракыга ничек алыштырмак кирәк? Әгәр иҗат эше газапка әйләнсә нишлисең? Сәнгатьтә дә төрле бәндәләр бар. Берәүләр өчен ул җиңел кәсеп, икенчеләре данга кызыгып иҗат иткән була. Гайфине дә аңларга кирәк. Эш кайда да бер, эш белән аны башкаручының мөнәсәбәте генә бер була алмый. Иҗат эшен башка хезмәткә тиңләп булмый, Сәгыйть абый. Иҗат эшен уйлап янгач, нигә пластинкалар сатарга омтыласың? Ул үпкәләмәде. Бүрек яки чәйнек сатып туру түгел инде ул пластинкалар, дип сабыр гына аңлатты. Аралашкан кешеләр арасында ифрат кызыклы кешеләр килеп чыга. Музыка сөючеләр арасында да фанатиклар бар ич. Мин һәр эштә бераз шашкан кешеләрне яратам. Музыка башкару усталыгы турында төрле фикер ишетәсең. Артта калып булмый. Махсус әдәбиятка күз саласың. Сезнең кирип караганыгыз юктыр. Кайнап тора ул пластинкалар рәте. Элеккеге маршрут белән барабыз. Тагын шулай ук трамвайлар уза, вагоннардагы кешеләрнең күзләре бездә. Гаҗәп ул үз тәнеңдә 100 мең кешенең күз укларын тойсаң. Матур шул Розалия. Гүзәл. Аның авылча булмаган озын сыйраклары кояшта шундый тигез каралган, ихтиярсыз мин дә карап алам. Йомшак кына басып йөри ул. Гәүдәсен туп-туры тота диярлек. Нидер исбатларга теләп, кызып сөйләгәндә генә башы белән бергә гәүдәсе дә шак кына алга иелә төшә. Күзләрендә алтын су ут кабына. Ул чакларда ул айрата чибәр. Трамвайдагылар анысын күрмиләр бит. Нинә кызыгалар аның? Әллә япь-яшь чибәрнең чәче шаларган, чытык изле бераз калынайган абый белән баруын сәйр итәләрме? Юк, юк. Урам озын. Урамда кемнәр йөрмәс? Бәлки мин сеңлем белән барамдыр. Тик сеңел белән шулай баралармы? Хатыным Хәдичә күрсә, не әйтер иде икән? Берәрсе күреп аңа җиткерсә, нигә минем тукталасым килми бүген? Нигә трамвайга утырасым килми? Бөтен шәһәр күз алдында аның алтын су төкләр ялтыраган кап-кара балтырларына, сөясенә китереп торган йомыры, нәфис тезләренә карап барам. Минем заказны онытмадыңмы, Розалия? Исемен дә тәмен татып, рәхәтләнеп әйтәм бүген. Телгә татлы исемле кызлар һәр вакыт йөрәкне җилкетүчән булалар. Яша Хейфицнымы? Ул да минем уй теләгемне сизә кебек, иркәләп сөйләшә. Мин шунда гына аның бераз сакау икәнлеген, цыны әйтә алмаганын тоям. Хәтта шул сакаулык та бизи аны. Үтә нык килешә. Бүлеккә күчермәсәләр дә табып бирәм мин аны. Яшьләр арасында пластинка белән сәүдә итүче бизнесменнар була башлады, Сәгыйть абый. Алар һәр вакытта да җитәрлек. Гайфи абыең ни хәлдә? Бер кие. Гаризаны син илттеңме? Дип сорадым турыдан-туры. Розалия әйтмәс, яшереп калыр дип көткән идем. Әллә ярамыймы? Диде ул күзләремә карап. Ярый да, сезгә ни ишамады тагын, Сәгыйть абый? Я, ни дип җавап бирим инде бу балага? Ни әйтсәм дә барыбер аңламый ич инде. Кая инде Гайфигә яңадан кирип эшләүләр? Биеклектән капка астына тәгәрәү җиңел ул. Капка астыннан биеклеккә күтәрелү. Ай-һай. Үтеп караганым юк. Сизенүемчә авыр юл. Ошамады дип юкка йөрисең, Розалия. Юкка түгел, диде ул дөрт итеп кабынып. Юкка булса йөримме соң? Эш кирәк аңа, шын эш. Жан азыгы булырдай эш табылса, ул яна, шаша, кие. Кимсеттеләр аны театрда. Аның рухын биектә тота торган эш бирмәделәр. Күпме эшләп бер исем бирмәделәр үзенә. Күрәм, Гайфи бу кызыкайны байтак минутларында сердәш иткән икән. Эшләп карады бит инде. Шәп актер иде ул. Бәлки, татар театрларында андый артист тиз генә күренмәс тә. Ул күренүгә халык дәррәү кул чаба иде. Бердән начар режиссер түгел иде. Кемнәрне сайлады? Кем әсәрләрен сәхнәләштерде? Талант халтурыга, шүпшарга ярдәм итсә, аңа юл сапса, иң зур һәлакәт шунда. Бәлки Гайфине һәлакәткә театр түгел, кылган эшләре, эшчәнлеге китергәндер. Гел-гел кыйыкка китмәс әле эш дигәне, Сәгыйть абый. Юк, Розалия. Инде 40-ка хәтле булмаган икән, моннан ары юк дигән сүз. Моңа эштәге уңышсызлыклар гына гаепле түгел. Әйткәнемчә, гомумән 40 яшь әйбәт яшь түгел ул. Берәүләр аны сизми дә каладыр. Шикне ширләми итми генә узалар. Ә минем кебекләр шул сызыкта мәтәлеп, борын канаталар.
Ул уты шәшелмәсен өчен күзләрен кыса төшеп, аскы иренен тешләп тыелып торды. Очар коштай алга талпынып алгалады. Беренче тапкыр мин аның ике яккара карап торган йомыры артык зур булмаган тере күкрәкләренә игътибар иттем. Игътибар да иттем, оныттым да. Сез хаклы түгел, Сәгыйть абый. Хәер, сез китап сүзе сөйлисез хәзер. Мине санга сукмаганга шаяртып маташасыз. Сез Баязит абый янына авыру булган өчен генә киләсезме? Авырулар күп Казан каласында. Сезне башка уй йөртә. Менә безгә дә шул уй китерсен сезне. Гайфи абый кешенә талантына ышанырга тиеш. Берәүгә 5 тапкыр дуңгыз дисәң, ул мыркылдый башлый ди. Бөркет дигез сез аңа, очып китәчәк. Минем сүзнең дәрәҗәсе юк. Баязит абый хәл эчендә ята. Сез каядыр читтә. Кемгә барып сөйләсен ул? Сөйләшеп карагыз. Ут кыз бу, ут. Тик аның сүзләренең миңа да тәэсир көче юграк шул. Аңламый ул безне. Гайфи абыйсын белми. Шулай да баш тарту уңайсыз. Вакыт ягы таррак шул, Розалия, дигән булдым. Якшәмбе көнне килегез. Якшәмбеләрдә мин Иделдә булам. Бусы какшамас кагыйдәм. Ниһаять сезнең какшамас кагыйдәләр белән дә белештек. Менә безгә килеп йөрүдә кагыйдәгә әйләнсен. Иделнең кай төшендә? Дачада, Розалия. Гомер сезнең бүлеп куелган икән. Яхшылык эшләргә вакыт та калмаган. Тырышып карармын, Розалия. Әлегә хуш. Әнә, тагын трамвай килә. Ул минем кулымны кинәт кенә эләктереп алды да күкрәгенә кысты. Тетрәнеп киттем. Мин утырган вагонны аның яшькелт су төсле күз карашы кидерде. Аяз Гыйләҗев. Урталыкта. 6-нчы бүлек. 40 яшь. Моны мин уйнап кына әйтмәдем Розалиягә. Берәүләр 40 яшьләренә ургылып, көчәеп, шаулап килеп керәләр, дөньяның киндеген кулларында тоталар. Берәүләр шикләнеп, куркып калалар. Минем төшемә еш кына атом сугышы керә. 2-3 ел инде туктаусыз шундый яман куркыныштан интегеп уянам. Төшләрем 2 тамчы су кебек бер-берсенә охшаган. Зәңгәр күк гөмбәзен мәңгегә 2гә ярып бомба шартлый. Кара сөрем аждаһа авызыннан убырылып чыккан төсле мин басып торган ноктага ташлана. Үлем дәхшәт арасында мин илереп бәргәләнәм. 3 ягымдагы 3 улымны кая куярга белмичә, ничек аларны коткарырга әмәл таба алмыйча, катлы капрон җәтмәгә эләккән алтын тәңкәле корбан балыгы күк тырпылдыйм. Кыл буанакка нәфис аягы чуалган сары песнәк төсле шәбәләнәм. Йөгереп китәр идем. 3 ягымда 3 улым. Аларны ияртер идем. Кая барыйм? Мондый төштән уянып кына котыласың. Йөрәк тарайып калган күкрәк читлеген ватарга теләгәндәй дөп тибә. Арка күкрәкләр манмасу, күз кабаклары сызлана. Йокы бөтен ярыкларга кирип кача, дөнья ярыкларына, күңел ярыкларына, өй ярыкларына. Мин йокламыйм, чөнки илемә төбәлгән ракеталарның йокламаганын беләм. Улларым йоклый, әмма аларга төбәлгән бомбалар һәр минут сакта. Ул бомбаларның ялтыравыклы корсагында үлем, күк җирнең һәлакәте яшеренгән. 3 улымның бәби чаклары. Аларның кимәле бәләкәй арбалары, беренче киеп туздырган ыек башлары, алар кулаксыз калдырган зәңгәр яллы кызыл тайлар күз алдымнан тезелешеп үтә. Уйлар бугавыннан котылыр өчен күңелемне бизәгән истәлекләрне кузгатып карыйм. Ләкин маугып китәрлек хатирәләрне аяусыз, яман төш басып киткән, оныттырган. Элегрәк рәхәт иде ичмасам. Төнлә уянсам, күңелгә сюжетлар, хәрәкәт, тере кешеләр килә, планнар туа, фикерләр, алар тынычландыра, ярсытса да, рәхәт итеп ярсыта торган иде. Кеше улым төпчегемә әле 2 дә тулмаган. Иртән ул уянгач, нәни кыршыгымны кулыма алып сөя башлауга, төнлә газаплаган төш хәтеремә килә. Борчулы күземне улыма күрсәтмәс өчен, аны кысып кочаклыйм, йомшак кына басып бүлмәм буйлап йөренәм. Аннары үчти итәм. Улымның әбисе бәйләгән йон башмаклы нәни аяклары минем иң башымда.
Әти дигән югары чинны раслаучы погоннар. Әйдә улым, әйдә тәбәнәгем, мин барында йолдызларга үрел. Йолдызларга үрелергә гадәтләнсәң, 40та сират күперләрен кичәрсең. Иң тирән, иң дәһшәтле шыңгыллар да сине куркыта алмас. Үчти йомшагым. Ул шыркылдап оша, мин тотып алам, көчем, егәрем җитә. Күзләрем аның ышышын күзәтеп торалар. Ул шамасыз сөенеченнән шаркылдап көлә. Мин аның кайнарланган хуш исле тәнен кысып кочаклыйм да, күзләремне тагын якты көннән һәм улымнан яшерәм. Киң дөньяны улым белән икәү 4нче кат тәрәзәсеннән тамаша итәбез. Урамда махмайлар уйный, урамда малайлар уйный. Тимә борынлы, шәшәкле чәчле кызлар уйный. Юк улым, юк тәбәнәгем, абыйлар уйнамыйлар инде. Абыйлар зур үскән. Абыйлар кубиклардан биек-биек йортлар сала. Бакча утырталар, мәктәпләр, кибетләр, театрлар төзиләр. Абыйлар үзләренә, үз гомерләренә һәйкәл салалар. Алар мәңгелекне эзли. Алар бушка яшәмәгәнлекләрен расларга тырышалар. Малайларга карап та, махмайларга карап та, яңа таш пулатларга карап та, без куана башлыйбыз. Ниһаять, бергәләп кычкырып көләбез. Дымлы ушымда ышар коштай тырпылдаучы нәни улымның йөрәге. Ул минем кулымны пешерә, көйдерә, үзенең ашыгыч ритмына минем йөрәк тибешендә ияртеп, әйдәп алып китә. Яшел күзле локаторлар, минем улымны күрәсезме? Эй, атом бомбалары шыкырларында тыңлаучы аппаратлар, минем улымның көлгән тавышын ишетәсезме? Безнең йөрәкләр кушылып типкән мизгелдән дә татлырак мизгел бармысың бу дөньяда? Сугыш һәм балалар турында һәр вакыт бергә кушып уйланам мин. Өнемдә дә куркынып куйган минутлар була. Бер вакыт идел өстендә, көймәдә бер башым гына балык тотып утырганда, көн батышка борылып караган идем, имәнеп киттем. Дәү җилпәзә кебек киерелгән ачулы болытлар, батарга җыенган кояш нурларында куркыныч, кан төсенә манчылганнар иде. Югарыда шашкын җил иде ахрысы. 40 карта төсле катлы-катлы болытлар биек шарламадан атылып төшкән судай актарылып кайнадылар. Әле сыйык ямсыз, әле куе кызыл су дәһшәт булып, әҗәл тулы сөремле куеннарын ашарга җыенгандай, идел өстенә, казан өстенә, минем 3 улым өстенә ябырылып кумарланы башыгалар төсле тоелды. Бер мәлгә артыма борылып карарга имәнеп, көймә төбенә бөгәрләнеп сеңдем. Дулаган табигать алдында көчсез идем мин. Дулкыннар бер-бер артлы көймәне килеп кыйнадылар, якорь баулары киерилеп зыңлап торды. Үзеңнең көчсезлегеңне тою читендә соң. Розалия, без көрәшмәсәк кем көрәшер, диде. Эштә кичергән уңышсызлык кешенең гомер юлына, бөтен яшәешенә тәэсир итә ахрысы. Розалия җиңү тели, шуңа омтыла. Башкаларны да шуңа өнди. Ә мин? Тормышым бер караганда җай гына ага кебек. Мине борчыган нәрсәләр берәүгә дә уртак түгел. Хатыным да белми аларны. Шуңамы ул мине гел йылыккалап тора. Бүген дә Баязит абый янына барып кайттыңмы? Дип сүз башлады. Юк әле. Ата ялкауга әйләндең, Сәгыйд. Менә бит, юк кына вакыйгадан нинди нәтиҗә чыгарды. Ялкау тамырларың шыбыркы сабый юанлыгы булып бүрткәндер. Барам. Кешеләрдән оят, үзеңнән оят. Оят, беләм. Оят. Бу нинди папкалар? Булармы? Вак-төяк. Язмалар, эскизлар, сюжетлар, уйлар. Гайфи белән бер эш башларга турабыз әле. Пьеса язсам, ул куячак. Тагын инә белән кое казырга тотынасыңмы? Аңламассың бу хатын кызны. Эшләмәсәң әрли, эшкә тотынам дисәң, канга туз сала. Кәгазьләрне таратып ташлауга әттәм дип нәни улым яныма килеп җитте. Кулымны йылык калый башлады. Мин аңа шуланмадым. Мин гомумән аңа шулана алмыйм. Абыйлары да кечкенә чакта нәкъ аның төсле итеп әттәм дип өзелеп яныма киләләр дә кәгазьләрне тарткалыйлар иде. Ә мин ул чакта дөньяны кузгатырлык эш майтарам дип атлыгып йөргән бер катлы исәр кеше, комачауламагыз дип сабыйларымны ышыртып кына җибәрә торган идем. Ишек төбендә әти зылата да зылата дип үпкәләп, иреннәрен турсайтып, моңаеп басып торганнары әле дә күз алдымда. Гаҗәп, аларның күз яшенә исем китмәгән бит.
Тиз үк аларны онытып, кәгазь өстенә иләйдем. Тормыш агымын яхшыга, бары тик яхшыга гына үзгәртергә мөмкин. Һәм без шул изге бурычны үтәргә тиешле. Башка бөтен нәрсәләрнең әһәмияте юк дип саный идем. Тырышлыгымның нәтиҗәсе хәзер күз алдымда. Яшелле-кызыллы карандашлар белән номер сугылган тузанлы папкалар. Кояшта уңган сары кәгазь битләре. Буш фразалар, арзанлы уйлар. Улыга омтылып, үземне кеше тоярга тиешле иң гади рәхәттән, бала сөю рәхәтеннән мәхрүм иткәнмен. Көне-төне күз шиләйтеп, казганып ятуымнан ни үзгәрде? Җир үзгәрдеме? Табигать үзгәрдеме? Юллар үзгәрдеме? Табигать кисәкчәсе кеше үзгәрдеме? Яхшырдымы моннан 100 000 ел элек корымлы мәгәрәдән чыккан Homo sapiens? Күңеле изгерәк була бардымы аның? Әллә киресенчәме? Хәзер төпчегем белән алай кискен кыланмыйм. Гомумән, кечкенә улыма мөнәсәбәтем бөтенләй башкача. Яратам да мин аны. Куркам да. Минем шырдашларым бер бала белән сакал сыпырып куанышып ятканда, без әнкәсе белән 3 малай алып кайтканбыз бит. Шушы буталчык дөньяга, күктәге кояш янына 1000 кояшлы атом бомбалары эленгән дөньяга 3 жан иясе тудырып калдыру артык олы җаваплылык түгелме? Минем улларыма төбәлгән локаторлар, сез буларны беләсезме? Төпчегемнең елавын тыныч кына тыңлый алмыйм. Аның тавышы минем һәр чак сагайган бәгыремне телем тураклый. Үзәгемне өзә, кырыкмаса кырык эшем кырылып ятса да, мин йөгереп аның янына барып җитәм. Аның тавышына бармый калалармы соң? Мин башкарачак һәм башкарган эшләр дөнья күләм әһәмияткә ия булсалар да, минем нәни улымнан кичерәкләр, шәнчелеп китсеннәр. Елама, улым, елама. Сине елатырга теләүчеләр булай да күп. Ул нәп-нәзек алсу бармакларын тырпайтып, сакау татлы теле белән әттәм, без дип яныма килә башлауга, дөньяда мин үзем теләп кигән яки тормыш кидергән камытлар шундук салыналар. Җир түгәрәгендә 2 кытып арасында без икәүдән икәү генә калабыз. Нинди тәмле татлы аның тыны. Нинди йомшак, назлы аның тәне. Шәчләреннән, җып-җылыкка ялган чокырыннан атом бомбалары капламаган, завод-фабрикларның сөрмә һәм кургаш катнаш төтеннәре тоныкландырмаган шын кояш исе килә. Улым мине үз мөхитенә алып керә. Сизенмәстән мин аныңча ваемсыз бәхетле яши башлыйм. Тылсымчым минем, назлым минем. Ул үзе дә белмичә миңа иң бәхетле, иң кадерле минутлары бүләк итә. Без идек, без 12 кыз идек, келәткә кирдек, бал ашадык, базга төштек, май ашадык, капта-кып авызың йом. Нинди җанлы, һәйбәт такмазалар булган, уеннар булган. Безнең бабайлар, дәүәтиләр, олы аталар үзләренең нәни ырчыкларын тезләренә утыртып гомер-гомергә бал ашарга келәткә кергәннәр, кар базына төшеп, майдан авыз иткәннәр. Әни гүбедә гөлдер язып, салкын чишмә суында йомарлаган ак май нинди тәмле иде. Тормышның уены чыны бергә. Заманында күке чыпчык тәрәзәдән ышып чыгып, малайларга тәти кашыклар, майлы боткалар калдырган. Кояшны яратканнар безнең бабайлар. Ябырылып килгән күләгәне эт кояшы дип атаганнар. Без идек. Жанны эретә торган кадерле сүзләр ич булар. Уены борынгыда безнең театрлар, опералар, мюзикллар. Шушы гади сәке өсте уеннары ничә буын сабыйларының күңелен ачкан. Тәмле ризыклар турында хыялландырган. Аларны кеше булырга, юмартлыкка, булганын бүлешергә өйрәткән. Мин дә улларымны шушы уеннар белән мавыктырырга тырышам. Әле гуси-гуси га-га-га дип булмаган казлар тирәсендә токмакларга өйрәнерләр. Әлегә без идек, без 12 кыз идекне җырлап калыйк. Үзеңне үзең кеше итеп тою өчен булар да бик кирәк нәрсәләр ич. 12 кыз. 12 йолдыз булып как сәкедә яки киез өстендә тезелешеп утырган татар кызлары. Яр шитенә баскан 12 крәшә. Сайрап таңга жан керткән 12 былбыл. Әнкәйнең иссе мишендә кызарып күпергән, тезелешеп утырган 12 калаш. Сабиның 2 ирене арасында җимелдәгән 12 инҗе. Сезнең нәфис сылу гәүдәләрегез
әллә кайчан көлгә әйләнгәндер. Әмма сез чыгарган сәке уены 12 кызны без һаман онытмыйбыз. Сезнең оныкларыгызның балалары тешсез әби булып беткәч, киткелдәп көлеп, сабыйларга һаман шул баллы келәтләрне, майлы базларны кабатлап торалар әле. Әйдә улым, әйдә! Рәхмәт сезгә, 12 кыз. Сез булмасагыз мин бүген ни кылыр идем? Бу гади уеннан кем күбрәк куанадыр әле, белеп булмый. 2 яшьлек улыммы, 40 яшьтәге әтисеме? Рәхмәт сезгә, 12 кыз. Сез булмасагыз, улым белән, дәвамым белән уртак тел ничек табар идек? Әйдә улым, әйдә! Илем чиген калмаган дошман локаторлар, минем улымны күрәсездер сез? Уен дәвам итә. Бер-беребезнең көлкесен чакырып, авызларыбызны мимылдатабыз. Гәүдә буыннарыбыз сыгылып бөгелеп төшә. Атаклы мим Марсель Марсон бер якта торсын. Уен шарты буенча такмак беткәч, уенга катнашучылар авызларын йомып торырга тиеш. Кем беренче ача, шул оттыра. Иреннәребезне мәзәк итеп бөрештерәбез, кашларны җыерабыз, касыкларга төртешәбез, кытыклашабыз. Бәләкәшем, тәбәнәгем, вак-вак энҗеләрен ялтыратып алса да, күрмәмешкә салышам. Ниһаять, ул чыдамый, кычкырып, рәхәт итеп китердәтеп, көлеп җибәрә. Әһә, кем өй түбәсенә төштең? Җиңелгән кеше семья членнары азрак булган гаиләне сайларга тиеш. Чөнки шулар санынча аның маңгайына чиртү эләгәчәк. Җиңгән кеше сайлап алынган гаилә членнарының гаип-кыек якларын атый-атый, җыелганнарны көлдереп чиртә башлый. Рәхим таз, булай гына чиртү аз. Шап берне. Миңлебикә кыек бәйләнгән көлтә, шап икене. Җиңсә дә, җиңелсә дә, улым чиртә. Мин семья сайлыйм. Һәм төрле мәзәк сүзләр әйтеп, улыма куәт биреп торам. Улым минем, төпчегем минем, чыгышым һәм байышым минем. Әнкәсе эштә, абыйлары мәктәптә, без икәү генә урамга чыгып китәбез. Урамда иясез этләр, иясез песиләр күп хәзер. Көз. Җәен этмәшеләрне балалары капризына буйсынып асраган шәфкатьле ата-аналар шуларны дачаларда калдырып шәһәргә сызалар. Этмәшеләр каңгырып йөриләр дә, азык эзләп, кешегә якынрак шәһәрләргә кайталар. Шуларның барысына сәлам биреп, барысы белән дә сөйләшеп йөрдек. Берсен иркәләдек, ә берсен бөтенләй иркәләмәдек. Битен юмаган, шапшак мәче булып чыкты. Иясез песиләрне, хуҗасыз этләрне иркәләп, балаң алдында яхшы атлы булып йөрү җиңел иш ул. Кайттык. Әттәм, без уйныйк. Юк улым, син бәй-бәй итеп ал азрак. Юк бәләкәем, юк тәбәнәгем. Караватыңа ятырсың да, күзләреңне йомарсың. Әлегә караватың да, йортың да, калаң да, җир шарыңда тып-тыныч дияргә була. Йом күзең улым. Йокыңнан торгач, йомшак күбекле, хуш исле суда юындырырмын үзеңне. Йокла балам. Җир тыныч әлегә. Ул елмаеп, йокыга китә. Төшендә дә елмая. Ә мине пышмак сайын сагалап торган уйлар кама бала. Кулым минем, кулларым, кылыч сабы тоткан батыр кулы кебек нык идегез битсез. Хатынымның эштән кайтканында ишетмәгәнмен. Улларым берәм-берәм мәктәптән кайткан, аларны да абайламый калганмын. Әмма бу кискен, жан өшеткеч хәвефле звонокны ишеттем. Кабаланып ишеккә бардым. Хәдичә дә ишеккә килеп җиткән. Үзем. Гаҗәп, ишек артында хуш ис бөркеп, күкрәген алгарак чыгарып әзмәүрдәй Гали Кадыров басып тора. Төшем түгелдерлә. Юк, үзе. Үз инде алайса. Гали Кадыров су коңгызы төсле ялтыравыклы кара ботинкаларын ишек катында салып калдырып, оекчан гына түргә узды. Хәдичәм шыпырт кына "Чәй куйыммы?" дип сорарга өлгерде. Ашыкма. Синең бусаганы атлап кергән юк иде бугай минем. Кай арада киреп өлгергән Гали, җәелеп урындыкка да утырган. Авызы йырык, күзләре генә сагаеп мине капшыйлар. Юк бугай шул. Сәер яши хәзер халык. Кая барсак та чакырганны көтеп ятабыз. Үз итеп көтмәгәндә килеп чыгулар бетте. Ә син былай шәп урнашкансың. Кабинетың уңай, якты. Уңай былай.
Минем хәлләр шәптән түгел әле, Сәгыйд. Ни булды? Малайны, Айдарны әбисе белән авылга җибәргән идем. Нәүрәпкә егылып төшкәндә кулын сындырган. Сездән ерак түгел, 12-нче больницада ята. Янына бардым да, кайтышлый тукта әле, мин әйтәм. Сәгыйд дустны да бер күреп чыгыйм дидем. 3 бала әтисе ишсин. Кәефе ничек соң? Ул беренче тапкыр уфылдап көрсенеп куйды. Гипста әлегә. Яшьтән, төзәлер. Ул мин терсәкләрем белән капларга җыенган кәгазьләргә күз кырые белән генә карап, «Эшкә тотындыңмы?» дип сорады. Нинди эшкә? Я инде, Сәгыйд, кыланма. Нигә качасың? Уйнама син тәнкыйтьчеләр белән. Яратам мин сине. Талантыңа баш иям. Кискен фикереңне хөрмәт итәм. Синнән башка ул олы эшкә кем тотынсын? Кышытмаган җирне кашып йөрим диген. Тупаслыгымны сизмәмешкә салышкан Галинең ирен читләре тетрәнеп китүен абайламый мөмкин түгел иде. Без барыбыз да сәнгать куллары. Бер Аллага табынабыз. Үзем хакында гына уйлыйм дип беләсеңмени? Сүз бетеп китте. Тынлык. Гали таштан юнып ясаган сын кебек башын чөеп тәрәзәгә караган. Күрше бүлмәдә ачу китереп малайлар шаулашалар. Малайлар, гөжләмәгез! Ул тагын бер кат бүлмәмне күздән кичереп чыга да, минем сагайган күзләрем белән очрашкач, көчәнеп елмая. Балалар авырганда шитен икән бик. Гали Кадыровны ир, ата кеше итеп күз алдына китерү кыен. Аның сүзләре мине кузгатмыйлар. Мин һаман битараф кына утыра бирәм. Нигә кеше төслегенә сөйләшә алмыйбыз без? Хәтта баланың бәхетсезлеге дә безнең киеренкелекне йомшарта алмый. Ярамый иш булай. Гали Кадыров кинәт сикереп торды. Тәкәббер күз карашы борчылу белән алышынды. Афишаларыңны кая куйдың? Нинди афишалар? Ул бармак янады. Белмиләр дисең инде, Сәгыйд. Маугуларың да билгеле иш миңа. Дан сөясең иш син. Стеналарыңны афишалар белән шоорлаган булгансың. Уртада Әбҗәлилов белән төшкән фотоң кайда алар? Хәзер мин көлемсерәдем. Бетте. Юк. Син белгән Сәгыйд үлде. Афишаларны төреп урамга чыгарып шидем. Макулатура җыючы балалар бәхетенә. Кая шидем дисең? Урамга. Дурак син. Килешәм, дөрес. Кичер. Ул бармакларын шартлата йөзен миңа якынайтты. Тилелекнең бер шиге була. Юри кытыртасыңдыр әле мине. Мин баш чайкадым. Юк, Гали, кытыртмыйм. Сың шуларны миңа биргән булсаң, хәзерге заман театры минем тема. Синдә байтак документлар саклана дип йөридем мин. Эх! Мин бит сезне мәңгеләштерүче, син талант иясе. Тарихта урыныңны мин билгелим синең. Ачуым кабарды. Үлде дигәч тә күмәргә ашыкма әле син мине. Бәлки мин терелеп торырмын. Үлмәс борын минем исемне бутарларга әзер икәнсең син. Үзем дә сизмәстән усал гына көлеп җибәрдем. Тантана итеп ярсып көлдем мин ул чагында. Бүлмәмә ашыгып хатыным килеп керде. Аның йөзе аппак иде. Кулында телеграмма. Ни булды, Хәдичә? Ни булды, әнисе? Срочная Гөлсәйрә ападан. Баязит абый сине чакыра. Әллә... Ул мине тыңлап та бетермәде, шит кеше минем дошманым алдында күтәрелеп бәрелде. Бар дидем мин сиңа, исән чагында күреп кал дидем. Кешедән яхшы түгел. Үзеңне кеше иткән остазны бөтенләй ташладыгыз. Шул инде, адәм баласының исән чактагына кадере бар. Әнә, Камкаевның хатыны үлгән иде. 2 атнада тормаган, сары чәчле марҗа ертеп кайткан. Улым уянган, сандалиларын күтәреп килгәндә, «Наннали» дип лепелдәп, мине тагын урамга йөрергә чакыра. Хәзер балам, хәзер. Анда бер бабай өф булган. Барып кына кайтам да, хәзер балам. Тиз-тиз җыенып чыгып киттем. Гали Кадыров миңа ярды. Тиз генә такси тотып, дигәнчә Совет мәйданына барып та җиттек. Ишек катына килгәч, мин Галигә борылдым. Мин үзем генә керәм. Ул гаҗәпсенеп миңа текәлде. Ул мине чакырган. Мин чыккач син керерсең. Я инде, я түгел, менә шул. Йөрмисең. Белмисең син мине, Гали. Әгәр буталып йөрсәң, кара аны. Борының белән баскычтан мәтәлерсең. Ул телсез калды.
Гөлсәйрә апа ябык кулларын көчсез генә кушырып, тәрәзә кырына баскан иде. Ул баш иеп сәламемне кабул итеп алды да, туп-туры авыру янына алып кирип китте. Хәле бик мөшкелме? Түгел сыман, сине чакыра. Абыең янында артык озак маташмаска тырыш. Былай да шүрләп бара идем, аның тонык пышылдавын ишетеп коелып иңдем. Нигә телефоннан гына шылтыратмаган ул? Нигә телеграмма суккан? Шулай ук хәле куркынычмыни? Иң элек Баязит абый түгел, аның аяк очына баскан кеше күземә чалынды. Тәбәнәк кенә кара тутлы какша йөзле бу кешенең күз төпләренә арганлык галәмәте булып күгелҗем сары күләгәләр яткан. Чырае йокысызлыктан таушалган иде. Төнге авыр сменадан кайткан карт шахтер кыяфәтенә кергән бу кеше артык олы яшьтә булмаска тиеш үзе. Гали Кадыровны этеп төртеп ишек катында калдырсам да, безнең сүз шаһид алдында булачак. Аннан соң гына Баязит абыйга карадым. Сакал-мыеклары тоташтан ак икән инде аның. Эре-эре бөртекләр юка, тиресе тартылган яңакны тишкәләп, әрсезләнеп тырпаешып торалар. Кипшергән күксел иреннәре дә шыргый ак төкләр арасына пысынганнар. Хәрәкәтсез зәгыйф муенында очлаеп бүлтәеп чыккан бугаз төенендә дә кактус инәләре төсле төкләр. Идел ярында җәй уздырып, шуен тәнле яшь җилкенчәк арасыннан килгәнгә, аның ширле аклыгы өстенә ябынган ак җәймә белән кушылып, айрата күзне кисте. Тонык хәрәкәтсез кайнар күз алмаларын күреп, имәндем. Күңелемдә кузгалган беренче уйларымны ушыма йөткергәләп, тамагыма килеп тыгылган коры, эссе тирне уздырып җибәрдем дә, артистланып, шактый ук көр тавыш чыгарырга тырышып, «Авырып киткәнсең икән ишсин», дидем. Кул алыштык, аның ушы кып-коры һәм шома, минеке дымлы һәм калтырый иде. «Шулай», диде ул, ияген кагып. «Ятып тырыш». Тәбәнәк кеше белән исә сүзсез генә баш иештек. Сораша башламасмы, ярсымасмы, әрләмәсме дип, үз язмышыма буйсынып сабыр гына көтеп тордым. Ләкин аның үтә тонык саргылт чыраенда бер нинди үзгәреш чагылмады. Шатланмады да, кайгырмады да. Киресенчә, минем басып торуымны бөтенләй белмәгән төсле түшәмгә карап ята бирде. Бераздан яңак сөякләрен кыймылдатып, иренен ялады, әмма минем исемне атамады. «Фуат, карашы. Зал якның форточкасы ачыкмы?» Тәбәнәк кеше түбәнчелек белән аның аяк очындагы җәймәне рәтләде. «Ачык, ачык, Баязит абый. Бу якның да пәрдә кырыен азрак тарта төшмисеңме?» Фуат тәрәзә янына сөяп куелган хоккей кәшәкәсенә балдакны эләктереп, пәрдәне бер тутам гына сыдырып китерде. Кәшәкә Баязит абзыйныкы, сәер гадәтләре бар картлашның. Тимер аякта һаман шугалы иде ул. Ишек алдында малайлар белән алкада куыштыра иде. Баязит абыйның күгелҗем күз чокырлары тагын да тирәнәеп калды. Мин аның сүз башлавыннан куркып, әңгәмәгә юл салырга теләдем. Ашыгып башта Мәскәүгә баруымны, анда ниләр күрүемне, соңыннан ничек ял итүемне, кунаклар белән әвәрә килүемне, вакыт төяге белән эч пошыргыч озын сөйләргә тотындым. Тамагым кипте. Тавышым тимергә тимер ышкылгандагы төсле ямсыз чыкты. Тигез җирдә абынган үшән ат төсле 3-4 мәртәбә тотлыктым. Сүземнең һич инәсе җебе булмады. «Я Ходай», дип каргандым ишемнән генә. «Синең юк йомышны бар итеп, хатын кушкан вак төякләрне алырга дип командировкага юллавың, Мәскәү урамнарын таптавың, кунакларың белән күпме коньяк шимерүең, кәфенгә урала башлаган әдәмгә нигә кирәк, биллаһи? Шушы кадәр кызыксыз, төссез яшәп ятаммы мин? Уртага салып сөйләрлек бер куанышым да юкмы? Нигә чыгып китми ичмасам бу Фуат? Мин сөйләгәннәр кирәкми аңа, рас. Ни кирәк соң аңа?» Сөйләргә тотынгач, авызымны яба алмадым. Минск кунакларым китеп, эзләре дә суынмады, Ригадан Костилар килеп төште. Бер сөйләгәнем дә бар бугай. Урта бармак кебек егет. Ростовта мореходка бетергән. Хәзер чит илләрдә йөк ташучы карапта капитан. Юмарттыр үзе. Хатыны аннан 1000 артык юмарт. Хатыны Лиданың уңганлыгын сөйләсәң, исең китәр. Аш-суны өзеп сала менә. Лунатикларны шундый пешерә. Әкәмәт биллаһи. Итне ала, вак-вак кына озынча телемләп турый, утка куеп дуңгыз колагы итеп бөтереп кыздыра. Телеңне йотарлык итә. Башка хатыннар үлеп көнләштеләр аннан. Ну, шибәр каһәр.
Дон казачкасы. Мәчеткә алып киттем мин буларны. Күрәсебез килә диләр. Бардык. Запас аяк киеме алмаганбыз. Лидыбыз ялан аяк тыпыр-тыпыр бара бер заман. Мәчет пычмакларына сеңеп утырган бабайлар шундук жанландылар. Күзләре яна тегеләрнең. Салуында салам әгәр, бер яртыны бер үзе тарта. Та итми. Аның янында ирлек күрсәтәм дисәң, бетте баш. Костя белән табак савытны үзебез юа башладык. Сизәм, һич кирәкмәс җиргә юл салып маташам. Ник каш бөртеге селкенсен Баязит абыйның. Туктадым. Ул миннән сүз ишетергә телиме, әллә үзенең әйтәсе бармы? Нигә чакыртып китерде ул мине? Үземне мискин әйтеп сөйләдем. Баязит абый минем шул кадәр булгавыр, мәшәкатьле тормышта яшәвемне күреп, жәлләр дип өметләндем. Хәзерге заманның алдынгы кешеләренә вакыт җитми инде дип сиздерергә тырыштым. Кайчандыр табынган, мин үземә өлге итеп сайлаган гәүдә селкенмичә, кыймшанмыйча мине тыңлады. Ятып тыңлаган хәрәкәтсез кеше белән сөйләшү гаҗәп читен икән. Син аның күз сирпелешен тоймыйсың, кул хәрәкәтләре, ымнар, ишарәләр белән ул үзенең тәэсирләрен белдерми, иреннәре җөмлә арты саен әле елмаеп, әле көлеп сине хупламыйлар. Икәү-өчәү кара-каршы сөйләшкәндә сүзне телдән бигрәк бөтен гәүдә әгъзалары, кул-аяклар, йөзнең меңләгән мәгънәле сызыклары, моңгай сырлары шанычлырак һәм күбрәк сөйли баса. Кеше гомере шулар белән гүзәл, кеше әңгәмәсе шулар белән тулы һәм камил иш. Нәрсә ул тел? Сөяксез ит кисәге. Мотор булса, Ходай аны теш артына кашырмас иде. Минем сүзләрем шүпле кырдагы борчаклар кебек вагая барды, очсызлана барды. Ләкин тукталырга әмәлем юк иде. Туктарга куркайдым. Ярамый иде. Бакчалар бик күңелләнде, кара карлыган кытырып уңды, яфрагы күренми шомлыкның, билләһи. Көтәм, дәшми. Туп-туры караган да түшәмнән нидер эзли. Карлыган файдалы диләр бит. Шат витамин. Шып туктадым. Аның күксел иреннәре кузгалдылар. Тик бу юлы да ул миңа эндәшмәде. Иреннәремне чылатчы, Фуат. Фуат урындык аркасыннан чип-чиста тастымал алып, зал ягына чыгып китте. Гөлсәйрә апаның кайчан ничек чыгып китүен бөтенләй абайламый калганмын. Ниһаять, бүлмәдә без икәүдән икәү генә. Икебез дә тынлыкны тыңлыйбыз. Хәзер ачуланса да, эт итеп ташласа да җиңелрәк булачак. Шит күзләре юк, шит колаклары ишетеп тормый. Тик ул һаман эндәшмәде. Тынлыкның куркыныч чаклары була аның. Йортлары юлдан шактый читтә, ник бер тавыштан ишетелсәче. Мин салкын шыңгылга шумарга җыенгандай аңа тартылдым. Сине бу хәлдә күрү үтә сәер, Баязит абый, дидем чын күңелемнән. Элек мин ширләштергән чакларда сиңа әйтергә ялайдым. Баш бирмидең син, килде китте генә ширләргә. Аның тынык карашы җылынгандай булды. Сүземне җүпләп ияген какты. Мин көрсендем. Билне бирми, гәүдә кыймшанмый, диде ул. Үз гомерендә беренче мәртәбә мин аның зарланганын ишеттем. Тагын ялганга тотынырга туры килде. Шул радикулитын котырына торгандыр, дидем мин, искиткеч гөнаһсыз кыяфәт белән. Әсәнбаевны беләсең ич, имән дөмбәскә кебек егет, баһадир, тегермән ташы хәтле 2 бәлешне аша бетереп, бөтен Өфөне таң калдырган бирән, әкият итеп Урал аръягында да сөйлиләр аны. Менә шул егет Мәскәүдә укыганда радикулиты егып сала иде кайчакта. Шалып ташлаган үгезмени, үкерә малайың. Ул шир бит бөтереп кенә ала. Биләүдәге бала күк атналар буе ауны иде Әсәнбай. Әй тотынабыз алмаш тилмәштегенең аркасын кайнар үтүк белән өтеләргә. Бирепме бирәбез? Иртән гимнастика ясауны ташладым. Керәм дә тегенең аркасына менеп бейим. Шыпырт кына көлгән тавышка аркам күйеп китте. Сискәнеп әйләнеп карадым. Бу Фуат көлә икән. Ул тастымалны юешләп алып керде дә Баязит абыйның үзенә бирде. Тастымалны үрелеп алганда аның ак күлмәгенең җиңе терсәккә тиң сыйрылып төште. Боз кәшәкәсенең сабы төсле дүрткел беләге күренеп калды. Мин иреннәремне авырттырып тешләдем. Ул тастымал дымына иреннәрен куеп бераз ятты да, пөхтәләп, дүрткә бөкләп кире кайтарды. Йыгуын йыга, анысына дәлилләр күп.
Ничек тұрғызыр? Менә нәрсәдә хикмәт. Тавышы ят иде аның. Шул радикулит җафалы инде адәм баласын, диде Фуат мине куәтләп. Диагнозны артык бердәм куеп, без Баязит абыйны шиккә төшермибезме? Әле чынлап дәваларга керешкәннәре юк. Авыртуны киметеп укол кадыйлар да китәләр. Монысын ул зарланып әйтмәде. Нидер уйлый иде. Шул уеннан бер җөмлә өзеп безгә өлеш чыгарды. Синең ширле икәнеңне байтактан ишеткән идем, дидем мин, гафу үтенгәндә итеп. Сүзсез Фуат миңа кымашауламый иде хәзер. Лотфулла кайтып сөйләде. 2 тапкыр килеп китүемне әйтергә уңайсызландым. Нәбиуллинмы? Диде ул киң маңгаен җыерып. Килеп китте шул. Гидовка кергән чук. Өйдә идем әле. Яңа пьеса язган икән. Язды шул, дидем мин уртак тема табылуына сөенеп. Баязит абый миңа табарак борылды. Сынагандай карады. Ничек соң? Укыдыңмы? Ярыйсы булай, дип ышкындырдым мин җиңел генә. Әллә ниләр кубармаган кубаруын, гадәти пьеса, Нәбиуллинча инде. Нәрсәсе ярасын, диде ул кинәт калкына төшеп. Ярарлыгы юк, шуп. Элегрәк мондый җиңеллекне кичерер дә идек без аңа. Сабыр кеше акрын кыймылдый дип моңарчыда бар гаебен йылып килдек. Шуп язган. Бер генә яңа фикере дә юк. Элекке пьесаларыннан аннан-моннан шәлмәштергән карама пьеса. Аның кул ишарәсен аңлап, Фуат җайлап кына тастымалны сузды. Шул шупны уялмыйча күтәреп йөри. Иҗат оешмалары кабул итмәсә, директив органнарга бара, фикер җыя. Ә үзенең шыпшык борыны тиклем яңа сүзе юк. Каян килсен яңа сүз? Тук яши хәзер Нәбиуллин. Тукларча гомер итә. Аны берни борчымый, кузгатмый. Сабырлыгы белән янәшә ялкаулыкта оя типкәнен күрми калдык. Хәзер менә соң. Ул иреннәрен тастымал белән каплап, тагын берәү тавышсыз ятты. Кунакка чакырырга килгән. Кунак уйнарга ярата кайберәүләр хәзер. Сүз әйтергә түгел, уйларга да базмыйча басып тора бирдем. Кем ул Лотфулла Нәбиуллин? Үзаралай әйткәндә талант. Табигать кудрәте талантны мул биргән аңа. Ләкин талант тик бүгенге көнгә генә ярашып яши башласа, бүгенге көненнән канәгать булса, бу аның хурлыклы соңы, һәлакәте. Талант иясенең идеаллары бүгенге көн обывательләренең таләпләре белән тәңгәл килә алмый. Һич. Талант күп алгарак карый белергә. Башкалар күрмәгәнне бик тирәннән күреп алырга тиеш. Башкалардан аның айырмасы да шунда. Талант сирәк очрый торган асыл ташка тиң. Халыкта ул 1-2 генә була. Ә обывательләр дөнья тулы. Июнь айындагы яр бакалары төсле хор белән бакылдашалар алар. Талант барыннан да элек туймас күңел, тынгы белмәс жан. Ул туктаусыз эзләнә, очраклы гына алтын тәхеткә утырса да, йөрәген май баса алмый. Аның күңелендә канәгатьсезлек уты туктаусыз үрли. Шул ук вакытта талант бик ансат кына җайлаша да ала. Һәм әйткәнемчә, талант булудан туктый, үлә. Менә нәрсәләр уйлап ята икән бу абзыкай. Аның еш-еш сулыш алып кайнарланып сөйләве Фуат өчендә көтелмәгән булды ахрысы. Ул аны бүлдерергә кыймыйча, әле бер ягына чыкты, әле икенче ягына чыгып җәймәне рәтләде. Баязит абый аргандыр, туктардыр дисәм, юк икән. Һаман сүзе бетмәгән икән. Кергән безгә. Гидовка менә эздә басмады. Дачысына алып барасы, яртыны уртага куеп, бер-беребезнең аркасыннан кагып макташып утырасы. Мактаган дус белән яманлаган дошман икесе бер алар. Мактауларга ышанма. Гидовка килмәде. Мәнсезлеге дисәң, андый мәнсез түгел ул. Гади хакыйкать. Кулыңда көч бармы? Син абзый. Юк икән, ата казын күкәй саламы? Очраганда урамның икенче ягына чыга. Күп талантларның сыйык җилдәдә арзанлы шәм кебек сүнгәннәрен күрдек, шөкер. Начар ис белән кара сөрем генә торып калды алардан.
Сине болай каты ятадыр дип уйламагандыр, дидем мин, Лутфулладан бигрәк үземне акларга теләп. Керми калмас иде. Анысы үз эше. Тик менә пьесасы. Кемнәрдер раслаган бит шуны, договор төзегән. Юлы ансат булганга йөрәген май баса аның. Аның гына шундый үтергеч хөкем чыгарырга хакы бар дип сызланды күңелем. Мин асылда аның белән килешсәм дә, Лутфулла турында мондый сүзләр әйтергә хакым юк иде. Баязит Гарифуллин бер чакта да югары чиннарга, мактаулы исемнәргә омтылмады, эштән туймады, дөньяның арзанлы кызыкларына алданмады, сатылмады, сатмады, гадел яшәде. Бәлки, кешенең намус сафлыгы бернинди чиннар бәрабәренә дә кайтарып ала алмаслык өстенлегедер. Үлеп көнләштем шул минутларда Баязит абыйдан. Ул кинәт йөткеренде, шәшәде, күзләрен йомды. Фуат тастымалны алып аның иреннәренә япты. Мин, нишләргә белмичә, ишек янына йөгердем. Ярдәм эзләгәндәй зал якка карадым. Ул якта берәү дә юк иде. Бәхеткә каршы шигәләремә тук-тук бәреп торган йөткерү озакка сузылмады. Баязит абый, хәл җыеп күкрәген көчсез куллар белән уып яткан арада, мин, ни турында сөйләшсәк аның өчен җиңелрәк булыр икән дип баш ваттым. Эш турындагы сүзнең яхшылыкка алып бармагынын күрдек, җитәр. Гомер буе зирәклек үрнәге дип санаган кешемә, яле кайгырма, ташла, терелерсең. Әдәм тукымы ширсез торамы атым гасырында, дип шырдый-бырдый балачага сүзе сөйләп утырасым килмәде. Ул тынычланып, мин кергәндәге хәленә кайткач, саубулашып китәргә дип бер-ике талпындым. Ул калкынмыйча гына кагып мине туктатты. Бираздан аның сулышы тигезләнде диярлек. Күзләре генә тагын да тирәнрәк баттылар. Сәгыйд, яңалык әйтмим, исеңә генә төшерәм. Талантлар йоклаганда, талантсызлар туй итә. Алар әрсез дә булалар. Бүгенге көнгә обывательнең ни көткәнен алданрак та элдереп алалар. Элек булсаң, син Лутфуллага каршы ядрә кебек атылып чыгар идең. Татарча көрәштә иң яманы билне бирү. Димәк, син дә биргән билне. Мин билемне радикулиткамы, шорткамы бирдем. Ә син әллә нәрсәгә. Урындыкка утырып дымлы ушымны тиземә ышкыдым. Күңелле хәбәр ишеткәндәге кебек авызымны йырдым. Әле ярый Гали Кадыровны ияртеп кермәдем. Тарихка язарлык сүзләр ишетер иде мәлгун. Ул кырыгына. Өйдәгеләр ничек? Дип сорады. Хәдичә сәлам әйтеп калды. Малайлар сине сорашалар. Бусы хак иде. Балалар әйбәт дисең алайса. Малайлар шәп. Өчесе өч яктан дөньяны пыртуздыралар. Әле ярый үзебезгә пысып калырга 4нче якны калдырганбыз, дип әнкәсе белән куанышабыз. Бу минем сыналган коралым. Бу җөмләне байтак кешеләргә ышкындырганым бар. Ләкин Баязит абзыйның аңа да исе китмәде. Аның һәр хәрәкәтен сагалап, бәләкәй генә буйрыгын үтәргә дә тәяр булып, Баязит абыйның аяк очында тугры Фуат басып торды. Мин аларның улларын да, кызларын да беләм. Фуатны бу йортта моңарчы очратканым юк иде. Гөлсәйрә апаның берәр туганыдыр инде. Йөз сызыкларында аның шалымнары бар. Нигә Баязит абыйның аяк очында мин түгел? Ул басып тора. Мәҗлесләрдә, бәйрәмнәрдә аның киң күңелен мактап түрендә утырган башкалар кайда? Фуат урынында мин нишләр идем икән? Әле шушы 5-10 минутта кыйынсынганны Баязит абый янында Фуат сымак бернинди авырыксыну сиздермичә, хәтта бераз горурланып, елмаеп сөйләшенгән һәр авыр сүзне уен көлкегә бурып, армый-талмый тора алыр идемме? Әллә аны әнә шул олы тугрылыгы, мәрхәмәтле фәрештә кебек иң кыйын чакта килеп җитә белгән өчен иң авыр, иң кадерле, шамасыз озын минутларны кыскартырга дип дәшеп китергәннәрме? Елларың санаулы икәнен тою кыен, ә монда минутларың санаулы. О, сөеклеләрен, якыннарын, өметләрен соңгы юлга әзерләүче кешеләрнең күңелләре ни кадәрле бай булырга тиеш. Якыннарының соңгы күз карашын, соңгы сулышын, соңгы тән тырпылдавын үзенә төйнәп калучыларның күңелләре ни хәтле киң булырга тиеш. Әллә мин үтә чыккан күремсез тар күңелле бәндәме? Дарулар табып булмый, диде кинәт Баязит абый. Исән чакта күп нәрсәләр җитешми. Тик аларга артык истә китми. Авыруның дөньясы бөтенләй башка, фәлсәфәсе бүтән.
Бәләкәй генә бер җире килмәсә дә, рәнҗетә. Ни теләмәсәм дә, бирешмә, шир кунак түгел, килер дә китәр, дигәнрәк тозсыз сүзләр белән аны юатырга керештем. Фуатның йөзе тагын да яктыра төште. Ул да, ширләмәгәч, терелмәгәч, бу дөнья нигә ярый, дип көйләп тә куйды. Мин канатланып ук киттем. Кояшның 11 еллык әйләнмә циклы турында, шушы даими әйләнешнең табигатькә китергән афәтләре, циклоннар, цунамилар, тайфуннар турында, аның кеше организмына ясаган бәлә-казалар турында барыбыз да белгәнне кабатлап чыктым. Ул күзләрен йомып йокымсыраганда әйтте. Фуат белән без бер-беребезгә караштык. Мин урынымнан кузгалдым, аяк очларыма басып ишеккә таба атладым. Йокыга китүе әйбәт булды әле. Миннән соң Кадыйровның монда керүен бер дә теләми идем. Китмә, диде ул күзен ачмыйча гына. Мин тып-тын гына көтеп утырдым. Йокламыйм мин, диде ул. Уйланып ятам. Уйлар өчен вакытымның шушы кадәр мул булганы юк иде. Нигә чакыртты икән дип, котың калмадымы? Юк, үлмим әле мин. Аннары физик үлем куркытмый да. Анысы табигый нәрсә. Иҗат кешеләрен гомумән эш кешесен 3 төрле язмыш көтә дигәннәр акыллылар. Берәүләрнең үзләре исән чакта ук эшләре үлә. Икенчеләрнең эше дә үзе белән үлә. Өченчеләрнең исә үзләре үлсә дә эшләре кала, хезмәтләре яши, чәчәк ата. Мин шуларның кайсысына керәм инде? Аптырашта калдым. Ак дияргә белмим, кара дияргә дә уңайсыз, ул исә я әйтеп кара дип мине кыюландыра. Әгәр сезнең яшьтә, сезнең кебек авырып ятканда янымда үзем төслерәк бер фикердәшем утырса, мин бик канәгать булыр идем. Без бит синең шәкертләрең. Гариф та, Шәриф тә. Гариф һәйбәт хикәя багышлады сиңа. Үзегезне мактау булды түгелме соң бу? Диде ул көлемсерәп. Нигә, рас түгелме ни? Бераз тын тордык. Син Гайша Халиловнага ризалык бирдеңме? Сикереп тордым. Утыр. Әлегә юк. Дәшми. Ләкин мин хәзер беләм инде. Ул йокымсырамый, ул тын гына уйлана. Аның уйларының үзәгендә үлем дә үзе дә түгел, мин. Аның борчылуы мин. Аның йөрәк җәрәхәте мин. Ниләр сөйли аның бимазалы тынлыгы. Минем аша дөнья белән, дөньялыкта башкарып өлгермәгән эшләре, хыяллары белән хушлашамы? Башкарып чыгарылмаган эшләрен васыят итәме? Теге язмаларын, көндәлекләрен бүген бирергә уйлыймы? Бирерме, юкмы? Кичке җиңел иңгер бүлмәләргә кереп тулды. Кичке ярауда урамга чыгып сибелгән балаларның тавышлары ишетелә башлады. Сирәк сорак кына Гөлсәйрә апа кереп хәл белешеп чыга. Фуат залда аякларын сузып утырганда, диванда журналлар актара. Менә ул Баязит абыйга да, миңа да кайнар чәй ясап кертте. Иреннәремне көйдерә-көйдерә эчтем. Чәйдән соң мин аны йоклыйдыр дип белеп, кузгала башладым. Ул бер генә сүз әйтте. Китмә. Ул гомергә якты яратты. Хәзер дә өстәлдәге лампаны кабызгач, хәлләнеп китте. Авыр гына кыймшанып, уң ягына кырынайды. Икеле микеле йөрүеңне сизәм, Сәгыйд. Сукыр түгел, колак та ишетә. Турысын әйтәм. Ошамый булар берсе дә миңа. Үгет насихатны сөймим, беләсең. Әмма әйтми дә кала алмыйм. Без дуслар синең белән. Безне эш берләштерде. Уртак хезмәт безне дус ясады. Татарның өмәсе гомер-гомергә иң бөек бердәмлек булган. Туганлык, дуслык, эш аша килгәндә, моңа сөенергә генә кирәк. Бу дуслык мәңгелек. Ә мәңгелек ифрат кадерле нәрсә ул. Күпләр бигрәк тә безнең заман булыр булмаслары мәңгелеккә кагыла алмый интегәләр. Кеше гомеренең мәңгелеккә зарурлыгын адәм улларының кылган гадел гамәлләре, нәтиҗәле эш хезмәте генә билгели ала. Син мәңгелек кануннарының тугры, намуслы хезмәтчесе булыр урында дан теләдең. Килмәдеме дан?
Менә миңа 70 яшьтә дә килмәде. Нигә ул? Нәрсәгә? Гомеребезне багышлаган милли сәнгать яшәсен. Шунда хикмәт. Милли сәнгать байрагы сатлык кәрләләр кулына кермәсен. Менә аларга кирәк дан. Җир шарын 3 кит күтәреп тора дип ышанган заманалар булган. Җир шарын шиксез галәмдә күзгә күренми торган бердәм көч тотып тора. Нинди камиллек, төгәллек бар гаҗәеп зур планеталар, йолдызлар берлегендә. Җирдәге тереклекне генә ал. Нинди назик бердәмлек барында. Остаз, остаз дия идең син. Хәзер дә шулайрак әйттең шикелле. Куркак шәкертнең остазы булуны мәртәбә саныйсыңмы? Икеләнүләр, шик-шөбһәләр адәмнең гомерлек юлдашлары. Һәр кемнең башыннан төрле хәлләр кичә. Җиңәсең, җиңеләсең, алар алмаш-тилмәш киләләр. Отмады дип алтарай билетыңны усалланып йыртма. Откан чагыңда булыр. Үзең сайлаган юлга тугры калырга кирәк. Мәсьәләнең асылы шунда. Дөньяда хыянәттән дә әшәке нәрсә юк. Иптәшләреңә хыянәт, милләтеңә хыянәт, намусыңа хыянәт, эш хезмәтеңә хыянәт, барысы да бер дәрәҗәдә пычрак алар. Хыянәт кеше җанын мәңгелек газапларга илтә. Хыянәт турыдан-туры сатылу гына түгел. Хыянәтләрнең күбесе кеше күңеле төпкелендә, тынлыкта эшләнә. Йөри кеше, кабыгы шулук, эчендә хыянәт вируслары. Син җитди зур эшкә тотынырга тиеш. Автозавод диләрме? Син әнә шул эшкә ябыш. Гигант заводның безнең җирдә, Татарстанда булуы сине уйландырсын. Нык ватсын ул синең буталган башыңны. Гыйбрәтле нәтиҗәләр ясарга тиеш син аннан. Дөньяда мисаллары җитәрлек. Зур завод тормыш чыганагы гына түгел, бәлә ул, каза. Завод салырга илнең әллә кай пычмакларыннан әтрәгәләмнәр, каймак яратучы буш бугазлар да килеп тулачак. Һәр яңа төзелешнең каймагын алучы шундый кавем бар. Алар ялмавыз сыман балчыкны да ашап баралар. Ә сиңа Татарстанның бер карыш җире дә дөнья бәясе торсын. Бузашаклар җиркәйне анда. Урман суларны кырачаклар, Чулман аръягы төбәген корым сөрümгә куйындырачаклар. Нефт чыга башлаган мәлдә факелларга күпме мәдхия укыдык. Җыр җырладык, халыкка күпме ялган сөйләдек. Ул чорның спектакльләрен хәтерлисеңме? Алга кара, киләчәккә, сагая бел. Шаллы ярда шәһәр салыныр, төрледән төрле милләт вәкилләре килеп тулыр. Калырмы татарга урын? Милләтнең яшәү шартларына афәт янамасмы? Моны да бик истә тотарга кирәк. Кыскасы, син бар җирдән дә мәңгелекне эзлә. Берәүләр Бастилияны ала, мәңгелеккә өлешен кертә. Амундсын, Нансыннар кутупка юл сала, мәңгелек. Милләтне, җир суларыбызны исән-аман килеш саклап калу, шулай ук мәңгелеккә без керткән өлеш булачак. Син моның чагылышын барыннан да бигрәк әнә шундый гигант кырмыска ясында табарсың. Кыю бул, абай бул. Татар халкы мәңгелеккә нинди өлеш кертә, шуны уйла. Миннән сиңа сүз шул. Бар, алын, эшлә, җигел, җиң. Сәнгатьне кәрләләргә бирмәгез. Васыят дисеңме моны? Карт иптәшнең җавап табып бетерә алмаган уйлары дисеңме? Анысын үзең кара. Ләкин тормыш кануннарының астын-өстен аңлап яшә. Намуслы бул. Ваклама җаныңны. Инде бик теләсәң, әйдә, буларны остазың сүз итеп кабул ит. Без бер-беребездән күз алмыйбыз. Безнең аралар якын, тыгыз. Ул яткан, мин басып торам. Аерма шунда гына. Ә былай без икебез бер җан. Кемдер шушы минутта туа, кемдер үлә. Ләкин без барыбыз да җир кешеләре. Кылган гамәлләребез мәңгелеккә хезмәт итәргә тиеш. Юкса нигә туып торырга да, нигә үләргә?
вафат булучыларның кылган гамәлләре генә түгел, бурычлары да яшьләргә, алдагы буыннарга күчә бармыймыни? Менә аның кулы минем кулны эзләп тапты. Бармакларыбыз бер-берсенә сарылып, озак кына нидер аңлаштылар. Саубуллаштылармы әллә? Бәхилләштеләрме? Мин Баязит абыйлардан кара төндә чыгып киттем. Урам карасына чыккач, кайдадыр шунда бик якында Гали Кадыров пысып торадыр кебек тоелды. Мин башта акрын гына, аннан нык кычкырып ук «Гали! Гали!» дип эндәшеп, аны эзләп карадым. Йодрыгымны йомарладым, йодрык эчендә Баязит абый кулыннан күчкән сихри җылы бар иде. Аяз Гыйләҗев. Урталыкта. 7-нче бүлек. Якшәмбе көнне балыкка бару искедән калган гадәтем. Шимбә якшәмбедә идел өсте кайнап, гөрләп торса да, балыкчы өчен артык кулай көн булмаса да, йөрим. Газета журналларда эшләгәндә шулай гадәтләнгән. Хәзер дә шуны куам. Бу якшәмбе башкаларына охшамаган иде. Баязит абыйлардан мин соң гына кайттым. Хәдичә йоклый иде. Иртән ул мине уятты. Карим ризык мазар әзерләп юлга җыендырып йөри. Балыкка бармыйсыңмы ни, Сәгыйд? Нинди балыкка? Бүген якшәмбе иштер, соңга каласың. Соңга? Баязит абыйның хәле ничек? Ярыйсы? Ята ятун, мәгәр кәефе ярыйсы. Шулай булсын инде, тирилсен. Билгесез көч мине урынымнан кубарды. Торып, тәрәзәне ачып җибәрдем. Беләм, Баязит абый миңа яңа сүз дә әйтмәгәндер. Аңлыйм, карт гомер-гомергә фанатик булды. Әмма ул ятып торып, яртылаш кәфенгә уралган хәлдә шундый сүзләр сөйли алды. Эшкә утырып карадым, бармый. Йөреп карадым, кәеф әйле-шәйле, җыендым да бакчага чыгып киттем. Дачабызга төш турында гына килеп җитеп, бакчаны бер әйләнеп кирдем дә, чәй кайнатып, 2-3 чынаяк куе чәй иштем. Суыбыз шәп безнең, шәп чыга чәй, йомшак, тәмле су. Белеш балыкчыларның кайтыр вакытларын шамалап, идел буена төшсәм, минем көймә койрыгында бер кыз утыра. Розалия иш бу. Сәгыйд абый. Üzülеп тирән наз белән әйтте исемемне Розалия. Аптырап киттем. Син нишләп утырасың монда? Сезне көтәм. Каян килеп чыктың? Эй, иртәнге 5-тә үк килгән идем инде. Минем бер тапкырда көймәгә утырып караганым юк бит, Сәгыйд абый. Монысын сезнең көймә диделәр. Шул гомердән бирелеме? Ай балакай. Алайса мин хәзер килеп җитәм. Шаба башлаган җиремнән борылып кычкырдым. Синең карының да ачтыр инде. Пиджак, шалбар кесәләренә шыплап алма тутырдым да, кармак-кормакларны кирәк-яракларны күтәреп, су буена йөгердем. Кемдер Баязит абыйның хәле ничек? Дип кычкырып калды. Танымадым үзен. Яр буендагы тимер шкафтан моторымны, бакларны тиз-тиз көймәгә ташыдым. Һәр нәрсәдән кызык табып, соклануын яшерә алмыйча, көлеп елмаеп, Розалия бер дә калмыйча ияреп йөрде. Шәп икән сезнең монда, Сәгыйд абый. Моторым тыңлаулы, ветерок 8. 1-2 сызуга гүли дә башлады. Розалия минем янга койрыкка утырмакчы булган иде дә, күлмәгеңне сакла, монда бик үк чиста түгел дип утыртмадым. Ул мине тыңламады, кул яулыгы җәеп, барыбер койрыкка килеп утырды. Суны җиңел генә ярып, иделгә кирип киттек. Тәнемдәге күңелемдәге рәхәт җиңеллекне сизгән кебек, көймәм дә шәп бара бүген. Гадәттә мин туктый торган урынны алганнар иде. Көймәләр арасыннан бушырак урын сайлап, якорьләрне төшердем. Бауларны тартып, көймәне агымга аркылы куйдым. Балыкларны үз тирәмә чакырырга җимле капчыкларны суга батыргач, кармак җепләрен сүттем. Розалия күз дә алмыйча минем һәр хәрәкәтемне күзәтеп торды. Менә хәзер рәхәтләнеп карый аласың, дидем мин эшем беткәч. Нәрсәне карыйм, Сәгыйд абый? Күңелең ни тели, шуны. Идел синеке. Ул шатланып ризалашты. Мин балыкка артык комсыз булмасам да, балыкчылык җене өстенлек алды. Җепләргә текәлдем. Сәгыйд абый, сез монда еш киләсезме? Син шуны тикшерергә килдеңме әле? Җитез эшлисез, кулыгыз күнеккән, шуңа әйтүем. Мин аны алма белән сыйладым. Еш киләм, Розалия. Килгәлим. Мин шушында гына чынчынлап ял итә алам да. Күр, кара,
Бу бит минем автономиям. Шикләрем бар. Алар кагылгысыз. Без балыкчылар бер-беребезне хөрмәт итәбез. Монда минем дөньям, шөгылем, мавгуым, гыйшкым, әгәр беләсең килсә, барысы да шушында. Сугышлар, кырылышлар, ямсызлыклар турында мин монда ишетми торам. Табигать колагыма ял бирә. Менә шушы ачык зәңгәр күктән, шушы көне буе туктаусыз аккан көмеш тәңкәләрдән тыш, мин милт-милт итеп утырган кармак җепләрен генә күрәм. Бу җепләр гади түгел. Алар башка дөнья белән, су асты патшалыгы белән ике арадагы телефоным. Балыклар, кыслалар яши ул серле патшалыкта. Мин аларга күчтәнәч алып киләм. Тәмле ботка, иске ипи, шуларны бутап киндер мае тамызам. Мәктүбе, бүрттергән солы кушам. Шәп җим. Кармагыма кып-кызыл диетик суалчаннар кигертәм. Алар сыйланалар да, арадан бер корбанны билгелиләр. Шул бичара акрын гына кармакка килә дә, телефоннан шылтырата. Эй, мин килдем, йоклама. Розалия беренче күрешкәндәге төсле тартыла-тартыла көлде. Дөньядан качып утырасыз икәнсез монда, диде ул ярым шаяртып. Качарсың бик, дип көлдем мин. Дөнья качышлы уйнаганны яратмый. Фарватерда утырабыз. Зур пароходлар кырыбыздан гына узып китә. Аларның дулкыннары безне кайын бәллүдәге бала кебек тирбәтә. Пароход китеп, әллә ни вакыткача дулкыннар ярга бәрелә-бәрелә кайта-кайта төрле тавышлар чыгарып шупырдашалар. Балык ширтми. Тирә-яктагы балыкчылар җыена башладылар. Якорь күтәрәләр. Кычкырып бер-берсе белән сөйләшәләр. Аларның садокларында ялтыр-йылтыр балыклар ялтырашты. Розалиягә һәммәсе кызык. Ул пароходлар киткәндә аяк үрә баса. Аксыл йомшак чәчләрен җил тузгыта. Кыз палубадагыларга кул булгый. Дулкын килеп бәрелеп көймә чайкала башлагач, ай дип кычкырып җибәрә дә, ике кулы белән минем иңнәремә таяна. Кулларын озак кына алмый тора. Аның кайнарлыгы акрын гына миңа күчә. Мин дә сихерләнгән кебек күзләремне йомам, шаярып аның кулын тотам. Ул ышкынып китә. Шу, көймәне аударасың. Байтак озак утырдык бугай. Бу арадагы йокысызлык үзен сиздерде. Күз кабакларыма йокы эленде. Мин «Әй!» дип кул селкедем дә көймә төбенә сузылып яттым. Әллә йоклыйсыз инде, Сәгыйт абый? Йоклыйм. Күңелсез булырла миңа. Сиңа иптәшкә идел кала, ул йокламый. Сөйләшик, Сәгыйт абый. Сөйләшик алайса. Ни турында? Сүз кеше хакында булачак. Ризамы? Яхшы. Адәм баласы дөньяга килә. Үсә, яхшылык белән явызлыкны аера белми ул. Минем төпчек улым телевизорда Вьетнам балаларын үтергән Америка солдатын күрсәтсәләр дә, әнә бер әйбәт абый дип карап утыра. Әле һәр очраган бала үз ише, аңа дус, күзенә күренгән һәрбер кеше аңа иптәш. Урамдагы бөтен малайлар белән уйный ала, уенчыгын уртаклаша. Тора-бара аның зәвыгы үзгәрә. Ул ниһаять үз-үзен таба башлый. Иптәшләр сайлаганда талымшанлык күрсәтә. Берәүләр белән уйный, башкаларга әйләнеп тә карамый. Сугышып тала, димәк, үзенең мин-минлеген даулый. Үпкәләргә, әләкләргә, үчекләшергә, үртәшергә өйрәнә. Булар барысы да аның үз-үзен табулары. Сайлана, нәтиҗәдә берәүләрне алга чыгара, икенчеләрне кага. Үскән саен ул үзен тирәнрәк ача. Дөньяга карашы, таләпләре, әхлак мораль нормалары билгеләнә, камилләшә. Яши кеше. Һаман үзгәрә. Яшәгән саен аның янындагы кешеләр азаялар. Тора-бара шундый дәрәҗәгә килеп җитә. Фикер уртаклашыр өчен җан дуслар таба алмый башлый. Чөнки аның таләпләре, яшәү кагыйдәләре шулай нечкәргән була. Кеше нәзберкләнә. Күңелен канәгатьләндерерлек кеше очрамый башлый. Адәм баласы җирдә үзен бер генә дип исәпләргә ярата. Нәтиҗәдә берәүләр күңел сердәш итеп язучыларны, шагыйрьләрне сайлый, икенчеләр музыкага табына, пластинка җыя, өченчеләр динне сайлап ала, дүртенчеләр аракыны. Берәүләр тилереп, бар акчасын туздырып марка җыя, шырпы кабындагы пүчтәк сүрәтләр белән мауга. Инде тамам акылдан шашканнары кактус үстерә башлый. Кактуслар бөтен бүлмәләрен басып ала, йокларга урын калмый мискенгә, әмма барыбер үстерә. Бу маугулар барысы да кешенең нәни чактагы асылына, табигатенә салынган киң багланышларны юксыну авазы. Кеше үз ишләре белән аралашырга тели.
Шул ук вакытта арадашлыкны ялгыз башы җәмгыять күзеннән качып эшли. Гомеренең азагында япа-ялгыз калган кешеләр дә байтак. Булар инде бәхетсезләр. Христианнар, католиклар монастырьларга кача торган булганнар, мөселманнарда да дәрвишләр бар. Югославиядә аларның да монастырьлары бар. Моның асылында кыргыйлык яки Алла исеменә гомереңне курбан итәргә әзер туругына ятмыйла баса. Әнә шул капитализмның кутылгысыз җимеше, юлдашы булган бәхетсезләр өчен, тора-бара тәмам ялгыз калган бичаралар өчен уйлап табылган ул хижрәләр. Көлмә, көлмә, Розалия. Ул барыбер көлде. Аңа мин сөйләгәннәр барысы да көлке генә. Кем сүзләре бу, Сәгыйть абый? Бумы? Мөгаен кичәге Сәгыйть сүзләридер. Сез шундыйларның берсеме? Бу көймә хижрәме? Аның күзләрендә хәйләкәр утлар җемелди. Юк, балам, бу көймә хижрә түгелен. Сез мине сыныйсызмы? Нигә сине, үземне сыным? Син бу көймәгә очраклы кунган күбәләк кенә. Очып китәрсең дә яңадан кунмассың. Гафу ит, үзем белән үзем сөйләшеп ятам. Куркыныч, диде ул кинәт. Безнең өскә 1000 бүрәнә бәйләп сал киләме? Сал күренми. Уйларыгыз куркыныч. Бәлки, минем сине чак кына куркытасым килгәндер. Артык кыю дисезме, Сәгыйть абый? Бәхетле мин, шуңа кыю. Бәхетле? Дип сорадым мин. Бәхетле, диде ул куаныч белән. Быел язын мин ак күбәләк күрдем. Тәрәзәмнән очып керде. Апрель ахырында. Тәрәзәмне ачып пыяласын юа идем, очты да керде ак күбәләк. Ә язын ак күбәләк күрсәң, елың бәхетле була. Сары күбәләк күрсәң, ел буе кайгырасың. Дөрес ул, Сәгыйть абый. Миңа быел гел шатлык кына өстәлеп тора. Бәхетле булу әйбәт. Шуны үзең белү тагын да шәбрәк. Көймә төбендә ятам һаман. Ул миңа таба иелеп алды. Чәчләре яңагыма тиеп китте. Сез дә бәхетле ич. Син аны да беләсеңмени? Беләм, белмичә. Гайфи абый белән әңгәмәләрегезне һәр вакыт тыңлап тора идем мин. Ай, Сәгыйть абый, ачуланмыйсызмы? Гайфи белән төн ката бәхәсләшүләр миңа әллә кайчан онытылган тарих булып тоела иде. Ул аларны кичәгенә ишеткән кебек кабынып сөйли башлады. Син кабынырлык нинди сүзләр булды икән анда, бала? Бусын әйтмәм дә дигән идем, хәзер сөйлим инде барыбер. Райла апам сезне бик ярата иде. Сез чыгып киткәч, нигә аның кебек нормаль була алмыйсың дип, гел абыйны сүгә иде. Абыем кан кардәшем булса да, Райла апам жан кардәшем бит минем. Сагынам мин аны. Кинәт ул шәшрәп кузгалды. Чиртә! Кайсысы? Кызыл резинкагы селкенде, әнә! Балыкчы хирыслыгы мине дә сикертеп торгызды. Ярты килолы корбан балыгын тартып та чыгардым. Розалия балыкны бик кызганды. И, мискенем, ничек тырпылдый, хәтта кычкырып куйды. Идел белән саубуллашуым анысы. Бәлки, безгә сәлам бирүдер, дидем мин, балыкны садокка җибәреп. Шәфәк батканын абайламый да калдык. Идел өстеннән көймәләр берәм-берәм агып бетте. Без ашыкмадык. Үзем ясаган шушы бәләкәй дөньяда татулык, үзара хөрмәт, эчкерсезлек хөкем сүрә иде. Тирә яктын, миңа рәхәт иде. Менә бераз җил көчәйде, көймә кабыргаларын шап-ташып кыйнарга тотынды. Уңыш зурдан түгел иде. Тагын бер-ике бәләкәйрәк корбан белән бер судак баласы эләкте. Иң соңгыларның берсе булып кузгалдык. Барабыз. Бүтән мазаларым, мәшәкатьләрем каршыда, хәзер куе кушкыл томан белән өретелгән ярда калып торган иде. Хәзер белә торып шунда ашыгабыз. Дию пәри күзләре булып, тимер юл станциясында прожекторлар яна. Башың әйләнмиме? Дип сорадым янымда ук утырган Розалиядән. Юк. Ярга чыккач күрерсең әле. Идел сихрләп зата, әмма соңыннан җир белән күк тоташып зәңгәрләнеп ага. Тешләрнең дә зәңгәрләре керер моннан соң сиңа. Дию пәриенең күзләре тагын да зуррак ачылдылар. Сәгыйть абый, диде миңа сыйны бирак Розалия. Туктатыгыз әле. Мин азрак ишеп карыйм. Буйсындым. Розалия кулларын төкрекләп ишкәккә тотынды. Әмма көймә артык зур, авыр, дулкыннар көчле, җил аяусыз, кыз бөтенләй тәҗрибәсез иде. Без бер урында чайкалып тордык та,
Ondan jil көймәне тиз-тиз куе камышлыкка куа башлады. Камышлыкта мылтык тавышлары яңгырады. Куркудан Розалияның кулыннан ишкәк төшеп китте. Аучылар, үрдәк аталар. Шак кына ишим инде, Сәгыйть абый, яме? Азырак өйрәнә башладым, иеме? Үзем ишкәккә утырып көймәне камышлардан читкәрәк алып киттем. Аннары тагын Розалия иште. Әйбәт ишә башладың, дидем мин көч биреп. Кулың ятып тора. Ишкәгеңне артык тирән батырма. Бер җайга гына сал да кайырып җибәр. Ул тәмам арып, алҗып биткәч кенә моторны кабыздым. Тиз ук кайтып та җиттек. Шунда култыкта гына балыкларны чистартып та алдым. Ничек соң? Күңелең пышмакландымы? Дип сорадым мин өйгә кайтып җитәрәк. Әллә ничегрәк, диде ул. Көткәнчә үк түгел. Киләчәктән күпне көтеп бозылгансың син. Тыйнаграк бул. Әллә ниләр өметләнмә. Шаяртыбрак сөйләсәм дә, Розалия җитди иде. Сез мине өфөф итеп яшәүче 18нче гасыр туташы дип саныйсыз, Сәгыйть абый. Мин киләчәктән көтеп кенә тормыйм. Киләчәк миннән ни көткәнен дә уйлыйм. Синең конкрет планнарың да бар алайса? Булмыйча. Мин аның бүген дә тикмәгә генә килмәгәнен белә идем. Адымын үлчәп яши торган кыз бит ул. Минем хәлне аңлый. Көймәдә кәйф сафа чигеп йөрер шакмы бүген? Гали Кадыйров белән татуландыгызмы? Диде ул чәй янында. Балык куырып, чәй кайнатып, ныклап сыйларга керешкән идем кызны. Тамагыма шак кына кылчык кадалмады. Таксида бергә килдегез кичә, шуңа әйтәм, дип дәвам итте ул. Татуландыгызмы? Синең аңада эшең пошамы? Пошмыйча. Көн аралаш Гайфи абыйны шул сыйды бит хәзер. Ни булгандыр аңа? Саран бака икәнен бөтен Казан белә. Хәзер әллә нишләде. Кичә дә сез Баязит абый янына кирип киттегез. Ул көтеп торды да, кибеткә йөгереп бер яртыны кыстырып кайтты. Туп-туры безгә кирде. Бәхетсезлеккә каршы Гайфи абыем өйдә иде. Тагын күбендереп чыгып китте җир бит. Гайфи абыйның характеры бит аның балавыз кебек йомшак. Сез дә иптәшлеккә аны сайладыгызмы? Розалия сөйләгәннәрдән мине иптәшлеккә дигән сүз кадады. Әмма мин аңа барын да сөйләп бирә алмыйм ич. Өлешчә дөрес әйтә бит кызый. Барын белеп йөри икән. Ул минем сүзсезлектән файдаланып, чәен куеп ныклап ук сүзгә кереште. Бусына ышанмыйм ышануын. Мәгәр шикләнәм. Дусларны белеп сайлыйм мин, Сәгыйть абый. Моңарчы сезне дә шундый дип белә идем. Минем кәеф кырылганны сизенепме, ул сикереп торды. Сәгатенә карады, стенадагы расписаниегә иелде. Ой, дөньямны онытып утырам бит. Гайфи абый кайткандыр. Дөньяны кубарачак бүген. 20 минуттан поезд, дип кычкырды. Ясаган чәеңне эчеп бетер. 10 минутта барып җитәрбез, ашыкма, дидем мин сабыр гына. Мин аны станцияга озата киттем. Бер җир буе киттек микән, Розалияның башы әйләнә башлады. Ул кул яулыгы белән укшуын томалап, бер читкәрәк чыкты да, ялварып: "Зинһар, килми торыгыз, Сәгыйть абый", дип кычкырды. Поездга кадәр вакыт бар иде әле. Сабыр гына аның ах-ух килгәнен көтеп тордым. Уздымы? Баш әйләнә. Авам дип кенә торам. Поездда тагын да начарак булмагай. Кайтыйк без өйгә. Кайнар чәй эчәрсең, ял итәрсең. Ул баш тартты. Уңайсыз, Сәгыйть абый. Былай да ярты көнегезне миңа багышладыгыз. Сез эш кешесе. Аннары хатыныгыз ишетсә, эләгәчәк сезгә. Хәдичә ханымны бик көнче диләр аны. Сез барыгыз, кайтыгыз. Хатынын уңга-сулга хурлап йөргән чүпрәк ирләрне җенем сөйми. Розалияның төртмәсен җиңел генә уздырдым да, син нишлисең дип сорадым. Шак кына утырып торам. Станция әнә генә ич. Кызны кыю гына җитәкләп тимер юл аркылы чыгардым. Шпал май исеннән аның кәефе тагын да начарлана төште. Ул миннән яшереп читенсенеп кат-кат укшыды. Минем кәефтә мактанырлык түгел. Авыз ачыла да тора, иснәтә. Салкынча тар тыкрык аша узып, соры кара урман кырына барып чыктык. Дачалар һәм урман арасыннан салынган шома сукмактан атладык. Кайдадыр этләр өрә башлады. Кемдер каравылчы булса кирәк, карлыккан исерек тавыш белән: "Кем йөри анда?" дип кычкырды. Розалия калтырана башлады. Мин аны иңеннән кышып алга әйдәдем. "Куркыныч", диде ул, иреннәрен чак кыймылдатып. "Урманмы, дачалармы?" Шигәйп як-ягыма карандым. "Сезнең сүзсезлек куркыныч. Минем хакта әйбәт уйламыйсыз төсле." Мин уңайсызланып, аның иңен ычкындырдым. Шунда бер мизгелдә ул нык итеп миңа сыйынды да читкә тартылды. "Синең әйбәт уйлатасың киләме?
дидем мин кипшереп киткән иреннәремне ялап. Йокы тәмам качты. Бик. Көз булса да һавалар җылы торыр ахрысы. Уң яктагы дачалар арасында бер ашъяулык кадәр генә калган сазлыкта бакалар кычкыра. Азрак утырып тормыйбызмы, Сәгыйть абый? Синең баш һаман зырылдыймы? Глобус кебек әйләнә. Җир җылы. Без сөйләп утырган телем кабыклы карт имән кәүсәсе дә җып җылы. Икәү утырабыз. Мин һәм ул. Кичә бу вакытта мин Баязит абыйларда идем. Икебез идек. Мин һәм ул. Кемнең ихтияр көче мине Баязит абый янына тартып китерде? Кем кудрәте белән менә монда утырам? Шушы, миннән 20 яшь кече кызның ихтиярына буйсынып, дөньямны оныттыммы? Ни тели ул? Ни көтә миннән? Баязит абыйда нидер тели, нидер көтә? Ә мин Баязит абыйдан ни телим? Бу кызы яктыгыннан ни көтәм? Нигә минем янда булганда шатлана ул? Мин аңа юаныч та, шатлык та, киләчәк тә бирә торган кеше түгел ләбаса. Моннан илгәрәк, рух ышкынлы вакытта очрашсак, мин бәлки башкачарак булыр идем. Көз җитте шул, көз. Җиргә капланып үкереп җылыйсы килә. Көзге дым исен, пәжегән яфракларның татлы исерткеч исен исни үксисе килә. Әремисе килә, диде ул. Шушы гади сүзне дә тантана белән сөенеп әйтте. Әрем себерке белән авылда өй идәнен себереп чыгара торган иде минем әнкәй. Әй, хуш ис тула иде өйгә. Мин дәшмим. Тын утырсам, уңайлырак булыр төсле тоела. Сәгыйть абый, йокламыйсызмы? Кая ди йокы, Розалия? Тормыш, яшәү турында Гайфи абыйга әйткән сүзләрегезне хәтерлисезме? Кем хәтерләп бетергән аларны, балакай? Ул сезнең иманыгыз түгел идемени? Сүзне тагын шул якка борды дип ачуланмагыз. Моны ачыклыйсым килә. Син безне сөйләшеп аңлаша торган чакта очраткансың бит. Хәзер мин сөйләшеп аңлашырга базмыйм. Булай дигән идегез. Аның хәле яхшырды, хәрәкәтләре җитезләнде, тавышы крәйеп яңгырады. Ялгыз иҗат итеп ятсак, берәүне дә шаккаттыра алмабыз. Без беребез дә генийлар түгел. Заманы да генийлар заманына охшамаган. Тормыш тигез ага торган чак. Әмма бер юнәлештә, бер теләктә булсак, дөньяны әйләндереп салачакбыз. Англиядә хутка киткән пар машинасы феодализмны шәнчелдерде. Хәзер бөтен дөнья күләмендә бара торган фән-техника революциясе безнең тереклеккә, аңга, яшәешкә, гырыф-гадәтләргә, танып белү методына ни кадәрле үзгәреш кертер. Моны йөрәксенеп, анык кына берәү дә әйтә алмый. Әмма үзгәрешләрнең колоссальный булуына берәү дә шикләнми. Без бер агым булып шул революцияны тизләтергә, шул революцияның безнең файдага юнәлүен тәэмин итәргә тиешбез. Чөнки һәр революцияның ахыры максаты адәм улын үзгәртү, аны яхшырту. Җир өстендә яшәп килгән хәерчелекне, күп илләрдәге ачлык, наданлыкны, раса, милли дошманлыкны тәмам чикләү, тармар итү безнең буынның асыл бурычы. Дөрес, барында ахыр чиккәчә хәл итеп бетерә алмабыз. Мәгәр юнәлеш дөрес булырга тиеш. Төз аткан ук бер заман барып тия ул. Шулай дигән идегезме? Тукта, кызый. Кем сүзләрен сиптерәсең син? Каян ятладың аларны? Минем былай сөйләгәнем юк. Иманыгызны саткансыз икән, Сәгыйть абый. Иманымны? Әллә алыштырдыгыз гынамы? Шат бөтенесе сезнең сүзләр. Рәтен, җөмләләрен бутасам да, бар булганы сезнеке. Көндәлек дәфтәренә түкми-чәчми язып куйганмын. Кичәген алып карадым. Ярый, сөйләгәндә булдым ди, баш тартасызмы? Тартмыйм да. Шулай икән, сез бүген Гайфи абыйдан чигенәсезме? Бәлки ул әнә шул сез юксынган агымны тудыручы талапның берседер. Килешәм, Гайфи тудырыр. Монда сүз минем хакта бара. Мин тудыручы түгел. Агымын да, башкасын да. Алайса сезнең тормышыгыз, асылыгыз башкалар тормышыннан ни белән аерыла? Кешелек дөньясы араннан куып чыгарылган көтү түгел бит. Ата-бабаларыгыз тормышыннан сезнеке ничек үзгә? Сез сөйми торган Гали Кадыйров тормышыннан башкамы ул? Кеше өстеннән ашап йөри, кеше гайбәтен чәчеп көн күрә. Ә сез ничек дөнья көтәсез? Агач араларында тыгызланган кара тынлыкны бимазалап, кемнәрдер лап-луп атлап йөри. Шатыр-шотыр бутак сындыралар. Бираздан бездән еракта түгел калкулык өстендә
ушак тергізіп жіберділер. Минем әти ут қабызығыз демей, ут тамызығыз дия тұрған иде. Неге алай әйтәйді екен ол? Әтиләр, әби бабалар. Син мине имен ағашына тірәдің, Розалия. Мин син білген, қашандыр шыннан да болған Сәғитне күз алдыма кетіріп отырам. Қызның сүзләрін ойынға бұрырға тіләмәсәм дә, бу фикерім үзіннән өзі келіп шықты. Орынсыз, ясалма яңғырады. Уят булса да сөйләргә туры килә, Сәғит абый. Мин сезнең сыман үткәннәрне онытып утырырга җыенмыйм. Нигә онытырга? Ул вакытта минем арттан бер егет йөри иде. Өйләнеп тормыш корырга иде нияте. Мин дә каршы түгел идем сыман. Үз абыең өендә яшәсәң дә, тар җиргә тана башы дигәндәй, читенле кеше өстендә. Үзегез беләсез. Түренә сыйсаң да, күңеленә сыймыйсың. Кеше пычмагында ука да йылкылдамый, ихлас. Сез дә бит миңа рәтләп сүз кушмый идегез. Бармы мин дөньяда, юкмы? Гайфи абыйның бер җиһазы гынамы? Сезнең өчен барыбер иде. Теге егет күрде, күңелемне, дәрәҗәмне күтәрде. Яратам мин сине диде. Өйләнәм диде. Мин барам дидем. Кая басканымны белмим. Зиһенем чуалды. Күңелем кыш, телем сандугач булып шутылдый. Шул чагында безнең йортта сез күрендегез. Ике битем кызыша башлады. Бер киләсез, ике эшлисез, төннәр буе ут сүнми, мизансценалар корасыз, мебель дөбер-дөбер бер пычмактан икенчесенә күчә. Миңа кызык. Райла апа гитарда чиртеп ала, җырлыйсыз. Миңа кызык. Аннан тотынасыз кызып сөйләшергә. Колагым үрә тора. Бер сүзегезне ишетми калудан куркам. Сез югында да колак төбемдә тавышыгыз, сүзләрегез. Тоттым да теге егетнең тәкъдимен кире кактым. Ахирәт дусларым телсез калды. Егет ышанмый. Егет ихлас, бердән ашар пар түгел иде. Эчми, тарту бар иде барын. Анда да миңа күрсәтмәскә тырыша. Киенә дә белә, кулыннан килмәгән эш юк, төскә биткәдә төшеп калганнардан түгел. Тик бер ягы бар. Ул сезнеңчә яшәми иде. Сезнеңчә сөйли белми иде, дәртләндерә белми иде. Аның уе бик гади, абашык, бер дә үзгәрмәскә канына сеңгән уй иде. Әйбәт кенә хезмәт хакы алып эшләргә, икәүдән-икәү дус яшәргә, квартира, балалар. Розалияның С хәрефен сакаулап әйтә башлавыннан аның дулкынлануы чамасын сиздем. Үзем дә аның йомшак тавышына ияреп үткән көннәргә үземнең алтын чагыма әйләнеп кайттым. Без шулай йөргән идек микәнни? Сүзләрегез йөрәгемне тамам урап алды. Сезнең киләчәккә, киләчәктәге бөек хезмәткә өндәүләрегез мине егетемнән ерак әйтте. Минем тиле-миле күңел шул сүзләрне генә көтеп торган икән. Гайфи абыйдан сорашып белешеп кенә торам. Кайчан килә? Кайсы сәгатьтә? Эштән туп-туры өйгә очам. Егетем борынын салындырып универмаг ишеген саклап кала. Эш, дус кызлар онытылды. Бары тик сез кирәк. Сезнең тавышыгыз, сүзләрегез кирәк. Пычмакта китап укып утырган булам. Укымыйм. Колагым сезнең янда. Тыңланам, сезнең белән бәхәсләшеп тә алам. Сез тукталасыз, ишетәм, кәгазь кыштырдый, карандаш йөри. Барын ишетәм. Рәхәт минутларым, бәхетле кичләрем. Егетем бик каты үпкәләде. Нишлисең? Яраткандыр шул. Тик ул чагында минем күзгә башка чит кеше күренми иде. Тамам сукрайган идем. Әле ярый элегрәк кияүгә чыгып куймаганмын димен. Гайфи абый тарсынганда башка фатирга күчмәгәнмен димен. Югыйсә сезне очрата алмас идем бит. Дөньяда башкача яшәү барын белмичә калдыр идем. Кияүгә чыгам, уямны корам дип укуны ташлаган идем. Тиз үк документларны кире мәктәпкә илтеп бирдем. Сезнең кебек язучы, драматург буласым килде. Яшереп кенә пьеса яза башладым. Минем тилелекне бары тик Райла апам гына белә иде. Гайфи? Бәлки ул да шигәйгәндер. Өйне Ипсон, Шоу, Чехов пьесалары белән тутырдым. Сезнең җыентыкны алып кайтып, тышы тузганчы укыдым. Бер көн абый бик нык салып кайтты. Аунаганмы, үс башының карар җире калмаган. Райла пашулана, мин пыр туздырам. Сезнең спектакльне тәнкыйтьләгәннәр икән. Кич буе сезне көттек. Райла апа эш-пычмак пешерде. Эшем пыша, нишләргә белмим. 2 көн көттек, 3 көн. Килмәдегез. Шуннан бирле бездән изегез суынды. Райла апа көтми башлагач та көттем мин сезне. Кибеттән чыккач матбугат йорты ишек төбендә уралам. Я сезне күреп калам, очраткан чакларым да булды. Тик сез миңа күтәрелеп тә карамадыгыз. Мин сине бер мәртәбәдә күрмәдем, биллаһи, Розалия.
Сезнең үз авызыгыздан барында ишетәсем килгән иде. Ташламагыз Гайфи абыйны дип үтенәсем килгән иде. Ташламагыз дип инәләсем килгән иде. Әгәр сез аны ташламаган булсагыз, китмиде Райла апам. Тәлгать ятим калмый иде. Аптырагач, йидәгәч, мин Баязит абый янына кердем. Кырыс чагына туры килдем. Күп сөйләп тормады. Сәгыйд куркак хыянәтче ул, дип бер кычкырды да битте сүз. Түзмәдем, кычкырып җибәрдем. Җитте Розалия, артыгы кирәкми. Сезне бүгенге хәлдә күрү мине яман сулата. Бәлки сезгә минем ярдәмем кирәк булгандыр. Нигә урамда очраганда туктатмадым икән дип үкенәм. Яман су миңа. Язын ак күбәләк күргән елым бит. Ә хәзер шундый яман су. Әллә җылысым да килә инде. Мин аның кайнар иңбашларын кышып алдым. Ул карышмады. Тере, каты күкрәкләренә кысып, үзе мине кочаклады. Күзләребез якынайды. Станциягә кайчан килеп туктагандыр, күрмәдем, ишетмәдем дә. Каршыбыздан гына җылан төсле йылкылдап, җемелдәп дизель поезд узып китте. Бәлки, искәртү кирәк тә булмагандыр. Әмма мин кичке соңгы поезд, Розалия, хәзер төнге 12-дә генә киләчәк, дидем. Ә хәзер миңа барыбер, диде Розалия дулкынланып. Хәзер инде кайчан китсә дә барыбер. Теге егетемне кызганам. Ярата иде бит ул мине. Ятим кыз, кибеттә сату итә, һөнәре юк, шибәрдә түгел, барыбер сөя иде. Ә сез, Сәгыйд абый, гадәттән тыш тормыш була, гадәттән тыш кешеләрчә яшәргә кирәк, дип раслап киттегез дә мине алдадыгыз. Пьесагызда да шул ук фикер бит сезнең. Сез мине генә түгел, бөтенебезне алдадыгыз. Бер төсле язып, икенче төрле яшәп була икән. Ялганчы икәнсез сез. Сез бәхетсез Гайфи абыйны, авыру Баязит абыйны ташлап качкансыз да, көймә дип аталган дымлы хижрәгә кирип бикләнгәнсез. Аның сүзләрендә мин хаклы хөкем ишетәм. Авырайган башымны күтәреп карыйм. Тау кабыргасында бик-бик кара кушкыл наратлар. Зират ташлары кебек сирәк-сирәк тезелешеп утыралар алар. Караңгылыкның уртасын билгеләп, матур кызның кара күлмәк түшендәге асыл таш кебек ялтырап, нәни генә уенчык учак яна. Аның тирәсендә кара күләгәләр атыналар. Сөя идем мин сезне, Сәгыйд абый. Үзегезне дә, идеалларыгызны да, тормышыгызны да яраттым. Шул хакта язган пьесамны йыртып ыргытыргамы хәзер? Сез мин санаганнарның барына да хыянәт иттегез. Алай гынамы соң? Мине сөйгән егетне дә рәнҗеттегез сез. Ничек яшәргә соң аңа хәзер? Миңа ничек яшәргә? Соңгы сүзләрен әйткәндә, ул көчле куллары белән мине кочаклады. Үзенә тартты. Күз яшенә чыланган яңаклары белән ышкылып торды да, шашып-шашып үбә башлады. Нишләттегез минем егетемне? Нишләттегез? Аның кайнар иреннәре мине көйдерде. Сүзләре бәгыремне өтеп-өтеп ала иде. Икебез дә аяк үрә бастык. Сау бул, Сәгыйд абыем. Аяз Гыйләҗев. Урталыкта. 8-нче бүлек. Төне буе шашып, Розалияны эзләсәм дә таба алмадым. Ватылып, йончып, иртәнге поезд белән шәһәргә кайттым. Вокзалдан туп-туры Баязит абыйларга юнәлдем. Ул мине сорау белән каршы алды. Я, ничек? Гайша Халиловнаның тәкъдимен кабул иттеңме? Уйланам, дидем шат кына. Узак уйланасың. Тазалыгым булса, тагын бер тапкыр талпынып карар идем. Мәгәр Гайфи дә начар режиссер түгел. Ул куйсын. Сез үзегезнең ни бәя торугызны шушы эшегез белән күрсәтергә тиеш. Сезнең буын вәкилләре дә үз миссияләрен тулаем үтәсеннәр. Аскы иренемне тешләп, Баязит абый белән саубуллаштым. Тугры Фуат мине ишек алдына тиклем зата чыкты. Агачлар саргайдылар, җәйге нәфислекләрен җуеп, көзге кырыс матурлык алдылар. Урамга чыккач, гадәтемчә бераз туктап тордым. Халыкны, балаларны күзәттем. Гайфи янына кирергәме? Нигә кирергә? Нигә кирмәскә? Розалия янына кирергә кирәк. Ярар, кирдем ди. Очрашкач нәрсә диярмен? Нигә яшь кызны вәсвәсәләндереп маташырга?
Безнең хәлләр уеннан уза алмаганын белгән хәлдә ни сөйләшергә? Без бер юлга чыгып та А һәм Б пунктларыннан төрле вакытта кузгалган, гомергә очрашмаска тиешле юлчылар гына. Имән төбендә утырган кич ул бер очраклы эпизод кына. Параллель сызыклар да кисешә бит кайчакта. Мин сәфәргә байтак элек чыгып, шактый юл узган кешемен. Әнә, тормыш түбәсе дигән таудан төшеп барам. Ә ул тауның теге ягында, еш-еш атлап, салмак басып менеп бара. Очрашырга әмәлебез юк. Кичәге хисләр дулкыны аның үткәннәре белән саубуллашуы гына. Шулай түгелмени? Каян бу газаплы уйлар әйләнеп кайтты әле? Сораулары башкача булса да, җанны бердәй газаплый торган җавапсыз уйлар. Нигә бирешергә? Баязит абый үләргә җыенмый, ул яшәргә тели. Бәлки, ул да бирешмәс. Әгәр мин яшәсәм, ул да яши. Әгәр мин яшәсәм, Рузалия да яши. Яшәр, укыр, заманы җиткәч әдәбиятны кулына алыр. Тере кыз ул. 19да андый акыл миндә юк иде. Кая? Буш куык очыртып йөрүче фантазер идем мин ул яшьтә. Өчебез дә яшәргә тиеш. Гомер, тереклек, иҗат тоташ шылбыр булып сузылганда гына бәрәкәтле, нәтиҗәле һәм өметле була. Кем дә булса аның бер буҗрасын өзә икән, бу җир шарын һәлакәткә китерәчәк. Сугышлар, аяусыз диктаторлар, фашизм, тереклек үсеше юлындагы күпме асыл буҗраларны өзеп ташламадылар. Димәк, диктаторлар, сугышлар үсеш тарихының йомшак буынлы буҗрасын эзләп таба алганнар. Димәк, шылбыр бер төсле таза, нык буҗралардан гына тормаган. Нигә әле без 20нче гасырның 28-ндә туганнар йомшак буҗра булырга тиешбез? Ватаныбыз бар, җиребез бар, илебез бар, зирәк аксакалларыбыз бар, өмет улларыбыз үсә. Без моңарчы матур яшәмәдекмени? Без күпне күрдек. Ләкин тарих безнең күңелләргә якты эзләрдә сызды. Без эгоистлар түгел, кичергәннәребез, күргән-белгәннәребез белән берәүне дә өркетергә җыенмыйбыз. Ләкин без кичергәннәр безнең белән. Үлгәнче шулай булачак. Баязит абый яшенә җитү өчен безгә тагын 30 ел яшәргә кирәк. 30 елдан без 20нче гасырның ишеген ябарбыз. Кемдер юлда авып калыр, юл шактый ерак, әмма без барып җитәчәкбез. 30 ел. Безнең 70 яшьлек дусларыбыз, киңәшчеләребез, юл салучыларыбыз бар икән, 2000нче елдагы 30 яшьлекләрнең дә 70тәге дуслары булырга тиештер бит. Яшь араларыбыз шактый булса да, кирәк чагында без Баязит абый белән иңне иңгә куеп эшләдек. Рузалия белән уртак тел таба алмавыбыз гына кызганыч. Изге иҗат эстафетасын тапшырырга зирәклегем, йылгырлыгым, акылым җитеп бетмәгән булып чыкты. Әгәр Рузалия безнең 40 яшьлекләр белән 20 яшьлекләрне берләштерергә тиешле буҗра булса, мин аны ышкындырмадыммы? Табигатьнең мәңгелек канунына хилафлык эшләмәдемме? Алайса икләнергә һич тә ярамый. Икләнү куркуның күләгәсе ул. Гайфи янына да керергә, Рузалиядән дә качмаска. Саумы Гайфи, саумы Рузалия, саумысыз җирдәшләр, саумысыз сердәшләр, әйдәгез бергә, хәлдән килгәнчә, йыгылганчы бергә. Кил, Рузалия, гәрчә дусларны сынап кына сайласаң да, бергә булыйк. Күңелләрдә дәрт, беләкләрдә көч барында алга карап барыйк. Ишекне миңа Гайфи ачты. Борын астында гына калдырып мыек җибәргән, ябыккан. Булай да арык кешенең яңаклары карындык кебек юқарып, эшкә суырылып кергән. Кыр чәчәге төсле зәңгәр күзләрендә борчылу. Авызында беләк буе папирос. Куанып, қолын сузды. Бу синмисың? Диде ул гаҗәпләнеп. Танымыйсыңмы? Танымый азапланам. Шаяртасың, кәефең шәп дигән сүз. Дөрес, егет, бирешмә. Син һаман шул көйгә җырлыйсың икән. Ашыкма, Гайфи. Төрле көйгә җырлап карадык. Җитмәсме икән? Көлгәнмендер шул. Гайфи элекке күк итеп. Нигә көләсең, тиле? Диде. Синнән көләм. Дөнья синең талантыңа, көчеңә, эшеңә мохтаҗ чакта кәеф начар дип утырыр идең бугай. Кем мохтаҗ ди, тиле? Мин мохтаҗ, мин. Мин дөньяның бер молекуласы, кисәкчәсе. Димәк, мин
дөньядан вәкил булып килдем. Синең янга килдем, талантлы режиссер Гайфи Бикмуллин. Ул папиросын куеп шкаф ачты. Нидер эзләнә башлады. Сиңа тагын ни җитми, дидем мин. 100 грамм гына кабарсың инде. Ярамый. Миңа да ярамый, тиле. Димәк, ризалык биргәнсең. Синең пьесаңны мин куяммы? Миңа шанып эшкә тотынырсыңмы? Безгә бердәмлек кирәк, Гайфи. Теге эт көянтәсен әйтәм. Йөри эш пышырып. Керә, утыра, тотына сүз боткасы ясап сару кайнатырга. Гали Кадыровны әйтәм. Баксаң, Баязит абыйның архивын эләктерергә йөри икән. Сәгыйть ише юнсез кеше кулына керә күрмәсен дип. Баязит абый аның үзен генә кертми дә икән. Килгән саен кеше яртып килә. Жайын тапкан. Ярар, аны калдырып торыйк. Сүз уңайыннан гына әйттем. Бердәмлек дисеңме? Урамга без бергә чыктык. Гайфинең күңелен эшкәрде. Аңа карап мин дулкынланам. Автоградка бергә барабызмы, әллә алдан мин генә китеп торыйммы, дип эш хакында киңәшә башладык. Шул чагында безнең каршыга Гали Кадыров килеп чыкты. Миңа омтылып карый. Читкә борылам. Гайфигә кул суза. Кулын алмый Бикмуллин. Молодец. Юл буена казык күк кагып киттек шифрт егетне. Менә сиңа мә. Ипләп кенә вак яңгыр ява башлады. Плащ мазарда алмаган идек. Борылып килеп, Баязит абыйлар ишек төбендә ышыкланып торабыз. Әгәр Гали Кадыров йөрәге җитеп хәзер бу ишек катына килсә, яңагына шалтыратам бер. Ява, диде Гайфи сыкланып. Көз җитте. Аның тавышында сагыш әһәңе түгел, табигатьнең кодрәте белән мактану яңгырады. Нинди кодрәтле бу табигать. Үз вакытын белеп кенә көзедә килә, елның һәр фасылы матур, камил. Менә аларның йорт алларына дәү зәңгәр автобус килеп туктады. Ишек ачылды. Эштән көлгән, шыркылдаган тавышлар килде. Җиргә башта бер кыз сикерде. Аның артыннан 5-6 шыбырдап кыйылдылар. Гайфи абый! Дип кычкырды Розалия. Алдан сикереп төшкән кыз ул икән. Сәгыйть абый да мондамы? Сез икәүме? Нәрсә кычкырасың, тиле? Без югары Сланга, совхозга алма җыярга китеп барабыз. Барыбер тик утырасың, әллә безгә ярәсеңме? Гайфи хәйләкәр елмаеп миңа карады. Бар, туйганча алма ашап кайтырсың. Ә син? Розалия бер миңа, бер Гайфигә карый. Мин дә барам. Кызлар безнең барасыны белгәч, куанычларыннан сикерешәләр, көләләр. Аннары безнең турда пьеса язарсыз, ярыймы? Менә кызык булыр иде монысы. Язарбыз, язмыйлармысың? Язабыз. Һәм менә без, Гайфи белән икәү, 20ләп кыз арасына утырып, аларның шук, шат, яңгыравыклы тавышларына елмаеп колак сала-сала, Баязит абыйлар ишек төбеннән кузгалып, совхоз алмасын җыярга китеп барабыз. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты, 2019 ел.